Марат Амирханов. Каргыш. Пишән өстейді. Тыныш, дымык көн. Күк гүмбәзенә әйтерсеңлә, зәңгәр су төстәге зур яулык бүркәгәннәр. Тирә-як гөлт итеп тора. Хәтта менә мин дип күкрәген киереп утырган тәкәбер бөркет тавы да әлеге яктылык дәрьясында беленер-беленмәс кенә шәйләнә. Һәр нәрсә хозурлыкка талган. Ә юл читендәге пишән өемнәренең исе бу күркәм манзарага туган җиргә генә хас илаһи моң тәм өстейде. Заһид гүя бу хозурлыкны, табигатьнең кабатланмас бу ямьле бизәкләрен тәүге тапкыр күрә. Тәмен тәүге тапкыр татый иде. Иң сәере шул, дөнья тып-тын, тургай сайравыннан гайре бер тавышта ишетелми. Туплар да шартламый, атышмыйлар да, ура да кычкырмыйлар. Чыннан да, сугыш зилзиләсенә күнеккән кешегә гадәти бу җәйге көн сәеррәк булып тоела иде күрәсең. Поездда ул аңа-моңа игътибар итмәде. Юл буе бәйрәм итеп кайттылар, башкасына вакыт калмады. Туктале Никәш, атыңны тыеп тор, дип Заһид җиргә сикерде. Һәм шундук йөз түбән ауды. Бер ара кузгалмыйча да ятты. Фәкать җилкәләре генә дерелдәп торды. Аннан соң тарантаска аяк үрә басып, дилбегәне үз кулына алды. Кара алашаны ак күбеккә батырып, пишәнчеләр янына килеп туктаганда нәкъ төшке аш вакыты иде. Кешеләр өр-яңа киемле, алтын погонлы, күкрәгендә унлаган орден медальләр чылтырап торган Ыспай хәрбине күргәч, аптырап калдылар. Әле берәүнең дә авылга мондый кыяфәттә кайтканы юк иде. Иңлек башларын иеп кенә диярлек, кайсы кулын, кайсы аягын өздергән, бүтән байлыклары бер-ике кисәк кир сабыны, арка биштәреннән узалмаган яралы солдатлар кайтып төште. Соңыннан кайтканнар да түбән очтан хром идекле сержантны исәпкә алмаганда бик үк аерылып тормадылар. Бу пәһлеванны күр. Түрәләрең бер якта торсын. Үтеп барышлый гынадыр. Безнең авылга кайтучы түгелдер бу дип гыманлады пишәнлеләр. Заһид исе акылы киткән пишәнчеләрне янә шак катырды. Бер зур чемоданын киереп ачты, анда гайбер. Монысы инде төшеңә дә кермәслек. Вәт байлык дисәң дә байлык. Ул арада Ыспай офицер әкияттәге тылсым ияседәй ялтыравыклы шәл яулыкларны, күз явын алырдай ефәк эчке киемнәрне авыл апаларының күбесе гомеренә бер дә киеп карамаган ими япмаларын хатын-кызларга тарата башлады. Иратларга да өлеш чыкты. Чалгы чукучы Габидулла картның түбәтәйле башына чим кара дипломат эшләпәсен элде. Эшләпә хикмәтле иде. Түбәсенә бассаң, патефон табасы сыман гына булып кысыла, төртсәң, янә үз хәленә кайта. Менә нинди эшләпәләр генә киеп йөргән икән каһәр суккан нимес. Майына чыдый алмаган икән мәлгун, дип уйлады карт. Кем дип беләйек соң сине, иптәш кем? Дип Гыйбадулла карт Заһидның тарантасына якынрак килде. Заһид кесәсеннән оппак кулъяулык алып, коры маңгаен сыпырып алды. Бер генә секундка күзләренә томанлы элпә кунды. Аннан соң гына үпкәсен белдерде. Их, якын бабай, танымыйсың да мине инде, ә? Карт күзләрен тыжылдатып Заһидка карап торды. Тик хәтеренә төшерә алмады күрәсең. Мондый җанараллар белән эш йөрткән булмады шул, иптәшкәем, диде. Динисламның төпчеге мин, күршең. Динисламның төпчеге? Дип кабатлады карт. Заһид җанмыни? Якын бабай, мин бу. Соң бәпкәм, хатын хәбәрең булмагач, без инде абыйларың күк. Ни? Теге Әткәйнең мәрхүменнән соң авылда хат алышырдай кеше калмады бит, якын бабай. Үзем күреп торасың, исән әле. Олысы кешесе аның белән күрешә башлады. Хәл-әхвәл сорашалар, якыннары турында белешәләр. Заһид та авылдашларына ияләшә төште. Пишән өстендә элек колхоз тана суя торган иде. Җә, сыйлагыз әле бер авыл ите белән, диде ул училмышка угалап. Габидулла карт җавап орнына аны ушак янына алып килде. Анда зур кызыл ашъяулык өстенә өлеш-өлеш итеп икешәр кабыклы бәрәңге тезеп чыкканнар иде. Агач табак эчендә онга охшаш саргылт нәмәрсә.
Шунда ук уймак. Хәзер карап тор инде, энем Заһитҗан, диде карт. Ничек итеп сыйланабыз без монда? Ул бут буйыгына малайның күзләренә яулык бәйләп, аны табынга аркасы белән утыртты. Пишәнчеләр дә шунда чүгәләде. Габидулла карт иң элек суд залындагы казый шикелле вакар белән генә тамагын кырып куйды. Аннан кәкре бармагын иң кырыйдагы өлешкә төртеп, "Монысы кемгә?" дип сорады. "Гөлйөзем апайга", дип кычкырды малай. Апа дигәне 16-17 яшьлек кыз икән. Аны күрүгә Заһитның кулындагы әйберләре җиргә кыелды. Ә үзе күңеле белән ерак Алмания илендәге урман буенда урнашкан хуторга әйләнеп кайтты. "Юк, мөмкин түгел", дип пышылдады аның иреннәре. "Бу мөмкин хәл түгел. Я Алла, нигә шулай газаплыйсың син мине? Онытылган, югалган ләбаса инде кирәкми." Кыз чыннан да чибәр иде. Бик килешле бәби итәкле күлмәге өстеннән канатлы ак алъяпкыч бәйләп җибәргән, гүя очып китергә җыенган кош. Озын муены, яшь булан шикелле нәфис гәүдәсе әллә нинди затлы җарияләрне хәтерләтә иде. Бөтен Ауропаны диярлек җәяүләп үтте Заһит. Туташ ханымнарның да төрлесен күрде. Кочакларында да хушланды. Анда хатын-кыз үз кадерен бик яхшы белә. Ир-атка ярау бер үк вакытта аны читтәрәк тоту серләрен ана сөте белән үзләштерә. Аларның шуңа күрә шуты бөтенләй башка. Көне-төне башы эштән чыкмаган басынкы татар кызының гүзәллеген исә ни белән аңлатырга? Бу мизгелдә Заһитның күңелендә менә шушы уйлар бөтерелеп алды. Кыз да үрсәләнде, аның колак яфракларына чаклы кызарып чыкты. Шулай булмыйча, фронтовик егет алдында ике бөртек бәрәңгегә чираттыр әле. Ләкин тамак барыбер үзенекен итте. Кыз калку күкрәгенә салынып торган тулымнарын үзенә генә хас нәзакәтлек белән сыйпап алды да өлешенә әверелде. Габидулла карт аның учына уймак белән генә әлеге соры онны да салды. "Бусы ни нәрсәсең, бабай?" дип сорарга мәҗбүр булды Заһит. Уймак белән ризык бүлүне беренче тапкыр күрү иде. "Бусысы энем Заһитҗан, гайрәт чыганагы", диде карт күзләрен мутландырып. "Җитен уны, бәрәңге авызны йыртмасын өченгә." Бүлү дәвам итте. "Монысы кемгә?" "Закирәттәйгә." "Монысы?" "Үземә." Заһиткә өлеш чыкмады. Бәрәңгене дә кеше башына санап кына бирәләр икән. Ул моңа үпкәләмәде, ирен иштары белән генә көлемсерәп куйды да, бушап калган кызыл ашъяулык өстенә берәм-берәм ит, балык консервлары, колбаса төрелгән конфетлар сипте. 2 шешә спирт ыргытты. Аларга ак ипи, телемләп киптергән баллы сухарилар өстәлде. "Килегез, авылдашлар, рәхим итегез", диде ул. Типтерделәр бу көнне пишәнчеләр. Авылга да бик соңлап, әмма җырлашып, шаулашып кайттылар. Заһит соң уянды. Бик озак итеп бу йортка килеп эләгүен исенә төшерергә тырышып ятты. Булындагы хәлләрне томанлырак булса да хәтерли, соңыннан ни булган, үтер белми. Ул үз йортына кайтырга ниятләгән иде бит югыйсә. Дөрес, анда аны берәү дә көтми. Әтисе дә, әнисе дә ул сугышта чакта үлеп китте. Ике абыйсының фронт юлында юлы киселде. Өй алдында идән сайгаклары шыгырдады, кемнеңдер ютәлләгәне ишетелде. Ул күзләрен ярым йомган хәлдә кирүчене көтә башлады. Кайда кемнәрдә ятканын белергә кирәкле баса. Тик ишек ачылмады. Аяк тавышы ерагайып, булдырда бөтенләй сүнде. Юк, ястыкта аунап эш чыкмас. Торырга, хуҗалар белән хәер-фатиха алышырга, тамак ялгап, башны төзәтеп алырга кирәк дигән фикергә килде ул. Һәм хәрбиләргә хас җитезлек белән сикереп торды да, кургашы яртылаш кыйлган көзге каршына килеп басты. Көзгедән аңа атна 10 көн буе бер туктаусыз ишүдән күз кабаклары шешенгән бүртек иренле егет карап тора иде. Ул сумала кебек кара куе чәчләрен шытыр-шытыр тарап алды да, күз тирәләрен ике учы белән сыйпаштырып торды. Инде кырынып, салкын су белән бик һәйбәтләп юынып җибәрсәң дә комачауламас иде. Иң яхшысы әлбәттә бер стакан төшереп алу, ләкин янында бер нәрсә юк. Чемоданнары кайда? Анысы билгесез. Заһит
ишек алдына чыкты. Күн бузылган иде. Сөн аръягында укмашып килүче ташлы кыялы хәвефле тауга охшаш болыт өере ажгыра кояшны томаларга тырыша. Аның нурлары инде сүнеп бара, үзе дә мескин кыяфәткә кергән. Күкләр патшасы димәссең. Күп тә үтми, агач яфраклары шыбырдашып алды, урамда йөрмә купты. Тордыңмы, улым? Исән-имин генә йокладыңмы? Заһид янында йөзе чырак кебек кенә калган бер ябык карчык басып тора иде. Ул аны шундук таныды. Элек тә чандыр ябык иде күршеләре. Шәмсебәдәр карчык. Якын әби, сөеклем дип, Заһид аны кочагына алды. Ару гына яшисезме? Хәлләрегез ничек? Кичәгенәктә сораштырдың инде, улым. Рәхмәтләр яусын. Без ни шул? Хәлдән килгән чатырмашабыз инде, диде карчык. Хәмитем белән Хәкимемнең гомерләрендә үзебезгә алганбыз икән. Карчык яулык очы белән генә күзләрен сөртеп алды. Ләкин аларда яшь күренмәде. Йылы-йылы күзләрен кырыткан иде күрәсең. Сугыш рәхимсез гамәл, якын әби, дип мыгырданды Заһид. Ә үзе эченнән генә кичә нәмәстәкәләр майтардым икән, бер нәрсә хәтерләмим дип уфтанды. Өйгә керәйек, улым, яңгыр килә, диде карчык. Якын бабай каясың, пишәндәме? Дип сорады Заһид. Шәкерт абыең вафат бит әле, улым. Үзеңне уятырга тора идем әле. Шәкерт абый, урыны ичмакта булсын, Ходаем. Шатнап яшен яшнәде, күк күкрәде, гарасат тынды, уйнаклый кыеп, яңгыр ява башлады. Ләкин Заһид моңа игътибар итмәде. Җәт киенде дә бер нәрсәгә карамый урамга чыгып йөгерде. Ара-ерак булмаса да, манмачыланып барып кирде ул шәкерт абыйларның өенә. Кирде дә аптырап калды, чөнки элек җаназага бөтен авыл кешесе җыела иде, ә монда ике бөртек карт утыра. Ник халыкка ат чаптырмадыгыз? Диде Заһид үпкәләгәндәй. Персидә тел рөхсәт итмәй, Заһид җан, диде Габидулла карт. Килүең әйбәт булды. Ничек илтик дип аптырашып утыра идек. Заһид кабыкта яткан шәкерт абысының йөзен ачып карады. Йөзе өреп тутырылгандай кабарып, купшакланып тора. Кулаклары гына юка, кагаз кебек үтә күренмәле. Кемгәдер ачулангандай тешләрен кысып ята. Усал иде шәкерт абыйсы. Талканы коры иде. Аның үз әтисе дә юашлардан саналмый иде. Ә бу барысын да уздыра иде. Ике туган, ләкин бер-берсен яратышмадылар. Ни өчен, сәбәбе нәрсәдә, Заһид моны белми. Әти-әниләре аралашмагач, алар да читләште. Ялгыз яшәде, ялгыз үлгәнде. Соңгы юлга озатырга да кеше юк аны. Атна 10 көн эчендә тагын 2 кеше үлде. Аларны да зиратка Заһид күтәреп илтте. Авылны ул бу кадәр дә фәкыйрлеккә төшкәндер дип уйламый иде. Фронтка посылкалар салып яталар иде ич. Зур-зур бүләкләр белән делегацияләр килә иде, күз буявына булган икән. Авылда ярлылар, мөхтаҗлар, гарип граба сугышка кадәр дә бар иде. Элек тә язга чыкканда хәтсез гаиләләрнең чыланы бушап, таптакыр кала иде. Казанга кычыткан, балтырган, юа ише үлән ризыклары керә иде. Әмма ачтан кеше үлгәнен хәтерләми Заһид. Хикмәт нәрсәдә соң? Ихтимал, кешеләр бер-берсенә игътибарлырак, ярдәмчеләрәк булгандыр. Бер телем икмәкне дә бүлешеп ашыйлар иде ич. Мөхтаҗларга сөт катыгыннан өлеш чыгаралар иде. Әнисе ни генә пешерсә дә, күрше күләнне буш калдырмас иде. Ә хәзер кеше үлә, аның хәтта җиназасына да килмиләр. Бу тынгысыз уйларын ул Габидулла карт белән дә уртаклашты. Тегесе тәгаен генә җавап бирмәде. Кайгы басты кешеләрне дип кенә котылды. Әлбәттә, зур кайгы төште халык өстенә. Тик шул ук Габидулла карт ачтан шешенеп яткан ялгыз күршесе шәкерт кырдашына ярдәм кулын суза ала иде ич. Вакытына карата хәллегенә яшиләр, һич тә колхоз биргән 2 бөртек бәрәңгегә калмаганнар. Ул аны эшләмәгән. Алай гынамы, куркып өркеп кенә өстәл әзерлиләр дә, кеше кара күренсә шундук җыештырып каплап та куялар. Юк. Бу гади фәкыйрлек кенә түгел. Авылның өйләренә кадәр чарасызлыктан гаҗиз калган кебек бөкшәеп утыралар. Нурлары беткән. Сасы базисы килә. Әйтерсең лә, чума зәхмәте узган.
Кешеләр дә башларын иеп күтәрелеп карарга да базмыйча йөриләр кебек. Эх, бер бомба шартлатып котларын алсаң, уянырлар иде булар. Фронт аның үзенә ошый иде. Билгесезлеге белән ошый иде. Чөнки кайчан нәрсә буласын берәү дә белми. Шуңа күрә һәр вакыт уяу торырга кирәк. Әйе. Гади фәкыйрьлек кенә түгел иде бу. Ваемсызлык, битарафлык, шәфкатьсезлек баскан иде кеше күңелен. Кайгы чыгырдан чыгарган. Мондый уйлар Заһидка кагыйдә буларак иртән йокыдан уянгач килә. Соңыннан инде аллар онытыла, барысы да гадәти кебек тоела башлый. Көнен ул 2 генә чакрымдагы пристандә үткәрә, Агыйдел буенда. Анда тормыш башка. Кәләпүш астын җылытырга да, тамак ялгарга да була. Рәтен генә җитсен. Аллага шөкер, әлегә ким хур түгел. Шуңа күрә эш турында да кайгыртканы юк. Офицер кешене, партия әгъзасын эшсез тутмаслар анысы. Җае бар чакта дөньясын киеп калырга кирәк. Бер көнне аны пишән өмәсенә чакырдылар. Алай бик атлыгып тормаса да, авылдагы бөтен җан иясе катнаша дигәч, каршы килмәде. Аннан соң пишән өстенең элек-электән кабатланмас үз аһәңе, үз моңы бар. Кыз-кыркын, яр җилкенчәк, анда эшкә уңганлыгын гына түгел, җыр биюгә маһирлыгын да күрсәтә иде. Хәзер ничек икән? Сакландымы икән андый гырыф-гадәтләр? Элек, хәзер 70 яшьлек карт кебек валлаһи Заһид үзеннән үзе көлеп куйды. Тик нишләмәк кирәк? Сугыш кайчандыр изге саналган гыйбарә гамәлләрне бер селтәнүдә юкка чыгарды. Дөньяның астын өскә китерде. Әнә, әлифне таяк дип белмәгән надан Денислам улы Заһид батальон белән җитәкчелек итәр дип кем уйлаган? Әгәр сугыш чыкмаган булса, ул әллә нинди чит җирләрне, чит мәмләкәтләрне күрә алыр идеме? Хәер, хикмәт анда гына да түгелдер. Мәсьәләнең асылы түбәндәрәк ята. Кичә пристандә дә шул хакта сүз купты. Хәтта бер хайваны Заһидның изүен үк айырып төшерде. Пароходтан сыра эчеп чыккач, яр буендагы озын утыргычта хәл алып ял итеп утыра иде. Тәнен татлы да, ләззәтле дә изрәү баскан. Күз кабаклары менә-менә ябылам дип тора. Күңелендә бер нинди борчу юк. Гүя әле генә кәләше куеныннан чыккан. Майор, кирәттер әле, пожалуйста, дип аның каршысына бер фронтовик килеп басты. Заһид йөзен чытты. Аның һич тә әлеге татлы халәттән арнасы килми иде. Алай да тегеңә күтәрелеп карамыйча гына бөтенләйгә ал дигән белән папирос кабы сузды. Фронтовик аны аңламады. Бер папирос алып авызына капты да, капны Заһидның кулына тоттырып шырпы сырады. Исәбе иркенләп гәпләшү иде ахыры. Кайсы фронттан, брат? Дип сорады ул папиросын кабызгач. Второй белорусский. Жуков, Берлин. Әйе. Алар янына тагын берничә кеше килеп кунаклады. Тора-бара шактый җыелдылар. Сүз гадәттәгечә сугыш турында иде. Сугыш безне 20-30 елга алга җибәрде, диде Заһид Берлинны алу хөрмәтенә үткәрелгән мәҗлестә разведка башлыгы полковник Самохин әйткән сүзләрне кабатлап. Кешеләр дөрес ишеттекме дигәндәй колакларын торгызып тын калдылар. Фронтовик урыныннан торып ук басты. Аңламадым, майор, кабатла әле, пожалуйста. Мин бер сүзне 2 кабатламыйм. Шулаймыни? Кабатламыйсыңмыни? Алалайсың, падла. Искәрмәстән теге аның изүеннән умырып алды. Күпме братва анда ятып калды, күпмесе гарип калды. Син, штаб күсесе, падла, баракло җыеп кайткансың да. Чырайыңнан ук таныдым мин сине, падла. Заһид аның кулларын кайырып алды да, бар көченә читкә атып җибәрде. Фронтовик мәтәлеп китте. 2 аягы тиң протез булган икән. Аякларын чатлы-ботлы китереп ята. Тиз генә аны кемнәрдер күтәреп алды. Падла, штаб күсесе. Акрын, Аркаша, асабис булмасын, күрдеңме погоннарын инде. Их, я его, падла. Бу арада гына пристандә кеше күзенә күренеп йөрисе килми иде аның. Өмәгә ул бигрәк тә шуның өчен риза булды. Заһидның өмәдән күңеле булып кайтты. Беренче карашка мәйет чыккан йортны хәтерләтсә дә, авыл әле бөтенләй үк сүнеп бетмәгән икән. Моңы да, җыры да, рухы да сакланган икән. Шул шатландырды аны.
Болын шау гыр килеп торды. Бер юлы өч җирдән кибән койдылар. Кызлар җырлый-җырлый пешән җыя. Шунда ук язгы чыпчыклардай чыркылдашып та алалар. Олырак хатыннар чүмәлә җибәрә. Бу бик нәзберек эш, осталык таләп итә. Әнә бер яшь киленнең чүмәләсе төшә дә кала. Арканны чүмәләнең астына ук кертә күрәсең. Шикләнә димәк, үз-үзенә ышанып җитми. Аны да аңларга була. Арканны өскәрәк җүпләсәң, чүмәлә бөтенләй мәтәлеп, асты өскә килә. Монысы инде тагын да мәсхәрәлерәк. Килен кешене булай да энә күзеннән үткәрәләр бит. Чүмәлә тарттыручы малайның да иптәшләреннән калышасы килми. Анысы да ярага тоз салырга гына тора. Ахыры Габидулла карт та түзмәде. Килен янына барып, иретеп килде. Киләнде киленнең эше. Күңелләре күтәрелеп китте, якын тирәдәгеләрнең сүзенә үк кушыла башлады. Беренче мәлне шактый авырга туры килде. Кибәнне алар өчәү сала. Габидулла карт тагын бер аксак фронтовик һәм ул. Карттан әллә ни көтеп булмый, өстенә ул әле төркемнең башлыгы да. Кайсының тырма тышысына җәткене аны кагып бирергә кирәк, булдыксызрак малайларның атлары чыгымчылый, яне әмәлен тапмыйча ярамый. Әнә әлеге яшь киленне эш җаена төшендереп, күпме вакыт сарыф итте. Кыскасы, мәшәкать артыннан мәшәкать. Ул булай да ватылып эшләргә ашкынып тормый. Кибәнне тараштырып, сыйпаштырып, иретеп йөрүне мәгъкүлрәк күрә. Фронтовикның исә ярасы төзәлеп бетмәгән, бер аягына ныклап баса алмый. Малайлар чүмәләнне ташый гына. Шунда йөрәккә шырпыда кадап алалар. Нәгыйм абыйлар кибәннәрен очлап килә, безнеке яртысына да җитмәгән. Кибән өстендәге йомгактай тыгыз гәүдәле Нәфисә исемле хатын да Заһитның каударлануын ияк астыннан гына елмаеп күзәтә. Дөрес, бер кадауда чүмәләгә якын пешәнне күтәреп ала алуын, ләкин сул белән салынмагач, яртысы кыелып бетә. Хей, малайлар, ул кадәр ашыкмагыз, командир абыегызның кулын кабартасыз бит, дип көлде Нәфисә. Ул нәрсә ул? Йөрәккә тир төшмәсен, дип уен белән җавап кайтара Заһит. Йөрәк ягы да әллә ни түгелдер, кайтканына кайчан, әле берәүне дә сөендергәнең ишетелми. Бүген берәүнең түбәсе күккә тиешәк мәгәр. Кем булыр икән ул бәхетле җан? Күп белсәң, урыс колагыңны кисәр. Заһит сүз уңаенда җайлап кына бер чүмәләне кадап алып, нәкъ Нәфисәнең өстенә тондырды. Әмма Нәфисә дә ачык авызлардан түгел, читкәрәк янтайып, пешән өемен тырмасы белән эләктереп аяк астына салды. Менә монысы ярап куйды, дип ирештерде хатын. Гайрәтлерәк җегетләр моннан да уздыра. Заһит гимнастеркасын салып ташлады. Ниндидер эчке бер дәрт белән эшли башлады. Хәзер инде кадап алган пешәне кыелмый таралмый кибәнгә салына иде. Коры чүп, үлән сабаклары аның шәрә муенын кытыклый, тик ул буларны сизми дә. Чөнки кулында көч-куәт тою, эшнең ниһаять җаена төшенү сулышын киңәйтә, күңелендә бетмәс төкәнмәс хөрлек, үз-үзеннән канәгатьләнү хисләре уята иде. Эх, пешәне! Нинди генә хуш исләр килми аннан. Җир исе, җылы сөт, яңа гына мичтән чыгарылган кайнар икмәк исе, бәрәңге исе, җиләк җимеш, карлыган чәе исе. Нинди якын, нинди изге икән ул туган җир. Әти-әни кебек үк бердән-бер. Аны алыштырып та, сайлап та булмый. Эш кызды. Өченче кибәнне очлап киләләр иде инде. Бераздан хәл җыеп алганда да зыян итмәс иде. Габидулла карт авызына сул капкандай ләммим. Хәйләкәр. Чөнки дә бер киләнгән эшне башына тай типмәгән кеше бер вакытта да үзмәс. Шулай да җае чыга икән аның. Теге чүмәләсе төшеп азапланган кәтүк буе малай яна Габидулла картка мөрәҗәгать итте. Камыт умырылды, дип шыңшыды ул. Имгәк, диде Габидулла карт. Нәрсәне бозарга сезгә куш? Ат кисәк тартылганга мин аватмы әллә? Шилдик бавы ычкынган. Ычкынган. Әллә ни әйттерсең, авызың белән карга санап йөргәч ычкыныр да? Гыйбадулла бабай, имгәк, бар ат пешерүченең камытын алып тор. Ләкин күңелсезлекнең зуррагы да көткән икән. Хәер, күңелсезлектән битәр бер мәзәк булды ул. Кичкә чаклы шуның белән авыз чайкадылар. Габидулла карт арбалар янына теге елак малайның камытын рәтләргә дип китте. Тик нигәдер ярты юлдан борылды. Кулларын болгапмы болгый, үзе кычкыра.
Туктаң, эй, туктаң! Ни бар якын бабай? Тыннарың кысылган, диде Заһид. Әдәм мәс хәрәсе. Хәләлуга карт Нәфисәгә ишеп кунды. Ишкәнсең ишәк шумарын, уйлаган иманы жүнлелеккә булмас бу диеп раз килде тәки. Бәй, иртә таңнан ихахайда михахай, ихахайда михахай. Шәпшимәле Габидулла абзый, аңлатыбрак сөйлә дип кычкырды кибән өстеннән Нәфисә. Ул астан мәчет манарасына кунган шәүкә кебек күренә иде. Кибәнеңнең эче мәшрикка карап тора әнә. Һинең күте. Габидулла абзый, әллә кыек ишланганмы дип шаркылдап көлде хатын. Анысың алданрак карасаң ни булгансың? Җитмәсә мине ватлый, дип мыгырданды карт. Кибәнне турайтырга чамалап карадылар, ләкин барып кына чыкмады. Басылгач үзеннән үзәрәтләнә ул дип күңелен юатты Нәфисә. Юатуын юатты, әмма җыр-тилле апалар кибәнгә Нәфисә гыйшкы дигән исемне биреп куйганнар иде инде. Заһидкә ишарә итүләре булган иде булса кирәк. Нәфисә тол хатын. Ире белән ай ярым гына торып калган. Шуңа күрәме балага да узмаган. Шибәр, таза хатын. Ләкин егет кайткан көнне күзенә чалынган шибәркәйләрне пишәнчеләр арасыннан шәйләп алган иде инде. Гөлйөзем исемле диделәр. Берсе тулган, менә шешәп атырга тора. Кызык, дип уйлады Заһид. Мәхәббәт арбасында татар кызлары үзләрен ничек тоталар икән? Аның чыннан да татар кызлары белән кычаклашканы да, үбешкәне дә юк. 18 яше тулгач сугышка алдылар. 7 классны бетереп, фермада хисапчы булып эшли иде. Ул чакта кыз кыркын белән чуалмады. Ялчан иде. Теләге дә булмагандыр ахры. Сугыш аны үз казанында кайнатып, үз кануннары нигезендә изеп укмаштырып, бөтенләй башка кеше итеп тәгаенләде. Хатын кызны да корал шикелле үк трофей итеп кенә кабул итәргә күнекте. Немец җирендә ул моның кимен куймады. Җиңүчегә барысы да бата. Аңа каршы килмиләр, теләген генә үтиләр. Тормышның шулай да ләкиннәре дә була икән. Анысы да башыннан үтте. Хәер, бу хакта уйланмау хәерлерәк. Әнә нинди шибәр кыз көтә аны. Сөн елгасы өстеннән беленер-беленмәс кенә сыек томан күтәрелде. Шуннан соң озак та үтми агач яфраклары йомшарып, куе яшел төскә керде. Шүмәләләр дә басылып киттеләр, җиргә дым бәрде. Һава җиләсләнде. Бүгенгә җитте. Кешеләр бу хәбәрне ишеткәч, иркен сулап куйдылар. Эш беткәч кенә була торган күңелле ыгы-зыгы башланды. Бигрәк тә малайлар тузынды. Кайсысының сөт шишәсе чишмә кымына батырылган килеш калган, кайсыдыр бер мәкәен яшергән җирдән таба алмый. Ары бәреләләр, бире сугылалар. Тик шулай да шүмәлә тарттыручы малайны иң борчыган нәрсә ат мәсьәләсе. Һәр кайсының үзе эшләгән атка үзе атланып кайтасы килә. Ә мондый бәхет бик сирәкләргә генә тәти. Чөнки кибән салучылары, пишән җыючылар да бар бит әле. Аларга да кайтырга кирәк. Бәхәс, үпкәләш, күз яшьләре, шул чак бу мәшәкатьләргә нокта куйгандай гармун тавышы яңгырады. Заһид шүмәлә тарттыручы малайларның майхана килүләрен күзәтеп, байламыйча да калган. Кыз кыркын, егет җилкенчәк кибән тирәсенә җыелган икән. Авылның күптәнге гармунчысы Бөкре Мәхсүм озын аякларын арба кырыена салындырып утырган да, таң атканда дигән яңа көйне суза. Әйдә җырлаң, диде ул җырланып. Бушка уйнарга кәҗүни бармаклар юк монда. Кызлар бер мәл син башла дип чытыкланып алдылар. Шулай да арада бер кыюы табылды. Озынкырак кына күкрәк тавышы белән гармунга кушылды. Бу Гөлйөзем иде. Тавышы көчле булмаса да моңлы икән. Уяна иркен болыннар, ачыла гөл керфекләре. Тибрәнеп яфрак өстендә уйный шик бөртекләре. Кемнәрдер берән-сәрән генә аңа кушылырга чамалап карады, ләкин ишенә чыга алмадылар. Җыр өзелде. Артист җыры бит бу, үзебезнекен тарт, Мәхсүм абый, дип уртага саргылт чәчле сипкелле кыз чәчрәп чыкты. Гармунчыны да көтеп тормастан бии җырлап та җибәрде. Аны башкалар күтәреп алды. Һәрберсенең үз җыры, үз такмагы, төрттүреп алучылар да булмады түгел. Фронтовикларга да эләкте. Заһид җаен туры китереп Гөлйөзем янына килеп басты. Кыз әле генә биеп туктаган иде,
йөзе алсуланып яна. Ак алъяпкычның канатлары җилфер-җилфер килә. Гүя күкрәгендә күгәрчен талпына. Бик матур җырлыйсың икән, Гөлйөзем, диде Заһид. Кыз кара керфекләрен сирпеп егеткә карап алды. Бу карашта ниндидер якынлык, кызыксыну бар иде. Тик бу хис яшен кебек ялтырап кына алды. Икенче мизгелдә кыз элекке халәтендә иде инде. Ятка калдым, шул булды, диде ул Заһидның мактау сүзләрен кабул итмичә. Инде атлар җигелеп беткән икән. Кайтабыз, дип аваз салды кайсыдыр. Халык ябырылып, арбаларга таба юнәлде. Гөлйөзем дә китеп барды. Заһидның күрешәсе бар иде бит, дигән сүзләрен әллә ишетте, әллә ишетмәмешкә салышты. Пешән эше тәмамлануга авылда ниндидер ыгы-зыгы башланды. Әле түрәләре килеп төшә, әле милиция. Заһид алар белән турыдан-туры мөнәсәбәттә тормый. Аның әле хәтта колхоз җитәкчеләре белән дә якыннан аралашканы юк. Моңа кадәр исән-мисән белән генә шикләнә иде. Бер көнне Агыйдел буеннан кайтышлый аны авыл ичендә туктаттылар. Тагын да дөресрәге ябык капкага тап булды ул. Төн чыкканчы капка ясап куйганнар. Бу урында андый кырылманың сугышка кадәр дә булганы юк иде югыйсә. Чөнки хаҗәте шул кадәр генә. Син булай да ихата бакчаларны үз кычагына алган. Мал-туар кирип йөрерлек түгел. Кумлыкны үтеп, болын итәгенә җитәрәк, буйдан-буйга тирән үр сузыла. Шулай булгач, бу киртәнең пычагыма кирәге бармы? Икенче фронт ачтыгызмы әллә? Оборона линиясенә чебендә ишеп кирлек түгел, дип көлде Заһид. Аның шаяртуына игътибар итүче табылмады. Киртәнең ички ягында бүредән өреккән сарык көтүе кебек иңнәре салынып төшкән хатыннар иере, икенче якта җигүле тарантас. Авыл советы рәисе белән колхоз башлыгы. Капканы кеше сыярлык кына ачканнар да берәм-берәм генә чыгарып торалар. Бу нинди кәмит, дип сорады Заһид хатыннардан. Тентиләр. Баксаң, чыннан да һәрберсен капшап чыгаралар икән. Авыл советы рәисе кыска буйлы, асты ирене бүлтәеп чыккан, шуңа күрә аны әби авыз дип йөртәләр иде. Хәлимә атлы бер хатын. Кулларын әллә кайларга кертеп җибәрә. Колхоз башлыгы капка арасыннан тагын бер уракчыны сыгып чыгарды. Хатынның йөзе кәгазьдәй аппак. Өстендәге күлмәге шикелле кыршылып беткән иреннәре дер-дер калтырый. Күрәген әле бер кулына, әле икенчесенә күчерә. Боргаланмасана, дип акырды аңа әби авыз. Сөяп куй күрәгеңне. Хәлимә сеңлем, балалар хакына, иптәш председатель. Эләктеңме кулак калдыгы. Әби авыз терсәге белән хатынның касыгына китереп төртте. Тегесе ишен тотып җиргә чүгәләде. Әмма авызыннан бер сүз дә ычкындырмады. Заһидны әйтерсеңлә баскан урынында кадаклап куйдылар. Йөгереп барып араларга гына югыйсә, юк, кимшаны да алмый. Аптырау гаҗәпләнүдән шушы хәлгә төшкән иде ул. Ничек итеп, хатын-кыз башың белән кешегә кул күтәрмәк кирәк. Ул арада әби авыз хатынны җилтерәтеп бастырды да күлмәк итәген өскә күтәрде. Заһид башын читкә борды, тик барыбер хатынның бит арасында асылынып торган бер мәкәен күреп алды. Иптәш председатель, балаларым ач, иптәш председатель, дип хатын үксеп еларга тотынды. Гаебеңне күз яше белән генә юа алмассың, кулак калдыгы. Заһидны уятырга шушы сүз җитте. Ул пружинадан атылгандай киртә аша сикерде дә рәис белән көрәкле хатын арасына килеп басты. Рәиснең күзләре киерелде. Күрәсең, Заһидны абайламый калган иде ул. Нинди самасут бу, дип кычкырды ул. Ләкин карлыккан тавыш көткән нәтиҗәне бирмәде. Үзелеп китте. Азрак эчәргә кирәк, фронтовик, дип моңа кадәр сүзсез генә басып торган колхоз башлыгы да бик урынлы гына сүз кыстырып куйды. Әби авыз да үзен кулга алып өлгергән иде инде. Хукукны безгә совет власте, большевиклар партиясе бирде, диде ул ирегенә. Халык байлыгын таратырга ирек бирмәбез. Халык байлыгы шушы бер мәкәйдәмени? Дип көлде Заһид. Анда гына түгел, менә кара. Рәис тарантастагы тулы капчыкка бармагы белән төртеп күрсәтте. Кеше ачтан үлә, ә сез башак та жәллисез. Кызма, Заһидҗан, дип янә сүзгә кушылды колхоз башлыгы. Өстән шундый күрсәтмә килде. Күрәсеңме, бер көндә басу шикләрендә
юл буйларында сак пунктлары курдык. Авылны киртә белән әйләндереп алдык. Илгә ашлык кирәк, ашлык. Үз авылдашларың аяк сузса да ярыймы? Бу хакта әлегә күрсәтмә юк. Район түрәләренең нинди олы максат белән җан атып йөрүләрен менә шунда аңлады Заһид. Халыкның артык дәрәҗәдә күндәмлеге, юашлыгы, үҗәтлеге шаккатыра иде аны. Фронтта тентеттерерләр иде көт. Бугаз киереп йөрсәң, берәрсен ялгыш нахакка рәнҗетеп куйсаң, атакага күтәрелгәндә арт чүмечеңә пуля гына җибәрәләр. Булды андый гынахлар булды. Хәтта асабистлар үзләре дә шүрли иде. Аннан соң тегенең туганнарына хәбәр салалар. Немец фашист илбасарларына каршы көрәштә улыгыз батырларча һәлак булды. Дан һәм хөрмәт аңа. Бар, тикшереп кара кемнең кем ярдәрсеннән башын салганын. Ә монда тентиләр, кыйнилар, ник берәрсе каршылык күрсәтсен. Теге Нәсимә балаларына башак сыдырган хатынның исеме шулай иде. Хатын турында Гыйбадулла карттан да сораштырып утырды. Буклы булгач, ни кырсын соң, диде карт. Кулак нәселеннән бит, андыйларның энәсе дә дөягә әйләнә. Ире кая? Билгеле инде, ирләр кайда булсын сугышта? Услаптай 5 туган киткән ие, берәүне дә кайту насыйп булмады. Совет власты өчен шәһид кешеләрнең якыны дошман булга димени, якын бабай. Картның бу кадәр тирәнгә керергә чамасы да, теләге дә юк иде. Шуңа күрә сүзне икенчегә борды. Бәләдән баш аяк дип уйлагандыр инде. Заһид бер җаен туры китереп Нәсимәләргә керде. Авыл өе бер вакытта да урын җир, өстәл урындыклары белән аерылып тормады. Беренче урында матурлык, көязлек түгел, гамәли максатлар күздә тотыла. Үй турын гадәттә буйдан буйга озын сәки биләп тора. Бер үк вакытта диван, карават, өстәл, урындык, шкаф тагын әллә нинди рольләрне үти ул. Күз күрер урында ястык мендәр өеме, караңгырак почмакта күәш чиләге. Юлпыч, савыт саба, янә дә мич. Буаз сыер кебек олы корсаклы мичнең дә вазифалары күп төрле. Башлыча алар ашау-ичү, киптерү, җилләтү, җылытуга бәйле. Ә кышын аннан да уңайлы ятакны табармын димә. Үзе бирәннең дә бирәнне инде мәгәр. Көне буе тыгына, талымлап азапланмый. Саламын да, тирес кирпечләрендә, чилеп эшле тал чыбыгында бир генә. Хәлдерәк адәмнәр тәрәзә кошагаларына сөлге тастымал элеп, пәрдәләр, чәчәкле чуклы чаршаулар кырып, кандала тараканлы авыл өенә азмы-күпме ям бирергә тырыша. Нәсимәләрдә беләүләнеп каткан сәкедән ара буларның берсе дә юк иде. Әйтерсең лә ташландык йорт. Мич ысланып беткән, идәнгә кайчан мунчала тигәнен әйтүе дә кыен. Фәкыйрьлек, битарафлык шундый дәрәҗәгә килеп җиткән ки, сафлык белән начарлык, чисталык белән шакшылык бергә буталып беткән. Аларны аермый да башлаганнар иде күрәсең. Заһид ишек катында аптырап басып торганда, мич арасыннан бер малай килеп чыкты. «Абый, әллә син минем әткәмме?» диде ул. Озын нечкә муены чайкалып китә. Авызын ачса, үпкәсе күренер сыман. Концлагерларны азат иткәндә мондый зәгыйф балаларны күргәне бар иде аның. Тик үз авылында, ерак тылда шундыйларга тап булырмын дип күз алдына да китермәгән иде. Бигрәк тә бу баланың күзләре куркытты аны. Зурлар кайгысы, зурлар хәсрәте, зурлар мәшәкате иде аларда. «Исемең ничек соң синең, егет?» дип сорады Заһид. «Сәниф». «Түтәмнеке Сәгыйдә, абыкайныкы Сәгыйд». «Алар кая?» Малайның кашлары җыерылды, иреннәре кысылды. «Әби явызга әйтмәссеңме соң?» диде ул җитди генә. «Нинди әби явыз?» Заһид белмәмешкә салынды. «Соң теге безнең мүкләкне өтермәнгә япкан Сәвид Хәлимә. Нигә хәзер сыерларны төрмәгә ябалармыни?» «И Алла кылы», диде малай кемнәндер ишеткән гыйбарәне исенә төшереп. «Әнкәй урынына яптылар бит аны». «Ничек инде ул алай?» «Бәй, әнкәй җиккән атның кылыны югалган иде бит. Колхоз байлыгын югалткан кешене әбизәтелне өтермәнгә ябалар. Әнкәйне ябалар ие, без бар. Безне кем карасын?» Әби явыз әнкәй урынына мүкләкне яптырды. Заһид малайны күтәреп күкрәгенә кысты. «Син минем әткәйме әллә?» дип янә соравын кабатлады ул. «Юк, Сәниф, мин синең әткәң түгел. Алайса нигә кочаклыйсың соң?» Заһид тамагына килеп тыгылган төерне көч хәл белән генә йотып җибәрде.
Аннан соң, Сәниф, менә бу сиңа минем бүләгем дип, портупиен кесәсендәге бөтен акчасын малайга тоттырды. Әле мин синең янга тагын керермен, җәме? Их, дип уфтанды Сәниф. Куырган башак белән сыйлаган булыр идем дә, тегеләр кайтып җитмәде. Заһид кечкенә дустан колхоз байлыгына тигән кешеләрне төрмәгә ябалар дип шаяртырга исәпләгән иде дә тотлыгып калды. Чөнки әлеге гаилә өчен яшел арыш башагы бердән-бер яшәү чыганак иде. Чын мәгънәсендә тамак тәмукка кертәшү. Авыл советы рәисе генә түгел, район вәкилләре, милиция, авылны уратып алган киртә, басудагы күзәтү дә тыя алмый иде ахыры ачларны. Шушы да булдымы тормыш? Шуның өчен миллионнаган корбан бирдекме? Булай ярамый лабаса. Ниндидер чарасын табып булга торгандыр ич. Тик ничек? Фронтта ичмасам, ике бузауга кибәк айырып бирә белмәгән җилбашлар да ни нәрсә кылырга кирәклекне беләләр иде. Аның бурычы бер генә, мөмкин кадәр күбрәк фашистны теге дөньяга алактыру. Ни кадәр күп, шул кадәр яхшы. Кем душман, кем дус, баш ватасы юк. Монда исә душман 100% тормый. Әмма кеше кырыла. Кем гаепле? Очына чыга алмастай уйларны Заһид гадәттә аракы белән томалап куя. Бу юлы аның эшләренә юк иде. Эзләнсә дә, актарынса да таба алмады. Нигәдер пристаньга да аягы тартмады. Авылдагы кибеткә гомумән өмет юк. Ул 60 көнгә бер генә ачыла. Анысы да әби явыз рөхсәте белән генә. Ныклабрак тотынса, ихтимал бер рәтен чыгарган булыр иде. Ләкин Нәсимәләр өендә күргән хәерчелек тамагына таш булып утырды. Эшкә дә китми, тышка да чыкмый. Тик газаплап тора. Авыртмаган башка таяк алып, ни чуртыма йөрим соң әле мин, кеше тормышына тагылып дип Заһид үз-үзен битәрләп тә алды. Ләкин Сәниф барыбер күз алдыннан китмәде. Ул гүя, син көндә типтерәсең. Без бер кабымлык ипи таба алмыйын тегәбез дип бармак яны иде. Ахыры районга төшеп кайтыргадыр. Эш турысында да уйланырга вакыт җиткәндер, дигән нәтиҗәгә килде. Район үзәгендә аның Гафур исемле дусты бар иде. Полкташы, баш кисәр егет мәгәр. Уена килгәнен таш ягыса да гамәлләштерми калмас. Иң авыр, иң хәтәр җиргә аның ротасын җибәрәләр иде. Соңгы солдатына кадәр тартышыр иде. Сугыш бетәргә 3-4 ай кала яраланды. Рейхстагка кызыл әләмне үзем беләм дип йөргәндә генә ул туры дустының өенә юнәлде. Эштән кайткандыр, кояш баеп килә дип уйлады. Гафурның әнисе ишек алдында иде. Хәлләрең ничек? Шәмсинисәттә исән-сау гына йөрисеңме? Дип Заһид аның белән ике куллап күреште. Карчык алъяпкы читәге белән күзләрен каплады. И улым, Гафур белән бер нәрсә булмагандыр бит. Булмаган кая улым. Атна буе бикләнеп ичте. Заһид өйгә кергәндә Гафур тәбәнәк тимер караватта утырып тора иде. Шунда ук протезы сөялгән. Йөзе чыгындыр кебек кып-кызыл, җилкәсендә тастымал. Күрәсең, ул әле генә мунча кирип чыккан иде. Эй, якташ, диде ул кыенсынгандай. Бер генә көн алданрак килгән булсаң, арлап гүләйт итә идек. Бүген вакыты чыкты, бигайбә. Аның борчыланды. Минем эштә шунсыз булмый, якташ. Кич буена дөнья хәлләре турында сөйләшеп утырдылар. Заһид эш турындагы гызырын да шиште. Курыкмасаң әйдә, бездә урын бар, диде Гафур. Фронтовик башым белән куркып тормам инде ансы, диде Заһид. Алай ярпачланма, якташ, фронт ишегенә түгел монда. Үзем дә күреп йөрим, күзләрем сугыр түгел. Заһидкә дустының өстәнрәк торып сөйләшүе ошамый иде. Син үпкәләмә, якташ, диде Гафур. Мин иртәгә авылларга чыгып китәм. Әйдә, бергә йөреп кайтыйк, күрерсең, танышырсың. Шулай килештеләр. Иртәгесен иртүк ат килеп җитте. Шигәнә дигән авылдан җибәргәннәр. Авыл район үзәгеннән 18-20 чакрымнар гына булса да, кич кырын гына барып керделәр. Юллары уңмады. Гафурга башта ук аты да, атбаш малайы да ошамады. Менә күрдеңме ул, диде ул Заһидка. Налоговый агентны ничек хөрмәт итәләр. Син инде бигрәк кызу эш өстендә ат җибәрүләренә рәхмәт әйт, дип юатты дустын Заһид. Җибәрми генә карасыннар. Хәүф-хәтәрсез генә барып җитсәләр, бу ризасызлык бүселеп тә чыкмаган булыр иде бәлки.
гөнаһ шомлыгына һич уйламаганда җигүле ат ташлап качты үзләрен. Турачы урманына җиткәч, бераз хәл алырга дип туктап алырга булдылар. Урыны матур, уң якта шырпыдай төп-төз чыршылар әмер көткән гаскәриләр кебек тезелешеп киткән. Сулда урман белән арыш басуын икегә айырып, нәни генә инеш тасмасы сузыла. Суы тубыкка да җитәрлек түгел, сай, ә үзе искиткеч чиста. Төбендәге ком бөртекләренә кадәр аерым ачык күренеп тора. Шунда ук вак чишмәләр ургыла. Эх, суы да суы, шәрәпләре бер якта торсын дип, Гафур учлары белән су чимерде. Атбаш малай да сусаган икән, суны тепкысы белән генә чумырды. Булган егетләр әүвәл атын эчерә, диде аңа Заһид шаярткандай. Ат каясың абый, дип малай тирә-ягына караңгылады. Ат нишләптер юк иде. Бүкләп ташлаганчы атыңны табып кил, селәгәй, дип кычкырды аңа Гафур. Ат та, малай да югалды. Ахыры җәяүләргә туры килде. Бер юлаучы очрамасмы әле дип өметләнде Заһид. Чөнки күреп тора, Гафурга авыр. Протезе майланмаган арба кебек шыгыр-шыгыр килә. Ләкин юлда эт тә күренмәде. Әлеге хәл турында Гафур авыл советы рәисенә бер сүз дә әйтмәде. Армиядан алып кайткан планшет сумкасын өстәлгә сузып салды да, йомышчы кая дип сорады. Хәзер килеп җитә, диде рәис. Ашарга гына киткән иде. Җәтрәк кыймылдагыз, кешеләрне чакырта башларга вакыт. Менә исемлек. Беренче булып аркасына мендәрдә бүкресе чыккан карт ишекне ачты. Әй син, саботажник, акча алып килдеңме? Дип кычкырды аңа Гафур. Бу юлы җайлап-майлап кына котыла алмассың. Әүвәл күрешәйек әле, улым, диде карт, килеш-килбәтенә һич тә туры килми торган көр тавыш белән. Аллаһы Тәгалә насыйп иткән якты көнгә рәхим шәфкатьләребезне белдерәйек. Аллаларың, муллаларың белән тагын күзгә төтен җибәрәсеңме? Дип кызып китте Гафур. Буржуй сыңар икәнлегеңне былай да беләбез, акча алып килдеңме, акча? Ничек кешегә шулай мәсхәрәләп кычкырмак кирәк дип уйлады Заһид. Бер аягы җирдә булса, икенчесе гүрдә, әллә күпчем шаярта гынамы Гафур? Юк. Гафурның үз-үзен тотышы бер дә шаяртуга ошамаган иде. Кыяфәтен генә күр. Әллә нишләгән ул? Нәкъ сүзгә үгез. Менә картка ташланыр да имгәтеп ташлар кебек. «Җә!» дип бакырды Гафур. «Кемгә әйтәләр?» Гафурның әтәчләнүенә картның исе дә китми. Күнеккәнме, юри кыланамы, һәр хәлдә эчендәген тышка чыгармый. «Алып килдем, улым», диде ул ниһаят. «Мә, дугасын укып кабул ит». Карт аягындагы кәкшәйеп беткән кыска кунычлы киез каталарын салды да өстәл өстенә китереп куйды. Аннан бишмәтен салырга тотынды. Гафур йөгәнсез бер дуамаллык белән каталарны ачык тәрәзәдән тышка бәрде. Ә Нидаимчик яртылаш салган бишмәтен кире киеп, Гафур янына килеп басты да: «Хак сөйләйсең, улым. Безнең нәсел бай нәсел», дип шундый ук ачык кыртавыш белән тизеп китте. «Кайсыдыр ки, мунчада яшәп ятабыз. Менә бу йорт Сәвит йорты, безнең йортыбыз ие. Әрбәлүсиядән соң шушында күчереп салдылар. Аллаһ буйырса, тагын бер 30-40 ел торыр әле. Бүрәнәләрен Кара Идел якларыннан әткәй алып кайткан ие. Сумазар тигән агач түгел. Влашыгызны әйтергем, үз хисабына конторда сала алмагач, влашмыни ул. Әйттем исә кайттым. Мәчеттән нардум ясадылар. Хаҗи кода өендә мәктүб, кибетләре Хәбибулла кордаш келәтендә. Син шулаймыни әле? Телең ачылдымыни?» дип Гафур тешләрен шыгырдатты. «Әйе, улым. 10 ат, 20 сыер тутайык. Вакмал, кош-корт турысында әйтеп тә тормайым. Тирләп эшләй иек, батырып ашай иек. Сез гөнаһ шомлыгы, халыкны ачтан үтерәсез. Җитте диләр сиңа». «Юк, улым, бетмәде әле. Бер иштан әйтеп бетерәйем инде. Булай да күңелемдә бик озак көттем. Менә шул, улым. Тәтер кебек 4 улым: Газиз җаным, Шәриф җаным, Сабир җаным, Салих җаным. Фрутта Сәвит өчен башларын салдылар. Сез әнәтрәк урап кайткансыгыз. Аларга насыйп булмады». Карт кирфексез күзләрен җиңеше белән сыпырып алды да дәвам итте. «Инде китереп, улым, налук кирәк икән, Сәвитегез миңа гына терәлеп калган икән,
Әнә, мунчамны сүтеп ал. Миңа әнәтрәк 2 аршын җирдә җитә. Карт әйтәсен әйтте дә, лаштыр-лаштыр атлап, бүлмәдән чыгып та китте. Әҗәлен сизенә бу дип уйлады Заһид. Мондый баш бетәрлек антисоветчына сөйләмәс иде. Сугышка кадәр кеше ишеттергән нахак сүз өчен генә дә Себергә сөрәләр иде. Моныкына бөтен авылны тотып ябарлык. Ишек уемында тагын бер хатын пәйда булды. Керергә ярыйдыр бит? Дип ул бусаганы кыю гына атлап үтте. «Җә, бозавыңны саттыңмы?» дип каршы алды аны Гафур. Хатын ниндидер ичке бер канәгатьләнү белән финагентның өстәленә берничә кызыл акча китереп салды. «Син нәрсә, дәүләтне хәер сорашучы корткага саныйсыңмы әллә?» дип Гафур урыныннан сикереп торды. «Чепуха иш бу. Башка юк бит. Буларында үтешкә генә алдым әле», диде хатын. «Теге килүемдә бозауымны сатам дип сүз биргән идең түгелме? Бөтен карап торганыбыз шул бозау инде. Ә сыер?» «Иптәш начальник», дип чытыклангандай итте хатын. Ләкин бу Гафурны ярсытты гына. «Сыер мал түгелмени?» дип ул өстәлгә китереп сукты. Сулы графинның капкачы идәнгә атылып төште дә икегә ярылды. «Мал?» диде хатын сабагын ирәнләгән бала кыяфәтендә. «Сыерыңны алып чыкканны көтәсеңме? Киләсе базарга чаклы гына түз инде. Тукран тәүбәсе булмассыңмы? Валлаһи менә билләһи. Синең балаларыңда минем эшем юк. Тапкансың икән үзең кара. Ләкин дә дәүләтне төп башына утыртырга ирек бирмәм». Заһид бу котычкыч тамашаны җанын учына йомарлап диярлек күзәтеп утырды. Ахыры түзмәде, хәйлә табып бүлмәдән чыгып китте. Елга буена төште. Монда җиләс иде. Су өстеннән ак томан булып бу күтәрелә. Инде әнә караңгыда төшеп килә икән. Якында гына ниндидер эт үзгәләнә. Әллә ирештерәләр, әллә үзе шундый тынгысыз. Гафур да аннан калышмый. Сугыну янаулары су буйларында да ачык тәрәзәдән кайтаваз булып яңгырый. Ниһаять, барысы да тынды. Эт тә оясына кирип ятты бугай. Гафурның да карлыккан тавышы ишетелмәс булды. Ара-тирә су читенә кунаклаган казларның гына каңгылдашулары ишетелеп куя. Заһид тар сукмак буйлап өскә күтәрелде. Гафур баскычта башын иеп утыра иде. «Җәяү килүнең үчен кайтардың, ә?» диде Заһид. «Причем монда җәяү килү?» диде Гафур. «Просто служба. Мин бит дәүләт кешесе». «Әйе, анысы дөрес», диде Заһид. «Шулай да турысын гына әйт әле. Бу кешеләр сиңа кызганыч түгелме?» Гафур учлары белән яңакларын каплап озак кына сүзсез утырды. Аннан соң Заһидкә үз соравын юллады. «Алайга киткәч, әйдә, барысын да уртага салыйк. Менә син сугышта күпме бәндәне дөмөктөрдең?» «Таптың чагыштырыр нәрсә?» диде Заһид. «Алар дошманнар иде. Бик беләсең килсә, әлеге саботажниклар да шул Казаннан. Хәзер безгә бернигә карамый илне төзекләндерергә кирәк. Ә алар аяк чала. Дошман һәр җирдә бар ул». Төнге тынлыкны ярып пароход кычкыртты. Икенчесе, нәзегрәк тавышлысы, аңа җавап кайтарды. Сөн тамагында алар әнә шулай һәр вакыт бер-берсен сәламләп узалар. Төнге пароход тавышы балачактан ук Заһидның күңелен моңсуландыра, ярсыта иде. Аның әллә кайларга китәсе, ярсу дәрьяларда дөнья гизәсе килә иде. Бу юлы кылт итеп Гөлйөзем исенә төште. Йөрәкләре чымырдап китте. Тәнен ашкынулы хис басты. Тизрәк авылга кайтырга кирәк дип уйлады ул. Бушка баш әйләндереп йөрүдән файда чыкмас. Гафурның тонык тавышы аны янә чынбарлыкка кайтарды. «Теге сәрәгәй малай чәче белән җир себерәчәк әле», диде ул. «Авыл советы председателе дә угаланачак. Анысына ни булган? Мондагы нужникны күргәндерсең?» «Әйе, җимерелеп беткән бер нәрсә». «Хикмәт тә шунда, якташ. Председатель ел сайын шул нужникны ремонтладым дип акт төзи икән. Фиктивный акт ягъни. Акт төзи дә акчасын кесәсенә сала. Шул документларны кулга төшердем мин. Учачак ул эшеннән. Ә мин синең дошман һәр җирдә бар дигән фикерең белән килешәм», диде Заһид. «Әле шул хакта уйландым. Ул минем фикерем түгел, якташ. Иптәш Сталинныкы. Теге синең кулак картың бик белеп сукалый. Иген иккән кеше ачтан интексен әле. Без үзебезнең илне генә түгел, Европаны, дөньяны фашизмнан юлып алдык.
Ә монда үз тамакларында туйдыра алмыйлар. Шуңа күрә якташ, диде Гафур. Дилбегәне үз кулыбызга алырга тиеш. Бигайбә, диде Заһид. Ләкин син башкарган эш минем кулдан килмәс мөгаен. Мин үзем дә һаман шулай налог җыеп бирмәм анысы. Хикмәт принципта. Гафур яныннан кайткан көнне Заһид клубка чыкты. Клуб шимбәдә генә ачыла. Нигәдер бу көнгә җыр бию тамашасын русчалатып вечер дип йөртәләр иде. Яшь җилкенчәк аны көтеп ала. Очрашкач, бүген вечер чыкмый калма дип бер-берсен кисәтә. Заһид килгәндә клуб эче шыгрым тулы иде инде. Бөкре Мәхсүм җилкәсенә янтайтып гармун тарта, шунда ук биючеләрне дәртләндереп их дип кычкыргалап та җибәрә. Әнә уртага төз гәүдәле, озын гына бер егет чыкты. Камаринскийны, диде ул гармунчыга һәм, күрәсезме мине дигәндәй, вакар белән генә кулларын бөеренә таянды. Күренеп тора, егет кемгәдер ярарга тырыша иде. Көе дә үзгә Камаринский. Бу инде сиңа шабата көе дә әпипәдә түгел, урыс көе. Мәхсүм аккорд бирде. Егет кулларын җәеп, гәүдәсен кылтык кына боргалап алды да, шап-шуп басып биеп тә китте. Тыпырдый гына. Гәүдәсен җиңел тота, хәрәкәтләре дә килешле, очып кына йөри. Ләкин үзен ничек кенә җиткән егет итеп күрсәтергә теләмәсен, озын куллары күлмәгә аша беленеп торган очлы калак сөякләре кабарынкы иягә аның әле үсмер генә икәнлеген ишарәлиләр иде. Кыю үзе, осталыгын тәмам күрсәтеп бетермичә башкаларга ирек бирмәде. Аннан соң күмәк уеннар башланды. Бер юлы 15-20 кеше бии. Купты тузан, балта элеп куярлык. Гармунчы төшкереп үк җибәрде. Гөлйөзем, су сибәле, дип кычкырды ул башын борып. Кыз чиләк тотып, чүмеч белән идәнгә су сибеп чыкты. Соңыннан белде Заһид. Клуб мөдиренең ниндидер шөгыле чыккан икән, ачкычны Гөлйөземгә ышандырып калдырган. Клубта кыз 40 күбрәк иде. Егетләрдән яшүсмерләр өлгеррәк. Фронтовиклар гомумән уенда катнашмый, бер читтә укмашып, тәмәке киретәләр. Заһид тә почмакка посмакчы иде дә, күреп алып аңа түрдән гармунчы яныннан урын бирделәр. Клубта аннан да ыспай киенгән кеше юк иде. Габардиннан тегелгән килешле кителе, галифе чалбар, балтырын кысып торган хром итекләре, кокардалы фуражкасы авыл кешеләренең генә түгел, күпне күргән фронтовикларның да игътибарын җәлеп итәрлек иде. Орден медальләрен дә таккан булса, тагын да отыштырак чыга иде билгеле. Тик әле аның бүген кыз узатасы бар. Шалтыр-шылтыр килеп, комачаулары ихтимал. Һич көтмәгәндә Гөлйөзем аны биергә чакырды. Мондый осталыгы юк иде Заһидның. Бөтен кеше гөрләтеп кул чапкач, чыгарга туры килде. Биюенең рәте булмады, әмма җаен туры китереп кызның колагына "Мин сине озатам" дип пышылдарга өлгереп калды. Клуб тимер мич кебек кызды. Тир исе, хатын кыз исе, тузан исе барысы бергә буталып, тамак төбенә, борын эчләренә сылашты. Егет кызларның ай хаенда да юк. Бетергечләре бурылган курчак кебек биюләре бию. Заһид актыкка кадәр түзмәде, уен беткәнне урамга чыгып көтәргә булды. Дөресе, ул тамашада үзен күрше тунын киеп, кыз яшәргә кергән кияү егете сыманрак хис итә иде. 18 тулгач аны армиягә алдылар, 3 елдан артык сугышта әвәләнде. Баксаң, шушы 3 ел аны яшьлегеннән менә шулай бер катлы күңел ачулардан аерып куйган иде ләбаса. Халык ябырылып клубтан чыга башлады. Көлешәләр, шаярышалар, Заһид аларга кызыгып та куйды. Ул инде бик теләсә дә булай булдыра алмый. Кешеләр су сипкәндәй кайсы кая таралып та бетте. Гөлйөзем утларны сүндереп, ишек тәрәзәләрне бикләп чыкканда урамда берәү дә юк иде инде. Заһид моңа куанды гына, чөнки кемнеңдер үз янында күз киюгә булуын теләми иде. Мондый караңгы төндә чибар кызларны япа-ялгыз калдыру ярый торган эш түгел, диде ул шаярткандай. Озатып куярга рөхсәт итегез. Кызның йөзен күрмәде, әмма елмаюын бөтен йөрәге белән сизеп тоеп торды. Шулай булмыйча, авылда рөхсәт сорап тормыйлар, киләр дә тагылалар. Аннан китереп, шушындый күренекле абруйлы егет сүз кушсын әле. Тешең сызласа да елмаерсың. Үзе фронтовик, үзе командир. Içindən şulay gururlandı kız. Әмма тіле башканы әйтте.
Кая инде ул безгә пристань маржаларына җитәргә? Заһитның кызны култыкларга үрелгән кулы шәлперәеп төште. Көтмәгән иде ул мондый чәнечкене. Димәк, авылда инде гайбәт таралып өлгергән. Шулай да бу кыен хәлдән чыгарга гына түгел, җиңеп чыгарга кирәк иде аңа. Нинди маржалар турында сөйлисеңдер белмим, диде ул. Әмма дә Европаны аркылыга буйга гизеп, үзебезнең авылдагы Гөлйөзем исемле кыздан да чибәррәк кызны күргәнем булмады. Монысы хак. Әгәр кешенең ички халәтен үтә күрү сәләтенә ия булса, Заһит һичшиксез кызның бөтен тамырлары белән балкыганын шәйләр иде. Тик тойгыларын 7 кат йозак артына яшерә белмәсә, татар кызы була димени. Татар кызы ир-егет алдында бер вакытта да чын теләген ачып салмас. Алай гынамы, инде үзенең дә тәкате бетеп, үбешү, кычышу мизгеле килеп җиткәндә дә юк дип башын борыр. Ата-бабадан килгән уялчанлыгы белән татар кызы чын мәгънәсендә шишелеп, бушанып, назлана белми. Аны фәкать ир алдындагы бурычын гына үтәргә әзерлиләр. Шуңа күрә барысы да егетнең кыюлыгына, тәвәккәллегенә бәйле. Заһит билгеле төшеп калганнардан түгел. Менә ул кызның култыгыннан эләктереп алды, Гөлйөземнең кулы оясыннан егылып төшкән чыпчык баласы кебек талпынып куйды да тынды. Әлеге сүзсез көрәш егет файдасына тәмамланды. Тик аны ныгыту насыйп булмады. Уйламаганда, көтмәгәндә, алар каршына читән ышыгыннан бер төркем яшүсмер чыгып басты. Заһит абый, мондарак кил әле. Сүз бар, диде арадан берсе. Тапкансыз сөйләшер вакыт, дип көлде Заһит. Күреп торасыз, мин үзем генә түгел. Клубта ду китереп биеп йөргән егет алга калкып чыкты. Аңлашылды, дип уйлады Заһит. Менә кем өчен тырышкансың икән? Кеше өлешенә кермә, Заһит абый, диде ул. Гөлйөзем минем кыз. Сатып алдыңмыни? Мин инде аның артыннан 3 ай йөрим. Заһит кычкырып көлеп җибәрде. Ну и что? Тамгалы инде ул хәзер. Сиңа дигән кыз мич башында көл ялый әле, энем, дип Гөлйөзем дә Заһит ягына чыкты. Әле шулаймы? Әфисәрләргә беренче көнне үк кул тоттырасыңмы? Дип биюче егет искәрмәстән кызның яңагына чалт итте. Кыз шырылдап җибәрде. Заһит шул ук секундта биюче өстенә ыргылды, ләкин эләктерә алмады. Шыр-шу килеп, аның үзен камап алдылар. Кайсы муенына, кайсы аяк кулларына асылынды. Әүмәкләшеп киттеләр. Ничек кенә гайрәтле булмасын, Заһитның бу кадәр кешегә каршы торырлык чамасы юк иде. Үсмерләр аны күңелләре булганчы тәпәләделәр дә дәррәү китеп тә бардылар. Заһит торып, киемнәренең тузанын каккалады, төймәләрен барлап чыкты, барысы да урынында кебек. Фуражкасы гына күренми. Капшана торгач, анысы да табылды. Тик киярлеге генә калмаган иде. Изелеп, бөтенләй рәвешен җуйган. Кыздан да җилләр искән. Заһитны кыйнаганнар икән дигән хәбәр иртәгәсен бөтен авылга таралды. Гадәттәгечә аңа бик күп имеш-мимешләр дә өстәлде. Чигенергә юл ябылды, фәкать җиңү генә аның абруен кайтарачак иде. Кич җитүгә ул уку йортына менеп китте. Яшьләр инде җыелган, кайсы шашка, кайсы домино уйный. Гөлйөзем дә шунда, журнал актарып утыра. Заһит җиңел сулап куйды. Чөнки Гөлйөзем кичәге хәлләрдән соң кешегә күренергә базмас, өендә генә ябылып ятар дип уйлаган иде. Ул егетләрнең сугышуы кыз өчен мәртәбә генә икәнен белми иде әле. Барысы да шып булды. Укуларын, уеннарын туктатып, Заһитка текәлделәр. Бер Гөлйөзем генә озын кирфекләрен сирпеп, башын аска иде. Заһит дык-дык басып, туры Гөлйөзем янына килде. Иң элек башын иеп кызга сәлам бирде, аннары кулыннан алып урамга алып чыгып китте. Ах иттеләр. Урак башлануга авыл бушап калды. Урамда, юл тузанында кыйынучы тавыклардан башка бер җан иясе юк. Этләргә хәтле күренми. Гөлйөзем белән Нәфисә 3 кайын атауы басуында кул белән урак уралар. Атауның хәзер исеме генә калган. Кайчандыр озын кул инеше бу төбәкләрне кычагында тоткан. Дымы мул булгач, пишәне, җиләк җимеше дә уңган. Бу җирләрнең элеккеге хуҗасы вакытында буасын буып, чистартасын чистартып, һәр нәрсәнең җаен белеп кенә хуҗалык иткән диләр. Файдасын да күргән ди. Күмәкләшүдән соң исә нигәдер бу эшләргә кул җитми башлаган.
Инештә сайыга тәмам курып беткән, атауны сөргәннәр, ләкин Ходайның кыдрәте белән 3 каены сакланып калган. Инде алары да картайган, муртайган, яртылаш кырып, шыксыз карачкага әверелеп баралар. Атауның мәйданы зур түгел, 5-6 гектардан артмый. Җире каты, шуңа күрә ашлыгы да әллә ни куандырмый. И инән күте, угата әйбәт, безгә җиңелрәк булыр дип такылдады Нәфисә. Миңнәхмәт абыеңның күңелендә күрми ярамас, хатыны чирләшкә. Нинди күңел күрү, Нәфисә апа, диде Гөлйөзем балаларча бер катлылык белән. Карасана, белмәгән атлы, Заһид белән төннәр буе нишлисез соң? Куналар дип сөйлиләр бит. Гөлйөзем телен тешләде. Чөнки каршы әйтерлеге юк иде. Чыннан да алар теге көннән бирле кунып йөриләр. Ярар, кызый, шаяру гына, иреннәреңне турсы әйтмә, диде Нәфисә. Куну гаеп түгел, алайда матри, алдан бирелеп куя күрмә, шабатаң тишелсә, кияүдә чыкмас, аң бул. Илән, Нәфисә апа, иләмә бер дә җәме. Синең әйтер кешең юк, кызый. Колагыңа киртлә. Егетен яратсаң инән күте, йомшапта куярсың аны. Безнең дә баштан үтте. Нәфисә апа дим. Гөлйөзем бу минутта җир ярылса, җир ярыгына да төшеп китергә риза иде. Нәфисә аңа игътибар да итми, сөйләнү. Бик тә хәтәр нәрсә ул, кызый. Бер тәмен татысаң, 7 төн урталарында йокыны качырып, тәкатьне кырыта. Гөлйөземнең кулында урагы уйнап кына тора. Һәр тутамы бер учма. Кыртлатып кисеп ала да камыл өстенә сала. Камыл очларында энә эче кадәр генә нәни тамчылар җимелдәшә. Арышы бераз яшелрәк, шуңа бу. Хәер, моңа хафаланасы юк. Шүмәләгә куйгач, 1-2 көндә сугарлык булып җитешә ул. Күп тә үтмәде, икесенең дә аллары тыгыз аксыл көлтәләр белән тулды. Әйтерсең лә, кайызлап ташланган юкә агачлары. Кояш баядан бирле утлы шар кебек нәкъ баш очында эленеп тора. Мәңгелеккә шунда кадаклап куйганнар диярсең. Чәчепме чәчә иссесен, түз генә. Нәфисә дә, Гөлйөзем дә яулык астына әрекмән яфрагы кыстырдылар. Ярар, кызый, барыбер медаль бирмәсләр, диде Нәфисә көлтәләрне шүмәләгә куеп бетерүгә. Иштә дә бүреләр улый башлады. Хәзинәдә кабыклы бәрәңге дә шешә белән сөт иде. Шешәне килүгә җиргә күмеп куйганнар иде. Ит булса, бәлеш пешерер идек, он юк, дип җырланып алды Нәфисә. Нәфисә апа, карале, бер атлы килә, диде Гөлйөзем. Хатын кулын моңгаена куеп, ян-ягына караңгылады. Саташасың гынадыр, кызый, бер нәрсә күренми. Озын кул юлына кара. Бәтәшинән күте, Миңнәхмәт абыең түгелме соң бу? Шул бит, шукынмыш, әле соң иртәрәк бит җир үлчәргә диюем. Сөйләнә Нәфисә алъяпкычын сыпыргалап, яулыгын рәтләп бәйләде. Ударникларның хәле ничек? Дип бригадир тарантастан сикереп төште. Хәлләребез алда гел, калганнарын үзең бел, диде Нәфисә. Сез маха бирмәсез анысы, лабагрейка белән җафа менә. Урагы сына чыга. Менә сиңа, дип Нәфисә аның хәленә керергә тырышты. Онытып тора микән әле, диде бригадир. Тарантаста буш бидон, Гөлйөзем бар әле, кыюдан су алып кил әле. Үзегезгә дә алып калырсыз, ул арада мин пиштек кенә шәрем итеп тә алырмын. Бу лабагрейка белән чистый бәлә. Шулай булмыйчасың менә бит. Бар үскәнем бар, бирәм дип торганда, инән күте. Гөлйөзем бик җәт кыланды. Минем аркада лабагрейка тик тора күрмәсен дип хафаланды. Шуңа күрә кые янында иптәш кызы белән очрашкач та исәнме исәннән узмады. Тегесе үпкәләде. Синең инде борын чөйдә, дигән була. Җегетем командир дигәч тә, алай бик масайма, дигән була. Лабагрейканың кие киткән әле монда, диде Гөлйөзем. Урагысына ди. Сулары да беткән икән, Миңнәхмәт абый көтеп калды. Лабагрейка эшләмәсә, бригада артка кала. Башыңа тай типмәгәндерлә, дип ачуланды ул дус кызын. Гөлйөзем тулган ай кебек иде. Заһид хакында әйбәт сүз ишетү, авыл халкының зурлап сөйләве аңа бетмәс-төкәнмәс шатлык вә канәгатьлек китерә иде. Тиз урады Гөлйөзем. Суны салкын чакта тизрәк илт, Миңнәхмәт абый, кабыкканнардыр, дип сүрән салды ул килүгә. Чүмәләр артыннан чәче башы тузган Нәфисә күренде. Артыңнан куа киләләрме әллә? Нигә яу куптырасың, диде ул. Суы сал. Гөлйөземнең сүзләре ярты юлда өзелде.
Нәфисәнең күлмәк итәге күтәрелгән иде, ыштаны күренеп тора. Ашыгып кабаланып, бригадир да килеп чыкты. Ул килешкә хатынның итәген сыдырып төшерде. Ул бик эшлекле кыяфәттә: "Бүген җирегезне үлчәп тормыйм инде. Иртәгә тагын урармын әле. Анда лабагрейка. Эх, җанга тиде шул лабагрейка", дип дилбегәне кулына алды. Нәфисә ничек кенә Гөлйөземнең күңелен күтәрергә тырышмасын, кызның йөзе ачылмады. Кашларын җыерып урды да урды. Кичкә кадәр ник бер туктап карасын. Нәфисәнең җырлыгы шома теле ошый иде Гөлйөземгә. Рәхәт аның белән. Җиңел, кайберәүләр кебек буйыгып, кайгырып, илгә чәчеп йөрмәс. Барысын да уен-көлке белән үткәреп җибәрә белә. Кайчан шаяра, кайчан җитди сөйләшә, аңламыйсың да хәтта. Нәфисәнең күңел күрү турындагы иртәнге вәсвәсәләренә Гөлйөзем тыштан ризасызлык күрсәтеп маташса да, бу кыз кыркынга хас бер чытыклану гына иде. Киресенчә, ул аларны ниндидер яшерен кызыксыну белән йотылып тыңлады. Чөнки бүтән берәү дә ир белән хатын арасындагы интим мөнәсәбәтләрне аның шикелле мавыктыргыч та, көлке дә итеп сөйли белми. Әмма сүз бер, гамәл башка. Билгеле бер чиктән соң ул уен-көлкеләрнең дә мәгънәсе бөтенләй башка төсмер ала икән. Нәфисәнең күтәрелгән күлмәк итәге, бригадирның майлы күзләре Гөлйөземнең керсез күңелендә җирәнү хисләре уятты. Ир-ат белән хатын-кыз арасындагы яшерен самими илаһи багланышларның көпә-көндез кояш яктысында шүмәлә төбендә әүмәкләшүгә әверелүен аның җаны һич тә кабул итми иде. Ул моны үз мәхәббәтен дә мыскыл итү, пичракка салып таптау дип саный иде. Нәфисә апа, диде ул кайтырга җыенганда, иртәгә мин икенче эшкә барам. Җүләрләнмә сантый. Кем сантыйдыр әле монда? Һай, һаваланасың, кызый, диде Нәфисә. Йыгылып кына төшә күрмә брук. Биектән йыгылу имгәтә ул. Гөлйөзем атнага якын күзгә башка күренмәде. Хәтта Заһидка да ачулы иде. Әйтерсеңлә, Нәфисә белән Миңнәхмәтне түгел, кем беләндер аны тоткан иде. Бүтән ирләр бер калыптан дип уфтанды. Кара инде ул бригадирга, хатыны бар, балалары чистый, күзе башы тынган. Бер көнне Заһид аның эштән кайтуын сагалап торды. Сине дә күрер көннәр бар икән, дип ул Гөлйөземнең каршысына төште. Кыз ачык чырай күрсәтмәде. Арыган да иде, кыяфәте дә егетләргә күренә торган түгел иде. Гөлйөзем, нинди кара мәче үтте юлыңнан, ни булды сиңа? Диде Заһид. Кыз кирпекләрен генә сирпеп алды. Ничек сагынган икән ул Заһидны. Муеннарына сарылыр иде. Алларына онытылып утырыр иде, кычар иде, үптерер иде. Адым сайын кара мәче Заһид абый. Егет аның сүзләрен үзенчә гаманлады. Намсынып кына карасыннар, туздырып ташлармын. Бер туздырдың инде, дип көлде Гөлйөзем. Балам, кем белән юанасың анда, дип аваз салды Гөлйөземнең әбисе Миңсылу карчык. Әбекәй, дип пышылдады кыз. Сагындым Гөлйөзем, кайчан күрешәбез? Шимбәсез булмый Заһид абый. Миңсылу карчыкны авылда ак әби дип йөртәләр. Бик бөхтә, бик чиста карчык. Юк кына кием салымында затлы, бүтү итеп йөртә белә. Өендә дә тәртип. Идәнне һәр вакыт сап-сары итеп юылган булыр, миче акшарланган. Авылда чиста карчыклар бар әлбәттә. Әмма агаби бер ул гына. Күрәсең, бу титул өчен чисталык, пөхтәлектән тыш башка сыйфатларда зарурдыр. Чыннан да Миңсылу карчык итәгатьлеге белән дә, зыялылыгы белән дә аерылып тора. Хәлбуки үзе укый да, яза да белми. Ул бер вакытта да кеше сөйләмәс, талашып кычкырышып абруен төшермәс, улы сынса җиң эчендә, аягы сынса итек эчендә булыр. Карты яше аңа киңәш табыш итәргә килә. Сүзе үзенә бер мәртәбәгә ия, ләкин табигаты белән бер катлы, гаять ышанучан, аны төп башына утырту бер нигә дә тормый. Алдау көнне бала-чага Миңсылу карчыкны һәр елны ягылмаган салкын мунчага җибәрә. Аныгы Гөлйөземне дә карчык үзенә тиң итеп тәрбия кылды. Ихтимал ниндидер сыйфатлар тоныклангандыр. Кайсылары икенчерәк юнәлештә берләнгәндер, тик шулай да кеше җанлылыгы, риясызлыгы, күңел ачыклыгы, ышанучанлыгы нәкъ әбисенеке кебек. Әтисе дә ипле, ярдәмчел, күренекле кеше иде. Фин сугышыннан кайтмады. Әнисен Гөлйөзем бик аз хәтерли. Озын кара толымлары гына күңеленә сеңеп калган. Үзенең дә чәчләре озын, бәлки шуңадыр. Гөлйөземгә 2 яшь чагында
әнисе баладан үлгән. Гөлйөземнең Заһид атлы егеткә кул тоттыруы турындагы хәбәр Миңсылу карчыкка да килеп ирешкән иде инде. Моңарчы ике арада бу хакта сүз булмады. Менә бүген җае чыкты, чөнки Заһидның оныгы белән сөйләшеп торганын күз кырые белән генә күреп алган иде карчык. Ат бәйләрдлеге бар микән җигетебезнең, дип читтәнрәк суктырды ул. Читләтеп әйтү аның фикерләү усулы, янәсе үз алдына сөйләнә. Чынында исә бу сүзләр турыдан-туры әңгәмәдәшкә юллана. Моны билгеле Гөлйөзем бик яхшы белә, ләкин беренче укны ул кабул итмәде. Ничек инде сөйгәнең турында әбекәең белән серләшәсең ди. Әткәсе чуар йөрәкле иде. Улы ничегрәк икән? Дип карчык икенче укны да җибәрәсе итте. Фәрештә үбеп үстергән кызлар Аллаһы бирса, тимер тәңкә таккан дип кенә егылып төшмәсләр анысы. Монысы инде күрсәтмә. Уклар явагына. Безнең заманда капка төбенә килгәнче яучы җибәрерләр ия. Карчык шул рәвешле мәсьәләгә үз мөнәсәбәтен белдерде. Бу Гөлйөземгә дә татлы хәбәр иде. Әбекәе яучы көтә икән ләбаса. Гөлйөзем чын-чынлап Киевгә чыгу турында уйлана башлады. Заһид ни килде егет түгел. Юкка вакыт әрәм итеп йөрмәс. Фронттан кайтканнар әнә ел бәрәкәтсез дип тормыйлар, башлы күзле булу ягын карыйлар. Заһид та сузмастыр мөгаен. Авылда бик күп еллардан бирле кабатланып килә торган бер сынамыш бар. Кызу печән өстендә, дөресрәге аның нәкъ кыл уртасында, төштән соң баш очында карга оясы кадәр генә бер болыт кисәге калкып чыга да, секунды минутында кабарып, киңәеп, бөтен күк гүмбәзен биләп ала. Искәрмәстән шатнап күк-күкрәп зилзилә куба. Ул юлында очраган чүмәләрне пыран-заран китерә. Кибән очларын кыйшайта, баш киемнәрен очыртып алып китә. Шуннан гарасаттына яңгыр башлана. Кешеләрнең кайсы кайда, бер ишләре кибән төбенә чүмәшә, икенчеләре арба астына пуса. Ләкин мондый яңгырдан котылып булмый. Ул куна килгән яңгыр. Куна килгән яңгыр мунча яңгыры. Кешеләр яшеренгән урыннарыннан чыга, инде кайтырга да була. Барыбер эшләп булмаячак. Лышма су булып, күшегеп кайтып керә печәнчеләр өйләренә. Күп тә үтми, авылдагы барлык мунчалардан дымык төтен сибелә башлый. Бу кичне халык чистарына, пөхтәләнә, хәзинәләрендә бары сыйланып та ала. Ә иртәгесен ялтырап кояш чыга. Яна эш башлана. Урак өстендә дә Худайның кодрәте белән кешеләр шул рәвешле хәл җыеп алалар. Быел ул җомга көненә туры килде. Мунчадан соң Гөлйөзем әбисенең сандыгын ачты. Гөлйөзем бәләкәй чактан ук сандыкта актарынырга һәвәс иде. Ә бу юлы максаты бөтенләй башка. Бирнә барлау. Моңа кадәр Киевгә чыгу уе башына да кирип караганы юк иде. Әпкәсе дә бар бит әле. Аны ничек итеп ялгызын калдырасың ди. Аннан китереп, авылда үз сәгатьләре сугуны өмет итеп ятучы өлкәнрәк кызлар да хәтсез. Алар ирек бирәме соң? Кая барсаң, бүлтерек дип мыскыл итергә генә торалар. Шулай да борыннарына чиртте Гөлйөзем. Хәзер кара киеп йөриләр. Кулларыннан килсә, тотып ашарлар иде. Сандыкны ачкач, яна бер шатлык кичерде Гөлйөзем. Әбекәсе һәммә нәрсәне бертөкләп җыештырып куйган икән ләбаса. Үзеннән, Гөлйөземнең әнисеннән калган әйберләр. Чуклы чәчәкле сөлгеләр дә, челтәрле тәрәзә пәрдәләре дә, ястык мендәр тышлары да, чыбылдык та, чаршау да бар иде монда. Кеше соңгы урын җиренә кадәр ашлыкка, бәрәңгегә алыштырганда, әбекәсе ничек итеп саклап калган бу чаклы байлыкны? И әбекәй, әбекәем, әбекәшәем. Яучыны бик әзерләнеп көтәсең икән бит, кадерлем минем. Күрше кызы Хафизә калайчы Мари егетенә ябышып чыккач, яучы кидерлеге булмагандыр мискенкәйнең дип сөйләнгән иде. Кызым, сиңа әйтәм, киленем, син тыңла дигәндәй, чынында бу сүзләр аңа төбәлгән булган икән ич. Яучысыз чыкма янәсе. Яучы килү зур мәртәбә ди бит әбекәсе. Сайлаган затын үз иткән, яраткан ир егет аны хөрмәтләргә, ил кавым алдында абруен күтәрү турында да кайгыртырга тиеш. Яучы җибәрү шуның бер билгесе. Гөлйөзем ияген учына салып, татлы хыялларга чумды. Авылда үткән туйларны күз алдыннан үткәрде.
Кызыл туйда күрде бит әле ул. Мәхсумҗан белән Миңнеҗамалныкы иде. Сугышка кадәр инде. Кәләшне атлы Кашавайда алып кайттылар. Паратлар да күп иде. Һәммәсе матур итеп бизәлгән, дугаларында, тәртә башларында сөлге тастымаллар җилферди, җиз кыңгыраулар зиңгелди. Нинди җырлар җырладылар әле ул чакта? Күп иде инде алар. Моңлылары да, шаяннары да, берсе әле дә хәтерендә. Мәхсумҗан да эшчән, Миңнеҗамал да эшчән, Мәхсумҗан бигрәк эшчән, түлке аркасы шешкән. Моны Шәмсетдин исемле абзый үзе чыгарган иде. Мәхсумҗан үпкәләмәде, көлде генә. Хәзер әнә клубта гармун уйнап йөри. Хатынын ташлады, бер яшь солдаткага йортка керде җүнсез. Туйлары тамаша булган иде. Колхоз үткәргән иде. Миңнеҗамал апа акка салу бүләгенә бик матур шигүле күлмәк биргән икән дип сөйләделәр. Колхоз районда чиктергән имеш. Булгандыр. Кулы чулак ишаның. Элек тә дуңгыз карый иде, хәзер дә шул эштә. Әбикәсе әйтә, ризалык бүләген Кәләш үзе чигәргә фарыз ди. Гөлйөземнең менә кулъяулыклардан башка үзе чиккән берсе дә юк. Бик чигәр иде. Чигә белми ул. Ситсасын каян аласың, җипләрендә табармын диме? Хәзер Кәләшләрне дә алдын атлар белән алып кайтмыйлар. Сугыш бетте бетүен, бәлки рөхсәт итерләр. Заһид командир кеше. Күр син аның кайышларын, аелыгына да ике телле. Җиз аел. Шимбә көнне Заһидны районга чакыртып алдылар. Кемдер минем ял итүне күпсенә дип уйлады ул. Әмма күңеленнән сөенеп тә куйды. Димәк, ул кирәк кеше, аерым исәптә тора. Сәркәтип кыз аңа кайсы бүлмәгә керергә икәнен әйтте. Ишекне ачкач аптырап китте. Зур имән өстәл артында кукраеп дусты Гафур утыра иде. Әйдә якташ, уз дип каршы алды аны. Заһид Гафурны һаман хәрби киемдә күрергә күнеккән иде. Ә ул кара костюмнан ак күлмәк, зәңгәр галстук. Курчак кебек киенгәнсең, диде Заһид. Әй, галстугына һич күнегә алмыйм, муенны кыса. Такмасың? Бюрода кисәттеләр. Райком работнигы галстуктан йөрергә тиеш, диделәр. Кем инде син? Оештыру партия бүлеге мөдире итеп расладылар. Кадрлар белән эшләү минем карамакта. Менә сине дә чакырттым әле. Нинди камыт кидермәкче инде? Гафур өстәл өстендәге кагазьләрне бер читкәрәк шудырып куйды да, җөнтәс кашларын җыерып Заһидка карап торды. Бу инде саф райком стиле. Әңгәмәдәшең кайда килгәнен, кем белән эш иткәнен беләме? Шул ук вакытта кисәтүдә сорауны килгән кеше түгел, райком вәкиле биде. Бу хакыйкатьне төшенмәгәнрәк бәндәне бик тиз акылга утырталар. Тегесе райком яныннан үткәндә бүреген салып сәламләр хәлгә җитә. Гафурның әле булай ук кыланырга чамасы юк. Башы керсә аяга кермәгән дигәндәй, үзе дә яшь кадр. Шулай да җаен китерергә маташа. Райком түрәсенең тагын бер сыйфаты бар. Ул да булса, һәр урынга үзе ышанган кешене кую. Беренче секретарь бу хакта Гафурга турыдан туры әйтте. Сине Кызыл көч колхозына председатель итеп тәкъдим итәргә уйладык. Монысы да райком стиле. Анда берәү дә мин дип сөйләмәс, без дияр, диде Гафур ниһаят. Көтелмәгән бу тәкъдимнән Заһид телсез калды. Гафур моны үзенчә аңлады. Әйе, диде ул. Колхоз бәләкәй якташ. Тик бит синең үзеңнең дә тәҗрибәң юк дәрәҗәсендә. Син чынлапмы? Диде Заһид. Бу йортта якташ уйнап сөйләшмиләр. Мин ул йөкне тарта алыр дип исәплисеңме? Батальон командиры өчен 50 йортлы колхозның авырлыгын әйтер идем инде. Шулайдыр да, форсаттан файдаланып калырга кирәк якташ. Мондый тәкъдим гел булмас. Заһидны авылга кайтарып тормадылар. Үгезне мөгезеннән тоту хәерлерәк дигәннәрдер инде. Кызыл көчне якын тирә авыллардан бүленеп чыккан хуҗалыклар төзегән. Урыны матур, уңайлы, якында гына урман, нәкъ авыл уртасында түгәрәк күл. Тирән, чиста, балыклы. Шәйгә кайткан арада да ир-ат балык каптырып ала. Кызы урак өстендә колхоз башлыгын алыштыру гадәти хәл түгел. Шуңа күрә Заһид күңеленнән халык тузыныр, һич югында ризасызлык күрсәтерләр. Кабаланмыйк, уеныш түгел диярләр дип уйлаган иде. Ник бер икеләнү белдергән кеше булсын, барысы да бердәм рәвештә кул күтәрде. Хәтта элекке рәиснең ни өчен алынганы, кая урнашачагы турында да кызыксынучы табылмады. Аннан колхоз мөһерен райкомда ук алып калган булганнар икән. Заһид баш аягы белән эшкә чумды.
барысына да җитешергә тырышты. Атна дигәндә райкомга өстеннән шикаят барып төшкән иде инде. Хәл булай булды. Ашлык сугу агрегаты машинисты фронтовик Галәүнең ярасы тишелеп аккан. Көне-төне аяк өстендә эшләү авырга туры килгән ахры. Шуның аркасында эш тукталган. Заһид ындыр табагына килеп җиткәндә атлар да, кешеләр дә тик тора иде. Нинди безобразие бу? Ник туктадыгыз дип кычкырды ул килешкә. Галәү чирләде, диде бер хатын. Ул үлеп тә китәр. Машинист булмагач без нишлик? Басыгыз урыннарыгызга, дип бакырды Заһид. Живо! Ул тәмам чыгырыннан чыккан иде. Чөнки иртәгәге көнне райком Кызыл Олаулар көне дип игълан итте. Ә монда агрегат тик тора. Ә ул ашлыкны төне буе илисе дә бар. Заһид җәт-җәт кенә кара пиялалы күзлек киде, кулларына озын кунычлы брезент перчаткалар элде, малайлар да ниһаять атларын җигеп бетерделәр. Ул гаскәрен һөҗүмгә күтәргән командир кебек бөтен тавышына «Марш!» дип кычкырды. Фронт кырындагыча ура авазлар яңгырамаса да, атлар салмак кына кузгалып китеп, тора-бара шактый җитез атлый башладылар. Агрегатның шкифы башта түбәннән очкан самолет шикелле гүләп әйләнде, аннан соң бу гүләү нәзекләнә тоташ сызгыруга күчте. Барабанны гүя кадаклап куйганнар. Хатыннар каш астыннан гына Заһидны күзәтәләр. Барабанны да кузгатып җибәрә белмәгән көенчә, ничек итеп ашлык суктырыр икән бу янәсе. Заһид үзен сынаганнарын төшенеп алды, әмма агрегатның ни өчен эшләмәвен үтерсәләр дә әйтеп бирә алмас иде. Атлар йөри, шкиф үкерә, барабан гына әйләнми. Ниндидер кызган истә чыга башлады. Ул күзлеген салып, ярдәм итегез дигәндәй, як-ягына карангалап алды. Ындыр табагындагылар башлыктан үчен кайтардылар. Инде бурынына чиертергә вакыт җитте. Барысы эчендә сөйләүче, әлеге телчән хатын шкиф белән барабанны тоташтырган киң калын брезент каешны кулы белән җайлап кына шудырып җибәргән иде, сызгыру да тынды, очлы-төшле барабан хәрәкәткә килде. Аның белән бергә ашлык сугу машинасының һәммә механизмына җан керде. Кайсы бөтерлә, кайсы талкый, кайсы җилгәрә. Менә шулай, иптәш председатель. Заһидның кулына көлтә тоттырдылар. Ул аның башаклы ягын барабан авызына кертеп җибәрде. Әлбәттә, ипләбрәк, салмаграк эшләргә кирәк иде моны. Чөнки әнә барабан тамагына сөяк утыргандай гыжлап алды. Күрәсең, бу кадәр калҗаны бер юлы кабып йотарлык чамасы юк иде. Шулай да ютәлли булса да сөякне уздырып җибәрде. Заһид та хикмәтнең нәрсәдә икәнен төшенеп алган иде инде. Көлтәне учмалап, җәйбрәк тамыза башлады. Эш акырынлап көйләнде кебек. Аның хәтта тирә-юньгә күз төшергәләп алырга да вакыты кала башлады. Сул кул ягында ике хатын, кырыдагысы көлтәне эләктереп ала да күршесенә суза. Тегесе урак белән көлтә бавын кырт итеп кисеп, Заһидка таба шудыра. Кулларына күз дә иярми. Яулыкларын каш өстенә үк төшереп бәйләгәннәр. Битләрен тузан баскан, күзләре генә ялтырап тора. Машина гули дә гули. Әлдән-әле ат кугучы малайлар чыбыркы шартлата. Шул арада кайсысы кычкырып җырлап җибәрә. Шушы җанлы манзара төнге пароход тавышы кебек күңелгә ниндидер ашкыну, күтәренкелек, ышаныч исти. Үзеңнең көчеңне, кирәклегеңне тоясың. Ләкин тора-бара куллары талды. Биле катты. Ничек түзә икән бу хатын-кыз дип, аларны кызганып та куйды. Аның халәтен ярдәмчеләр дә сизеп алган иде булса кирәк. Үзара күз кысышып алдылар да хәрәкәтләрен тизәйттеләр. Заһидкә дә калышырга ярамый, чөнки көлтәгә күмелеп калачак. Ул да шул тизлекне алды. Акрынлап тәне язылды, бераздан инде кул-аякларының кайда икәнлеген дә онытты. Ындыр табагындагы шау-шу караңгы төшкәч кенә тынды. Заһид арыган иде. Шуңа күрә авылга кайтып тормады, көлтәгә башын салып, шунда гына йоклады. Иртәгесен аны райкомга чакыртып алдылар. Шул Гафур инде. Ашлык суктыру синең эш түгел, диде ул кырыгына. Синең вазифаң колхоз күләмендә эшне оештыру. Монысы бер. Икенчесе четреклерәк. Тагын нинди гаеп тагасың? Ындыр табагында үзеңә мәткә тапкансың. Бөтен кеше алдында йоклагансың. Заһид шаркылдап көлеп җибәрде. Көлке түгел бу якташ, дип каршы төште аңа Гафур. Бюрога барып җитсә, эшең харап. Минем кем белән йоклавымда берәүнең дә эше юк. Үзең әйткәндәй монысы бер. Икенчедән, андый хәл булмады. Булса, синнән яшереп маташмас идем. Бу фронт түгел.
диде Гафур, итәкләреңне җыеп йөрергә туры килә. Каерда җиткерделәр соң әле бу мәгълүматны? Күрәм, разведкаң яхшы эшли. Зарланырлык түгел. Заһидкә әлеге вакыйгага кадәр авылдагы бөтен кеше бер төсле булып күренә иде. Басынкы, риясыз, сабыр, тыңлаучан. Һәммәсенең үз хәсрәте, башкаларда гамнәре юк. Баксаң, эшләрендә ут кайный икән. Мыштым булып тыйлалар гына икән. Җае туры килсә, чагарга да күп сорамыйлар димәк ки. Буларның барысы да яшертен эшләнә. Сиңа да яхшы атлы булып күренә, тегеңгә дә ярый. Нәкъ ике яклы пичак. Менә син шуннан соң ышан кешегә. Нишлисең? Җавап чарасын күрергә туры килдер дигән нәтиҗәгә килде Заһид. Кунак ашы, кара каршы. Шул көннән башлап Заһид колхозда ярым хәрби тәртип кертте. Иртә таңнан колхозчыларны стройга тезә, бурыч куя. Кич үтәлешне тикшерә, нәтиҗә ясый. Ашау-эчү, эш барлау, эштән туктау әмер белән генә башкарыла. Бригадир, ферма мөдире, агротехник аның ярдәмчеләре сыйфатына кешеләрне карап эшләтәләр. Өстәвенә өлкән колхозчы вазифасын кертте. Үзләре җитешә алмаган җирдә алар җаваплы. Гаепле кешегә шул ук көнне бөтен халык алдында җәзасын да бирәләр. Беренче тапкыр шелтә, аннары хезмәт көнен кисү, штраф. Заһид халыкны учына йомарлады. Бер шимбәдә дәүләткә икмәк тапшыру буенча киңәшмә җыйдылар. Заһидның исемен телгә алмадылар. Яшь әле, бераз тәртә арасына керсен дигәннәрдер инде. Башкаларны теттеләр мәгәр. Заһидның авылына кайтканы юк иде әле. Вак-төяк әйберләрен дә алып киләсе бар. Шуңа күрә киңәшмәдән соң туры меңнәргә юнәлде. Ул кайтып кергәндә караңгы төшеп килә иде инде. Ашады, эчте дә клубка менеп китте. Исәбе Гөлйөзем белән очрашу иде. Тик кыз анда күренмәде. Турдан-туры өйләренә барырга булды. Һәм килә-килешкә капканы да ачып тормастан читан аша гына сикерде. Калганы ләззәтле илаһи бер төш кенә кебек тоелды. Ниндидер ак күбәләк ишеп килде дә аның җилкәсенә кунды. Ул каурый сыман җиңел дә иңнәрне сыгардай авыр да иде. Заһидның сулышы кысылды. Каны кайнар дәрәҗәгә җитеп, тиресенә сыеша алмас хәлгә килде. Заһид абый, мин сине көттем дип пышылдады ак күбәләк. Гөлйөземем минем, җаныкаем. Әбекәй сизә күрмәсен Заһид абый. Заһид кызны күтәреп алды да пешәнлектәге урын өстенә китереп салды. Шашып, онытылып сөйгәнен үбәргә тотынды. Куллары Гөлйөземнең күлмәк эченнән тырпайган күкрәк алмаларын капшады. Аннан түбәнгә шуышты. Гөлйөзем нидер әйтергә теләде, ыңгырашты, ярдагы балык кебек шәбәләнеп карады, әмма егетнең теләпчән иреннәре аның иреннәренә сөлектәй береккән иде. Гөлйөзем үзе дә моңа кадәр бер кайчан да кичермәгән, бары тик хатын-кыз табигатенә салынган эчке бер авазның ымсындырып торуыннан гына гыманлаучы серле рәхәтлек кичерә иде. Әлеге аваз аның аек акылын да, яшь кызларга хас иялчанлыгын да, мәртәбә абруен да, барысында күмеп китте. Ул дәрья сыман ябырылган ташкын алдында көчсез иде инде. Гәүдәсе соңгы тапкыр дугаланып алды да хәлсезлегеннән сыгылып төште. Шушы дәртле, ләззәтле рухта алар тагын берничә тапкыр очраштылар. Бу дуенның ахыры турында Заһид кына түгел, хәтта Гөлйөзем дә уйлап карамады. Мәхәббәт аның күзләрен тәмам томалаган иде. Туып килүче улы мәхәббәтнең тәүге хиссияте сөйгәнеңә фанатикларча баш ию. Мәхәббәт үзе сөйлаган затны күкләргә чөя, аңа башка бөтен кешедән айырып дөлдөл канатлары куя. Бу илаһи затның һәр сүзе бәхет китерә, күз карашы шатлык булып балкый. Гөлйөзем дә менә шушы йөгәнсез халәтне кичерә иде. Заһид утка кер дисә утка, суга сикер дисә суга ташланырга әзер иде ул. Аларның яшерен күрешүен әлеге авылда белмиләр иде. Чөнки Заһид төнне белән генә кайтып китә. Ай күрә, кояш ала. Шулай да Миңсылу карчык нидер сизенә иде булса кирәк. Гадәтенчә төрттөреп кенә әйтеп куймасынмы? Кызгыннар күренгәли димме? Чебешләрне харап итмәсә ярар ие. Нинди кызгыннар ул әбекәй? Диде Гөлйөзем, янәсе бу төрттүрү аңа кагылмый. Гыйффәтен саклый алмаган кызларның урыны тәмуктә булыр ди, дип карчык чөен суга бирде.
Гөлйөземнең әлеге һиммәтле сүзне моңарчы ишеткәне юк иде. Шулай да мәгънәсенә төшенде. Иялды да соң, ниндидер шөгыль табып, өйдән үк чыгып китте. Шунда гына ул үзенең нинди зур мәсхәрәгә төшүен аңлады. Җә Ходаем, үзең ярлыкка дип ачынды Гөлйөзем. Ниләр булды соң миңа? Туйга кадәр егеткә тәнен күрсәткән кыз рәтле кызмы инде җә? Заһидкә ул бертөк тә шикләнми. Акыллы ул, гадел, сүз кешесе. Әлбәттә, яучы да җибәрер, туйлап та алыр, аннык кына хәле бардыр. Әнә, урынга да куйдылар. Ходай кушса, председатель хатыны булып, тарантасларда гына базарларга йөрер әле. Әйе, Заһиде аны читкә этәрмәс. Андый кансыз түгел лә ул, үзе башлады ич. Куна башлаганнан бирле гел шунда үрелде. Юк. Заһидның чыпчык бурыны кадәр дә гаебе юк. Бүтән гаеб үзендә. Тыйыла алмады. Шушы көннән башлап Гөлйөземнең тормышы олы газапка үрелде. Башында гел шушы уй. Ятса да, турса да, бер генә минутка да исеннән чыгып тормый. Заһидны да бу юлы элеккечә көлеп елмаеп түгел, үксеп каршы алды. Егет ни булды дип аны кычагына кертмәкче иде дә, Гөлйөзем читкә тайпылды. Заһидның авызы борыны җимерелде. Мин сагынуыма чыдый алмыйча куш кебек очып кайткан булам, диде ул. Монда безне көтмиләр дә икән. Гөлйөзем яшь тулы мөлдерәмә күзләре белән егетенә тутырып карады да, Заһид абый, мин куркам дип пышылдады. Җүләрем, диде Заһид, ләкин юатырлык сүз тапмады. Тизрәк яучы җибәр, Заһид абый, зинһарлар өчен, диде Гөлйөзем. Аның башка юлы юк иде. Кимәсе кумда иде кызның. Шуңа күрә дилбегәне үз кулына алырга мәҗбүр булды. Заһид тәмәке кабызды. Яучы турында сүз чыккач, эшләр хөрти икән дигән уй башына бәрде аның. Башлы күзле булу әле аның планына кермәгән иде. Сүз дә юк, кыз чибәр, әмма белемсез гади крестьян заты. 1-2 елдан арыш капчыгы кебек җәйлеп, ел сайын бала табып ятачак. Ә бит аның хыяллары бөтенләй башка, укырга, кеше булырга тиеш ул. Сугыш аны алгы рәткә чыгарды. Бу мөмкинлектән файдаланмау диваналыкка тиң. Йоклаган бер кызга өйләнергә төрек солтаным әллә? Чигенергә, тактиканы үзгәртергә. Шуны күңеленә беркетеп куйды Заһид. Шыпырт кына, сиздерми генә уенны үзгәртәчәк. Ипләп, җайлап, тавыш-тынсыз гына. Ул инде хәтсездән Гөлйөземгә ни дә булса бүләк итәргә йөри иде. Моны хәзер шушы минутта эшләргә кирәк дигән нәтиҗәгә килде. Гөлйөзем, диде серле, йомшак тавыш белән. Күзләреңне йомар, җанашым. Ник, Заһид абый? Йом инде, бәгърем. Заһид сәгатен кызның беләгенә кигерде. Гөлйөземне гүя алыштырып куйдылар. Йөзе, күзләре, бөтен тәне нур булып балкыды. Ул кулына тәти уенчык төшкән сабый сымак мөкиббән китеп, сәгатне әле колагына куеп текелдәвен тыңлады, әле ялык-йолык килгән шума өслеген песи баласын иркәләгәндәй сыпыргалаштырып торды. Сәгате шәп иде, сәгатеннән дә битәр сөйгәненең вәгъдәсе канатландырды аны. Әйе, бүләкне ул вәгъдәләшү билгесе дип кабул итте. Димәк, тиздән яучы киләчәк. Моннан да зур бәхетнең булуы мөмкинме соң? Бүләк алмашуга Гөлйөзем үзе дә әзер иде. Инде күптән кулъяулык белән тәмәки янчыгы чигеп куйган иде. Җепләрен дә юнәтте, ситсасында. Ходай мәрхәмәтеннән ташламасын инде, Заһид абый, бәхетле тормыш насип итсен, я Рабби, дип ул бүләген егетенә сузды. Заһид шул китүеннән суга төшкән таш шикелле югалды. Гөлйөзем ни уйларга, ни дип юрарга да белмәде. Башта ул вакыты юктыр дип үзен юатты, ләкин Габидулла картларга кайтып китүен ишеткәч, йөрәге өзелеп төшкәндәй булды. Ничек ала инде? Җаны кебек күрә ләбаса ул Заһидны, көч-куәтеннән килсә, тыннары белән суырып алыр иде. Элекке шикелле оялып, кирләнеп тә тормас иде. Кычып алыр иде, иркәләр иде, иркәләнер иде. Беләйш Гөлйөземнең аны ничек яратканын белә. Кайтып та хәлен белмәгәч, нинди мәхәббәт, вәгъдәләшү буласың инде бу. Кыз белән егет кенә түгел бит алар хәзер. Тиздән әти белән әни булачаклар. Гөлйөзем бу хәләтне көннән-көн ныграк тоя. Эче мамык тутыргандай, тыгызланганнан тыгызлана бара. Килеш килбәте үз-үзен тотышы салмакланды.
Элек такта яргыннан да кызык табып көлә иде. Хәзер көләр җиреннән дә тыелып кала. Ашауны да талымлый башлады. Яшьтән үк балыкны өнәми иде Гөлйөзем. Бер көнне, әйтсәң адәм ышанмас, 7 төн уртасында балык ашыйсы килүдән уянып китте. Опты, корбан, шигә ише юньле балыкка кысса бер хәл иде. Юк, бисе дә санламый торган шәнти бармак буе шалтын тили иде күңеле. Тұрып, су ішіп қарады, файдасы тимәді. Әйіртен сөн буена төшеп, балык каптыручы малайлардан хәйләли онлап шалтын юнәтте. Аны әбисеннән яшырып кенә пешереп ашады. Буларына гына түзәр иде әле. Заһитны ничек күрергә? Үзенә кирәк чакта төн урталарында кайтып җитәр иде. Гөлйөзем, син хур кызы, дөньяда иң татлы җан дия иде. Хәзердә шундый юк иш, һич тә үзгәрмәде. Әллә ялыктымы икән? Бәлки Гөлйөзем күз яшьләре белән аның күңелен кайтаргандыр. Бер ара ул Заһитны энәсеннән җибенә тетеп сала. Шунда ук мехрибансызлыгы өчен үзен-үзе битәрли башлый. Кем инде шулай Ходай насыйп иткән ирен, карынында нарасын йөрткән иң кадерле, иң изге затын рисвай итә ди. Үзе соң, үзе. Нигә соң ул кыш теле кадәр генә булса да хәбәр салмый? Китсәнә, урак өстелә баса, Гөлйөземнең йөзләре яктырып китте. Карагыз сана бу үчәләк бай бишәгә. Алланың кашка тәкәсе диярсең, гел үз мәнфәгатьләрен генә кайгырта, янәсе нигә кайтмый да, нигә килми? Уттай эш өстендә ничекләр итеп колхозын ташлап китсен соң ул? Председательлә баса. Җә Ходай, пәйгамбәр акыллары бир Заһитыма, эшләре гел уң булсын я Рабби. Гөлйөзем батканда саламга тотынган кеше кебек теше тырнагы белән әлеге сәбәпкә ябышты. Бу аңа ышаныч, күңел тынычлыгы бирде. Шул рәвешле атна-ун көн үзен юатып торды. Тик акрынлап янә элекке борчулары әйләнеп кайтты. Чөнки күмәне зурая, эшен ничек кенә кысып бәйләмәсен, тиздән аны яшерү мөмкин булмаячак. Түзәрлеге бетте. Һәм көннәрдән бер көнне Заһитны эзләп үзе юлга чыкты. Авыл басуларын үткәнче ул бур кеше сыман кача-поса аулагырак җирдән барды. Шык суыннан күлмәк итәкләре салынып төште, ыйыклары маммачыланды. Аларны салып сыгарга туры килде. Әмма кызыл кичкә якынлашканда барысы да кипкән иде инде. Кояш иртәдән үк куырагына. Үлчәп карасаң, Гөлйөземнең йөрәге кояштан да артыграк куырадыр әле. Ничек күрешерләр? Килештерерме Заһит аның килүен? Комачаулап йөрисең дип әрләп ташламасмы? Юк, Аллам сакласын. Шуны да аңламаска тилбәрән орлыгы ашамаганла ул. Аңа бер кәлимә сүз җитә. Кысыр хәсрәт белән йөрмә җанашым дисен. Мин сине алам дисен. Гөлйөзем шундук борылып китәчәк. Фатирына да кирип тормаячак. Никахсыз йоклау, зина кылу дигән сүз. И Ходай каем. Нигә генә шундый гынахларга тарадысың? Әбекәем белмисең генә, бигрәкләр дә авыр бит. Ничекләр үтеп китим икән бу сират күперләреннән? Гөлйөзем буасы йырылган инеш шикелле тәмам таралды. Ул инде хәтта кая баруын да оныткан иде, аяклары гына үзеннән үзе атлый. Шуңа күрә артыннан атлы кеше куып җитүен сизмәде дә. Эй, хыялый, кичәге көнеңне эзлисеңме әллә? Дип кычкырды кемдер. Гөлйөзем башын күтәрде. Аңа аппак халат кигән алтын тешле хатынмы, кызмы тикәлеп карап тора иде. Йөзе кабарынкы, иреннәре калын, зур. Әмма үзенә бик килешле. Җә, диде ак халат. Нигә борыныбыз салынды? Сөйләп җибәр. Юк, булай гына, арганга гына дип ялганлады Гөлйөзем. Кая барасың булай? Кызыл көчкә булса утыр. Мәшәкатьләнмә, апа. Эшем ашыгыч түгел минем. Җә, кыенсынма, утыр, диде юлаучы. Җәяү йөрүнең җәфасын үзем дә бик яхшы беләм. Заһитчиккә рәхмәт. Председателебезгә дим. Егет кеше. Заһит? Бу тәти кыз авызыннан сөйгәненең исемен ишетү Гөлйөземнең булай да нәүмизләнгән күңеленә шом салды. Ничек әйтә бит әле? Заһитчик диме? Ак халат үзе дә сагайып калды. Гел елмаеп торган иреннәре җыелып, түгәрәк кринделгә ошап калды. Инде тулысы белән 30-ны биреп була иде. Елмайганда көлгәндә генә яшь күренә икән. Заһитне беләсеңме әллә, кызый? Дип ак халат Гөлйөземгә кадалды. Таныш, әйе беләм. Каян беләсең? Безнең авылны кыла ул.
Ак халатның йөзенә яна елмаю белән бергә яшәрү кайтты. Анысы гына ярый, диде ул. Әгәр дә үземә каратам дип йөрсәң, бел карчыга кебек шукып бетерәчәкмен. Фронтовичка мин, төшендеңме? Фронтта булдыгызмыни, апа? Дип Гөлйөзем сүзне икенчегә борды. Госпитальдә эшләдем. Фронтның да иң авыр җирендә. Бу авылда вакытлыча гына. Райбольницада урын бушауга шунда очачакмын. Операционный сестра мин, монда карт-коры күзеннән кылчык чүпләтәләр. Әнә бер мудагының күзенә көн сайын кылчык кадала. Әле дә ындыр табагыннан кайтып килешәм. Шәфкать туташы кычкырып җырлап җибәрде. Өй артында шумыртым бар, яннарында шияләр, ләкин җырын ярты юлда өзеп, элекке эзенә төште. Заһитчикка кармак салган любойыгызның бугазыннан алачакмын. Мин аны бер кемгә дә бирмим, дип дилбегәсен тарткалый атын куалады. Тимер күчәрле җиңел арба килтерәп алга омтылды. Гөлйөземнең зиһене чуалды. Ул инде Заһитның ни өчен читләшүен аңлап алган иде. Бу бытбылтык кыз чыннан да ат дилбегәсен генә түгел, егетнең үзен дә кулында кысып тота иде күрәсең. Бәлкем шапырынган гынадыр. Ничек кенә булмасын, Заһит аңа хыянат иткән инде. Югыйсә, качып йөрмәс иде. Хыянат. Ике яклы пычак икән. Юха йылан, дип аңгырашты Гөлйөзем. Ничек тасма телләнгән булды. Яратам имеш, синсез тормыш юк имеш, ялганчы. Шул ике йөзле хәйләкәрне Рафиска алыштырды бит. Үзе дә инде. Рафис мискенем очрашкан сайын күзләрен мөлдерәтеп карап кала. Бу кылтыкның борыны шидә, әфисәр имеш. Хурум итекләр генә киеп йөри имеш. Кимәгәе. Әйткәннәр иде аны. Биш бүкәндә дә бер марҗа белән чуала дип хак булган икән. Айгыр. Туймаса да туймый икән азгын. Гөлйөзем уйларының кайнарлыгына чыдаша алмыйча, юртып барган аттан җиргә сикерде. «Эй, хыялый 99!» дип кычкырып калды аңа ак халат. Гөлйөзем юл тузанында ауный үксеп еларга тотынды. Үзе елый, үзе сөйләнә, гүя хат яза. Уф, үләм. Ничекләр түзим бу хурлыкка, кая барыйм, кемгә сөйлим? Җаныкаем, минем Заһитым, яратам бит мин сине. Бик яратам. Аякларыңа ултан булырмын, ташлый гына күрмә, гомерлек кайгы салма башкайларыма. Синнән башка ышанычым да, таянычым да юк минем. Әбекәй белән икегез генә якын кешеләрем. Әбекәйсез әле яшәп булыр. Җә Ходаем, ниләр генә лыгырдым мин. Синсез юк. Бәгърем минем. Зинһарлар өчен бер сүзеңгә каршы килмәс идем. Ниләргә кирәк булды соң сиңа ул ак халатлы ирдәүкә, үзе сүгенә, үзе мактанчык. Заһиткаем, акылыңа кил, син үзең түгел, шул ирдәүкә җибәргән җиннәр саташтыра сине. Үзең бик мехрибанлык эшләп аса син. Шул тимертир җиннәреңне уяткан синең. Аллаһ буйырса, Бәдерниса абыстайдан дога эшкертеп алырмын. Ничек тә 10 күкәйгә ризалаштырырмын мин аны. Башкалардан 20-шәрне сорый ул, әмине тыңлар. Ник дисәң, кыш көне су ташыйм мин аңа. Бик рәхмәтләр әйтә. Сүзенне аяк астына салып таптамас, әллә бөтенләй бушка да язып бирер. Заһитым минем, беләсең инде, ничекләр авыр миңа, авыр гынамысың, бик авыр. Уйлый күрмә тагын дөньядан зарлана икән бу дип, юк, билгесезлек җанымны ашый минем. Эй, хыялый, ни мыгырданасың анда? Ак халат кулларын касыгына таянган хәлдә, тимер тешләрен ыржайтып, күзләре белән Гөлйөземне ашый иде. Кем бу ак халатлы кыз? Нишләп йөри ул монда? Үзе ни сәбәпле юлда ауный? Гөлйөземнең башында шушы уйлар чатнап алды. Ак халат һөҗүмгә күчте. Сарык бәрәне кебек гөнаһсыз күренергә тырышсаң да, нинди чабата киеп йөргәнеңне бер күз сирпүдән аңладым мин, чибәркәй. Көтүдә көтәсең, йонда тетәсең, дип ак халат аны чәч тулымнарыннан эләктереп алды да, теш арасыннан гына утлы сүзләрен чәчте. Урындагы мөхтәрәм кешеләрне аздырып, сифилис таратып йөрисең мәллә син. Хәзер үк милициягә илтеп тапшырам, сволочь. Ну, кемгә әйтәләр? Кире уйлаганчы марш, ычкын моннан. Тагын бер очратсам, үзеңне чыгып чыгарырмын. Ак халат Гөлйөземне типкәли куып җибәрде. Бу вакыйгадан соң 3-4 көн үттеме, юкмы, Гөлйөземне идарәгә чакыртып алдылар. Ындыр табагына җибәрмәгәннәр, ашыгыч хәзер үк кайтып җитсен дигәннәр. Шидә сыймас чакта нинди идарә инде ул дип
ризасызланды Гөлйөзем. Чөнки суылган ашлыкны глубинкага сала башлаганнар иде. Загат Зернодан килеп, колагына киртләделәр. Бу дәүләт ашлыгы, дымлылыгын да, чүбен дә әйбәтләп тикшер, башың белән җавап бирәсең дип кисәттеләр. Шуларны без әйткәнчә башкарып чыксаң, акчалата, хезмәт хакы да түләячәкбез диделәр. Бу хәбәр Гөлйөземнең күңеленә аеруча хуш килде. Заһид белән ярашышып куйсалар, туй чыгымнарына бүләк мазарга бик ярап куяр иде ул акча. Колхозда сукыр бер тиендә төшмиш, акча түгел, икмәге дә юк. Шуңа күрә бу төшемле эшне яртыгына сәгатькә дә кешегә калдырырга бик шикләнә иде Гөлйөзем. Тик ни хәл итмәк кирәк, идарәдән узып булмый. Юлга чыккач кына шигәсенә кан бәрде. Кем чакырта икән соң аны? Ни хаҗәткә? Әллә теге тимер теш бер тузак кырамы? Милиция белән янаган иде ич. Шул мәрәкә белән чакыртсалар, ни әйтер ул? Ничекләр йырып чыгар? Үтерсәләр дә Заһидны бутамыйм дип тәкрарлап куйды Гөлйөзем күңеленнән. Авырын гына сизмәсеннәр. Врач фәлән дип тотынсалар нишләр икән? Юк, Ходай сакласын, башын кистерсә кистерер, әмма дә итәк астына чит кеше кертмәс. Заһидтан ары бер әдәмнең дә аңа сүкәлергә хакы юк. Әнә шулай шумлану, икеләнүләр белән ачты ул идарәнең ишеген. Анда күзлеген борын очына гына элеп, хисапчы бер ялгызы гына чут тартып утыра иде. Әйдүк кызым, әйдүк дип каршы алды ул аны. Кешеләр юкмы ни Мәхсүф абый? Диде Гөлйөзем аптырабрак. Бәй апай, мине кешегә дә санамыйсыңмы әллә? Дип бухгалтер алдындагы кәгазьләрне өстәл читенәрәк итеп куйды. Гайб итмә инде Мәхсүф абый. Әллә нигә каушап киттем, диде Гөлйөзем. Аңладым кызым. Син мөгаен председатель мазар чакырткандыр дип уйлыйсыңдыр, шулаймы? Әйе шул. Хисапчы күзлек өстеннән генә кызга карап алды да сүзен дәвам итте. Ярый сеңлем. Күп сүз бузау имезә ди. Эшкә керешәйек. Менә нәмәстә. Үзең күреп торасың, минем арба сүтелеп бара, иншалла, сүтелеп бара. Иншалла, эшләмәдем түгел, эшләдем. Инде тизгенне яшьләр кулына бирергә дә вакыт җиткәндер. Кыскасы, Пучыда шутаутлар курсы ачыла икән. Сине шунда укырга җибәрергә булдык. Уку октябрьдә башлана. Документларын хәзер үк сорыйлар. Гөлйөзем идарәдән атлап түгел, очып чыкты. Әйтерсең лә канат куйдылар. Ул элек тә уку турында хыяллана иде. Күрәсең, фәрештәнең амин дигән вакытына туры килгәндер. Ул әлбәттә теге тимер теш кебек масаип йөрмәс, кешеләрне ихтирам итәчәк, тиң күрәчәк. Иллә дә мәгәр татар марҗасына үз өстеннән көләргә ирек бирмәс. Син безнең тирә кешесе түгел дигән була. Янәсе культурнай. Алайга калса, культурнай кешенең авызында шундый кабахәт сүзләр була димени. Әнә укытучылар ничек ипле итеп сөйләшәләр. Гафу итегез, хәерле көн. Хәзер менә Гөлйөзем дә шундыйлар рәтенә керәчәк, Аллаһ буйырса. И Заһид сөенер инде. Сөенмичә, авылда укымышлы хатын-кыз күп түгел бит ул. Укытучылар, клуб мөдире, фельдшер шуның белән бетте. Заһид председатель. Гөлйөзем чутават. Ничек пар килгәннәр? Теге тимер тешкә әйтәсе иде. Нишләр иде икән? Укытучылар шикелле гафу үтенә белер иде микән? Гөлйөзем ул көнне әнә шундый ләззәтле хыял карабында йөзде. Элеккечә чыпчык шикелле чыркылдады, җырлады, шаярды, көлде, иртәгесен генә акылына килде. Дөресрәге, төше сагайтты аны. Имеш, ул ниндидер түгәрәк аланда җиләк җыеп йөри. Как кыю икән исәбе. Шутаватлар мәктәбеннән әйтеп җибәргәннәр ди. Каксыз килмәсен, кыш көне каклап чәй ичсәң, укуы җиңелрәк була ди. Мәхсүф абыйга шулай дип хат язганнар икән. Җиләгенең күплеге, эреләр, үзләре мәмрәп пешкән, капта йот. Гөлйөзем ник берсен авызына алсын. Пучыга күбрәк как белән барасы килә аның. Кеше алдында оятка калырга ярамый. Җыя да сала торысына. Җыя да сала. Бер арада күз салса, чак артына умады. Җиләкләр арасында бөтерелә кара йылан баш калкытты. Гөлйөзем куркуыннан тырысын җиргә бәрде. И йөгрә, йылан да калышмый. Миннән котыла алмассың дип ысылды имеш. Тавышы нәкъ теге ирдәүкәнекенә ошаган. Баксаң, йылан түгел, шул тимер теш үзе икән. Теге көндәге кебек тулымнарыннан умырып тотты бу Гөлйөземнең. Мин укырга китәм, җибәр дип ялварды Гөлйөзем. Юк инде күтләк, уку сиңа ещё. Китәм булгач китәм, Заһид абыйны да алып китәм. Абзар артынамы? Ха, дип көлде тимер теш.
Син кабахат сүз сөйлисең, культурный түгел. Аның урынына минем көмәнем юк. Укырга корсаклы кешеләрне алмыйлар. Ха-ха-ха. Тимер теш яна йыланга әверелеп аңа сарылды. Гөлйөзем тыны кысылудан уянып китсә, җәймәсе буталып муенын кыскан икән. Укырга китә алмыймыш мин дигән уй аның йөрәген сызып үтте. Авырым бар ич минем. Аның көмәне бар, авыры бар. Ул уйнаштан бала табачак. Теге вакытта үзен үзе белмичә Нәфисәгә нинди усал сүзләр әйткән иде. Көлке әнә үзен дә куып җитте. Имештер ки, шүмәлә ышыгында кылган гыйшык-мишыкның мәхәббәткә бернинди катнашы юк янәсе. Аның гына мәхәббәте саф, ичкерсез, чиста. Кисәтте бит аны Нәфисә, кисәтте. Ул егет куенында җебеде дә төште. Бәлкем гафу үтенергә кирәктер аннан. Бер киңәш тә бирер иде. Ачу саклый торганнардан түгел бит ул. Аның башка барып йыгылыр кешесе дә юк. Уларны әбекәсенә сөйли алмый ичинде. Их, әлеге хәлләр төшкенә булсачы. Уянып китәсе иде дә, элеккечә бер кайгысыз, бер хәсрәтсез кәҗәбәти шикелле сикергәли эшкә китәсе иде, клубларга чыгасы, кешеләрнең күзләренә туры карап ялмыйча, кимсенмичә сөйләшәсе, гәпләшәсе иде. Юк шул. Бәхетсезлегенә өн бу. Өн. Нәфисә аны якын туганы кебек ачык чырай белән каршы алды. Ни Гөлйөземкәем, күзләремә күренәме дип торам, әллә кайларга олактың бит инәң күтә, дип тизеп китте. Җүләр димә инде бу хатынны дип бот чапты аннан соң. Мәхәббәтнең күзе сукыр бит аның исәркәем. Атлылар атыннан төшеп, җәяүлеләр ятып карарлык шушындый фирештә шикелле кыз минем янда чуаламысың инде? Тәтәр кебек асыл егете бар ич аның. Хәлләрем бик авыр минем, Нәфисә апа. Гөлйөзем башын Нәфисәнең иңенә салды. Шул хәлдә алар идән уртасында шактый озак басып тордылар. Ташларга маташамы әллә? Диде Нәфисә ниһаять. Фельдшер кыз белән чуала икән. Нәфисә морҗа читенә барып сөялде дә: Гөлйөземкәем, бер дә исең китмәсен. Киткән кешегә салават. Синең кебек чибәргә башкалары да табылыр әле, диде. Минем авырым бар, Нәфисә апа. Китшәле. Эй, тирес бит, сыткан, әрәм иткән бит баланы җүнсез, дип хатын ишекле түрле йөрергә кереште. Алайса Гөлйөземкәем эшне кызу тотырга кирәк, бик шәпләп куркытырга үзен. Партийный начальник кешегә алай азып-тузып йөрергә димәгән, иенәң күтә исәркәем. Укырга да җибәрмәкчеләр, чутаватлыкка. Алайса бар Гөлйөземкәем, кызыл көчкә элдерт, йөзенә бәреп әйт, җир бит диген, шулай диген, райком диген, исполком диген, авызыңа ни килсә шуны әйт. Кычкыр, бакыр, йыла, кешеләр дә ишетеп торсын. Эшең ялудан узган, намус саклап торсаң, атасыз бала тотып каласың. Бардым инде мин анда, Нәфисә апа. Теге тимер теш кыйнап кайтарды. Нинди тимер теш ул тагын? Шул инде фельдшер дигәне. Күтләк ди, милициягә яуй дитәм ди. Әллә нинди кабахәт сүзләр белән сүкте. Нәфисә тиз генә чөйдәге пинжәген кулына алып, аягына рҗинкәләрен эләктерде дә Гөлйөземгә әйтте: Сыерны сау, бузавын янына җибәрмә. Бик нәфисле. Сөтне карбазына төшереп куй, ачы күрмәсен. Аны анда самавыр, чәй куеп эч, бәрәңге пешер. Мин төн урталарында булса да әйләнеп кайтырмын. Заһидтә кызлар кайгысы түгел иде. Дөрес, йөк тиягән араларда фельдшер кыз белән юаныштыра. Тик ул узып барышлый гына, көндәш булырлык дәрәҗәдә түгел. Фронт кызларының кемлеген бик яхшы белә. Яучылар дип тотынгач, Гөлйөземнән дә йөз чиерде. Өйләнеп башны бәйләр чак димени. Әнә Гафурны партия мәктәбенә укырга җибәрәләр. Дустының әйтүенә караганда, беренче секретарь аның кандидатурасы белән кызыксынган ди. Шәхеснәмәсен резервка куйдырган. Ләкин ул эш урыныннан кузгалсын өчен язга экстрен рәвештә 10нчы класс өчен имтихан тотарга аттестат кирәк. Гафурны да шулай үткәргәннәр. Тик менә райком белән арасы бозылыбрак тора әле. Эш шунда. Заһид моңа кадәр фәкыйрлекне күбезенчә халыктан, аның ялкаулыгыннан күреп йөрде. Гөлгенә үстерерлек мамыкта йомшак, кара туфраклы җир өстендә утыр да ачлыктан интек ди. Башка сыймаслык хәлле баса бу. Немецлар әнә Көлсу туфракта да гектарыннан 20-30 центнерлык ашлык җыеп алалар. Ә бездә бит социализм,
Мөмкинлек тагын да зуррак. Әлбәттә, күп нәрсә җитәкчеләрдән тора. Кызыл көчтә мәсәлән, элекке рәис кырып себереп барсын да дәүләткә җибәреп яткан. Халык турында уйламаган. Һәм ул бу баш-баштаклыкка шик куярга карар итте. Югарыдагы абзыйлар белән киңәшмичә нитмичә, хезмәт көненә яртышар килограмм икмәккә исемлек төзетте. Шуның белән 2 куянның койрыгын тотмакчы иде. Беренчедән халыкны үзенә карата, икенчедән бөтен районга үрнәк күрсәтә. Аның башлангычын һичшиксез күтәреп алачаклар. Ләкин иртән-иртүк прокурор килеп төшмәсенме? Ак офицер кебек төз, ыспай гәүдәле, ак чәчле бер кеше иде ул. Ниндидер гаибе өчен өлкәдән куылган дип сөйлиләр иде аның турында. Хәзер җае чыккан сайын һәркемнән шуның үчен кайтара. Ашлык ведомостенә арест салам, диде ул аңа. Әйтегез, китерсеннәр. Кайдан китерсеннәр? Кем китерсен? Заһид башта аңышмый торды. Чөнки барысы да шушында, күз алдында. Әнә бухгалтер утыра, алар икәү генә инде. Бригадир, ферма мөдире, завхозның үз урыннары бар. Көтәм, дип түземсезләнде прокурор. Әлеге колхозга мин хуҗа, диде Заһид. Ягъни председатель, хуҗа? Каян килгән алпавыт, дип прокурор кесәсеннән ак яулык чыгарып, авыз читен сөрткәләп алды. Син дә, мин дә куелган кешеләр генә, дип дәвам итте ул. Барсына да партия хуҗа. Так-то вот. Ә хәзер ведомостьны бирегез. Христианны ашка утырып бетергәч, ул ашлыкны партия каян алар икән соң, иптәш прокурор? Прокурорның төссыны тал кебек чайкалып китте. Молчать, дип кычкырды ул нечкә тавыш белән. Беренче булып бухгалтерның түземлеге бетте. Җаны табанында иде аның. Прокурор булып прокурор килсен әле. Алып китәргә дә күп сорамас. Ышан, ведомостьта аның да имзасы бар ич. Әйтте ул рәискә, ялгышмыйсыңмы диде. Күп тамызабыз, сүзе булмасмы диде. Хәзер менә җавап тот. Ведомость иптәш прокурор завхозда, диде ул. Хәзер үзем алып киләм. Бик тиз урап килде бухгалтер, һәм бик җаваплы эш башкаргандай прокурор алдына ведомостьны китереп салды. Ләкин үзе бик пошаманда иде. Прокурор күрмәгәндә генә Заһидка какты. Сүзе бар янәсе. Ләкин район кунагы аны күз карашы белән генә урынына утыртты. Монда 2 кешенең имзасы тора. Алып та өлгергәннәрмени? Дип сорады прокурор. Завхоз үзе каясың? Диде Заһид. Завхоз юк, диде бухгалтер. Ул ни ул? Нәрсә ни? Китте, ягъни дә качты. Ни өчен кая? Ашлыгын алган, шуңа курка. Икенче имза кемнеке? Ни, анысы теге минем хатынныкы, диде бухгалтер. Ул да киткән. Жулики, дип прокурор өстәл өстенә китереп сукты. Дәүләтне талыйбыз, Группировщина бу, аңлыйсызмы? Группировщина. Мин белмәдем, иптәш прокурор, хатын әнәтрәк, дип акланды бухгалтер. Хәзер үк кире китереп түгәм, ни, рөхсәт итегез. Завхозыңны да кисәт, диде прокурор. Һәм ведомостьны сумкасына салып китеп барды. Халык бу вакыйганы тыныч кына уздырып җибәрде. Нигә алай, нигә булай дип сораучы да, кызыксынучы да табылмады диярлек. Соңыннан Гафур аша белде Заһид. Ашлык чыгару турындагы хәбәрне завхоз үзе җиткергән икән. Яшь рәиснең сәяси тотрыксызлыгы турында район газетасында язып чыктылар. Кызым, сиңа әйтәм, киленем син тыңла дигәндәй башкаларга төбәлгән иде мәкаләнең телуга. Соңрак тәҗрибәлерәк җитәкчеләр Заһидны битәрләп тә йөрделәр. Бергәләп, күмәкләшебрәк кылырга иде бу гамәлне. Эшне боздың, диделәр. Заһид шулай итеп, бөтен район халкын янә ачлыкка дучар итте. Ихтимал шуның өчен дә бюролар җыеп тормагандыр, чөнки ахыр чиктә райком тегермәненә сукыйды ул. Гафур гына чарлады бераз. Безнең совет халкына бәхетле тормыш яулау өчен кан кыйдык ләбаса, дип ышанды Заһид. Шул халык әнә ачлыктан шишенеп ята, өстәвенә күпме салым түли. Үзең дә халыкны күпме елаттың. Чак алкаш булып китмәдем, диде Гафур. Ләкин дә, дип ялгап китте үзе, хаклык, гаделлек дигән купшы сүзләрне көндәлек тормыш белән бутарга ярамый. Сәясәттә гаделлек була алмый. Анда мәнфәгатьләр генә бар. Әйтик, менә илгә ашлык кирәк. Шуңа аны кырып себереп алабыз. Без дә шушы ил кешеләре түгелмени?
Хаман үз 90 дип көлде Гафур. Солдат кеше, маржа белән аракы чөмерүче узгынчы булай фикер йөртә ала. Әмма колхоз рәисенең хакыйкате башка. Ул гади халык җирлегеннән югарырак торырга тиеш. Менә син сугышны мисал итеп китерергә яратасың. Беләсеңме, күпме солдат бернинди ихтияҗсыз башын салды. Бу солдат күзлегеннән караганда. Командующий өчен син үләсеңме, минме, башкамы әһәмияте юк. Аның гамәлен хәрби сәясәт аклый. Монда да шулай якташ. Кемдер вакытыннан элек гүргә керә икән, димәк, язмышы шундый. Улы сәясәт андый ваклыкларны исәпкә алмый. Хәзер иң төп бурыч Советлар Союзының оборона куәтен ныгыту. Шулай да мин мондый ике баскычлы сәясәтне аңлап бетерә алмыйм, диде Заһид. Хакыйкать катлы-катлы була димени? Була якташ. Күнегергә вакыт. Нәфисә менә шушы булгавыр чорга туры килде. Заһид белән ничек күрешкәннәр алар, ничек сөйләшкәннәр Гөлйөземгә сөйләп тормады. Имәнкәебезнең эше шерик булып чыкты, Гөлкәем. Онытык без аны, диде. Түлкедә булай гына ычкындырырга да ярамый. Терсәген тешләрдә итәргә кирәк, җир битнең. Анысын мин үз өстемә алам. Председатель дигәч тә авызын ачарга да иренгән була. Алай ук түгелдер инде, Нәфисә апа. Инәң күте, әйтеп торалар аңа онытабыз дип, ә ул һаман үзенекен тукый. Сиңа, Гөлкәем, хәзер уку турында гына баш ватырга. Буласы булган, буявы уңган. Ни? Анысы турында уйландым, кызый. Кат-кат уйландым. Бүген кичтән Бишбүкәнгә чыгып китәбез. Нигә икәнен әйтмим, сорама, баргач белерсең. Карышып та маташма, апаңа рәхмәт әйтерсең әле. Укып кайтып, начальник булгач, кылтайып йөрисең итсәң, шутават дип тормам, арт сабагыңны укытырмын. Моны яхшылап колагыңа киртләп куй, яме. Әбекәйгә ни әйтермен, Нәфисә апа? Син әллә апаңны аңгырага шутлыйсың инде, кызый, дип кызып китте Нәфисә. Әйтеп торалар сиңа, Алла бәндәсе, әбиеңне дә, бригадирны да көйләдем дим. Алай да син бар, Нәфисә апа. Җә, нинди атлаган сайын җуммай түгел. Ишеңдә әллә фабрика бармы? Кояш байып җиргә эңгер-меңгер ингәндә алар Бишбүкән авылындагы салам түбәле тавык китәгедәй кичкенә бер өйнең тәрәзәсен кактылар. Көтеп кенә торган диярсең, үй хуҗасы йомран кебек ялт итеп ишектән башын гына күрсәтеп алды да, җәт кенә кунакларны өйгә тартып кертте. Ешладың, Нәфискә, диде йорт хуҗасы. Тавышы тәмәкеченеке шикелле карлыккан иде. И Ходаем, әллә күпче марҗа инде, дип хафаланды Гөлйөзем. Үзем Аллага шөкер, Мәрүскә, дип кыткылдады Нәфисә. Киңәшләреңне тутам бит, инәң күте. Гөлйөзем аларны аңлап та бетерми, әмма сүзнең кычкырып сөйләшү түгел, уйларга да кыймаслык гөнаһлы шөгыльләр турында барганын күңеле белән барыбер тоя, сиземли иде. Аның бу караңгы өйдән тизрәк чыгып китәсе, кышта ешеп авылга кайтасы, әбекәйнең кочагына кереп үкси-үкси елыйсы, җанын бер туктаусыз көйдереп торган кайгы хәсрәтләрен түкми-чәчми сөйлисе, бу алдашулардан арнасы, чистарнасы, пәкләнәсе килә иде. Ул арада Нәфисә тәрәзәләрне иске чүпрәк-чапрак кием салым белән капларга кереште. Маруся казан астына ягып җибәрде, су җылытырга куйды. Гөлйөземкәем, бире киләле, дип Нәфисә аны өстәл янына чакырды. Сиңа хәзер, Гөлкәем, менә шушы нәмәстәне тында алмыйча, кабыкканда су ичкәндәй эчеп җибәрергә кирәк. Ишетсен колагың, ярты юлда бүленә күрмә, тончыгасың. Нәрсә соң бу, Нәфисә апа? Дип сорады Гөлйөзем, калай керешкәне кулына алып. Дару, Гөлкәем, дару. Нишләтәсез сез мине, Нәфисә апа, куркам мин. Мин сиңа начарлык теләмим, Гөлйөземкәем. Гөлйөзем күзләрен чытырдатып йомды да, керешкәне авызына каплады. Тик бер мәлгә өнсез калды. Нәфисә тиз генә борын төбенә ипи катысы төртте, су ишерде. Шуннан соң озак та үтмәде, кан тамырлары буйлап кайнар дулкын таралды. Тәне җиңләеп китте. Нәфисә аны тотып сәкегә яткырды. Ышанычлымы? Сатмасмы? Дип Маруся аяк очына килеп басты. Сорап торма, Мәрүсә, мине беләсең ич. Шуннан соң ни булды, Гөлйөзем ачык кына белми. Ул авызы кибүдән, эчәсе килүдән уянып китте. Нәфисә якында утыра иде. Гөлйөземкәем, тор. Көтү чыкканчы кайтып җитәргә кирәк. Сүз чыгарлык булмасын. Нәфисә апа, укуыңа китә аласың, Гөлкәем. Докторны гына бәхилләтәсе булыр. Марусяны уятып тормадылар. Ул авырыштан соң чалкан төшеп, гырлый-гырлый йоклый иде.
Bir айдан соң Гөлйөземнең битенә элекке матурлыгы кайтты. Тәне тыгызланып, гәүдәсе йомырланып китте. Хәрәкәтләре аны аккошның канат җилпүенә охшап, үзенә бер мәгънәле төс бер алды. Үтеп киткәндә аңа борылып карамыйча мөмкин түгел иде. Гөлйөзем бал кашыгына салып ятардай ымсындыргыч ханымга әверелде. Бала төшерүнең фаҗигасын йөрәгенә якын алмады. Кытылуына, шатландыгына, гомумән ул хакта уйламаска тырышты. Чөнки бала белән бергә күңеленнән Заһитны да сызып ташлады. Менә нинди сәер икән бу дөнья. Ачуланышмыйча, үпкәләшмичә, күрешмичә аерылыштылар да куйдылар. Ничек яратышалар иде. Гөлйөземнең күңеле бушап калды. Мәхәббәт урналырманда нәфрәтме, монысын вакыт күрсәтер. Хәзергә бер генә уй укырга китү уйы белән генә яна. Тизрәк авылдан чыгып кына китәсе иде. Урап кайтырмы, юкмы билгесез, тик тизрәкләр генә чыгып таясы иде авылдан. Менә шул рәвешле үрсәләнеп, ашкынып, киләчәккә зур өметләр белән яши башлаган иде Гөлйөзем. Бер көнне ындыр табагында сүз чыкты. Имеш, авылга табиблар килгән икән. 16 яшьтән узган бөтен хатын-кызларны да тикшерәләр икән. Авыруым, сырхавым юк, нишләп йөрим ди мин анда, дип бармаска уйлаган иде дә, махсус чакыргач китте тагын. Бер юлы икечеләк куярлык, зур артлы, самавырда юан балтырлы хатын иде табиб дигәннәре. Кәшәфиева, Гөлйөзем, син буласыңмы? Дип ул Гөлйөземне сынаулы карашы аша үткәрде. Әйе, мин апа, чишендереп кушеткага яткыр, диде ул шәфкать туташына. Гөлйөзем калтыранып китте. Яла мин апа. Анысын хәзер белербез. Кәшәфиева, дип врач кулына үтә күренмәле перчаткасын киде. Гөлйөзем куллары белән ятакның ике ягына чытырман кебек ябышты. Да, Кәшәфиева, диде врач, шактый кайнашканнан соң. Ялчан гына түгел, җинаятчы да икәнсең әле. Син беләсеңме, безнең илдә аборт закон нигезендә тыелган, Ну эләккәнсең остасына. Ырчык белән кайызлаган варвар. Гөлйөземнең тыны кысылды. И Ходаем, алчы гомерләремне коткарсана бу мәсхәрәдән, йомдырчы күзләремне, дип ачынды йөрәге. Табиб тукый да тукый. Кем ул оста, анысының үзенә милиция төшәр. Кәшәфиева. Мине бу моментта әхлак мәсьәләсе борчый. Япь-яшь килеш, ничек итеп шундый бузык юлга бастың син? Октябрятта булгансыңдыр мөгаен. Пионерда да тәрбияләгәннәрдер. Комсомол членыдыр әле. Кешенең чын йөзен ачу ай-һай авыр гыйлем. Әнә бер мәлгуны белән бергә яшәдек, бер сукмактан йөрдек, ул халык дошманы булып чыкты. Значитса, синең дә ичеңдә коммунистик идеологияны танырга теләмәүче яман кырт утыра. Күрер күзгә юаш кына кыз үзең. Әле районның күренекле кешеләренә яла япмакчы икәнсең. Гафур Салимович. Табиб тел бистәләнеп, бөтенләй чит ят җирдә райком түрәсенең исем-фамилиясен әйтүенә уфтанып, як-ягына каранып алды. Янәсе, озын кулаклар юкмы? Чөнки Гафур аны бик нык кисәткән иде. Шул кызны медицина ягыннан тикшереп белеп кайт, ләкин артык сүз ычкындырма. Калганы безнең эш, бик җитди сигнал бар, дип кисәткән иде. Авыл хатын-кызларын тикшерүне дә шул хаҗәттән уйлап чыгарганнар иде. Табиб үзен битәрләп алды. Шулай да шикләнерлек нәрсә күрмәде. Бу шигырьдән чыккан кызны тәрбияләп алган икән, анысы киресенчә яхшы гына. Нәфисә каш ясыйм дип күз чыгарганын үзе дә белми иде. Алма кебек яшь кызны әрәм итеп, япа-ялгызын язмыш дилзиләсенә ташлавы өчен Заһиттан үч алугына иданың теләге. Иркәләнеп, назланып сорагач, күңел юаткычы бригадир Миңнәхмәт язуында сырлап бирде. Шул кәгазь райкомга килеп төште. Билгеле инде, һәр хат, һәр документ иң әүвәл оештыру бүлеге мөдиренә килеп керә. Аларны кемгә бирергә, кайда җибәрергә, нинди чара күрергә, буларның барысында Гафур хәл итә. Әмма атнага бер мәртәбә ул беренче секретарьга тулы мәгълүмат бирә. Бер генә хатны, бер генә сигналны да яшереп кала алмый. Андый очрак беленә нитә калса, минутында эшеннән очачак. Заһит өстеннән килгән жалу кулына кергәч, шактый вакыт башын тотып утырды. Чөнки аның өстеннән жалулар булай да килгәләп тора. Ләкин ул дустына җил яңгыр тигезмәде. Армиядәге колхозчыларны сафка төзүләрен уен көлкегә бурып җибәрә алды. Сораусыз нисез кешеләргә ашлык чыгаруы райком өчен хәтта файдалы гына булды. Бу жалу тегеләреннән бик нык аерыла. Зәһәр жалу бу. Аморалька. Мондый эшләр гадәттә партиядән чыгару, эштән алу белән тәмамлана. Хатын-кыз назы әнә шулай бик югары бәйләнә,
партия даирәсендә. Дөрес, үчлек белән язылган жалулар да хәтсез килә райкомга. Ул чакта әле нинди дә булса чарасын күрергә була. Шуңа күрә Гафур чын хәлне ачыклау өчен авылга әлеге табибны җибәрде. Гөлйөзем менә шушы капкынга эләкте. Хәбәр сәгате минуты белән бөтен авылга таралды. Кайсы кызганды, кайсы гаепләде, кайсы шатланды, әбекәсе генә бер сүз әйтте. Әмма берәгәйле әйтте. Кызның исеме кыл өстендә, кыл өстеннән төшсә ил өстендә, диде ул. Шушы сүзләр Гөлйөземнең түземлегенә соңгы тамчы агу булып тамды. Булсасың, дип урылып бәрде әпкәсенә. Синең нинди эшең бар анда? Бик күп тыңладым мин синең тузга язмаган лыгырдыкларыңны, җитте. Хәзер ничек телим шулай яшим, кем белән телим, шуның белән йөрим. Ул тәти Заһитыңа ялыныр дип уйлыйсыңмы әллә? Сәгать биргән булды бит әле, хыянәтче. Вәгъдә билгесе имеш. Менә мин ул вәгъдәләрне нишләтәм, карап тор, кешегә сөйләрсең. Гөлйөзем миндәр астыннан Заһит биргән сәгатьне суырып алды да, чылбырыннан тотып, әйләндерә-әйләндерә идәнгә бәрде. Сәгатьнең пияласы вак кисәкләргә уалып, тирә-якка чәчелде. Гафур Гөлйөземнең бала төшерүендә, төнлә белән ярдан суга ташлануында бер юлы ишетте. Бу хәбәр аның йөрәгенә тигенәк шикелле кадалды. Чөнки Заһит белән дус икәнен бөтен кеше белә. Арада яклый диючеләр дә бардыр әле. Дөрес, беренче секретарь Хәйр Фатихасыннан тыш пештик кенә эшне дә үз белдеклеге белән башкарганы юк. Заһитка килгәндә ул беренченең биреме иде. Әйбәт егет күренә, үз урынына әзерлә дигән иде. Бүген иртәгә укырга китәм дип торганда гына менә ничек бөтерелә бит дөньясы. Төш вакытында янып пешеп Заһит килеп керде. Йөзеннән кан качкан, куллары калтырый, күрәсен кичтән шактый төшергән иде. Ләкин Гафур дустының махмурына игътибар да итмәде. Итәгеңне җыеп йөри алмагач, ничек кызлар белән кунып йөрергә, дип сүгенде Гафур аты юлы белән. Монда сиңа немец кызлары юк? Нишләргә соң Гафур? Диде Заһит. Чыннан да ул әлеге хәлдә үзен ничек тотырга икәнен белми иде. Иртәгә әнә Гөлйөземне җирлиләр ди. Кайтырга маңа юкмы? Кайтсаң, рәсми рәвештә бөтен гаепне үзеңә алу була, кайтмасаң, үзенә бер кыен. Аннан соң бала төшергән диләр. Ә ул баланың Заһитныкы икәнен тәгаен генә исбатлап буламы? Андый эш шаһитлар алдында эшләнми. Нәфисәгә дә алдан белгән кебек шул дәлилне куйды. Шаһитларыгыз бармы? Кем күргән? Кем карап торган диде. Әтеге әкмык ни әйтсен соң? Димәк, аңа статья сылый алмыйлар. Матур, ипле, итәгатьле кыз иде Гөлйөзем. Әйе. Ләкин ул да аңа бер вакытта да өйрәнәм димәде. Вәгъдә дә бирмәде. Йөрделәр. Менә шул. Башкалар моннан фаҗига ясамый, гадәти хәллә баса. Гафур дустым, бер юньлек киңәшеңне бир, нишләргә миңа хәзер? Гафур протез аягының үкчәсе белән идәнгә дык-дык басып, ишекле түрле йөрде. Беренчедән, дип санап китте ул йөри-йөри. Кызыкай түтү. Молодец, язу фәлән калдырмаган. Баланың синеке икәнен кем дә исбатлый алмый. Менә, дип күтәреп алдына Заһит. Үземдә шулай уйлыйм мин. Тыгылма кеше сүзенә, дип туктатты Гафур Заһитны. Син уйлавына түгел, кирәген эшләгәнсең дә инде. Бик беләсең килсә, синең белән минем уй 0 ул. 100% халык безнең якта булганда да 0. Беренчене уйлый. Менә шул әһәмиятле хәзер. Икебезнең дә язмыш аның кулында. Сине гаепләсәләр, ул җипкә мине дә тагачаклар. Нишлибез соң? Хәзер беренчегә керәсең, фаҗига турындагы хәбәрне ул синең авызыңнан ишетсен. Баш иеп килүчеләрне ярата ул. Кызыкайдан бөтенләй танма. Бер-ике мәртәбә озаткан идем диген, авыл малайлары шуның өчен тәпәләп ташладылар диген. Анысы шәп булган аның, чорт возьми. Сине рәис итеп сайлагач, ара үзеннән үзе өзелде. Аңладыңмы? Өзелде. Ялын, ялвар, аягына йыгыл, әмма сындыр агайны. Син гаепсез, ул шуңа шанырга тиеш. Гафур дустының чыгуын түземсезлек белән көтеп алды. Ниһаять, бусагада Заһит күренде. Йөзе чыгындыр кебек кып-кызыл, мунчадан чыккан диярсең. Ну, диде Гафур, ничек? Хана, дип Заһит кулын селтәде. Кычкырды, бакырды, куркытты, янады. Шишелмәдеңме? Юк сыман. Сыман гынамы, юкмы? Юк. Аннан ни файда, башыңны төрмәдә черетәм дип калды. Тагын дип
Бала чага кебек кулактан тарткалады. Гафур ух итеп пичмактагы диванга чумды. Бер ара диванның пружиналары стена сәгате шикелле зыңгылдап торды. Авырттымы? Дип көлде ул тешләрен ыржайтып. Да. Бу бик яхшы якташ, дип Гафур яна урыннан сикереп торды. Димәк ки ул сине үз итә. Бик сирәк кешеләргә генә эләгә бу кулак тарту бел. Хәзер нишлибез инде? Хәзерме? Хәзер якташ, колхозыңа кайтасың, бик һәйбәтләп бер симез сарык суйдырасың, кичкә беренчене чакырабыз. Ризалашырмысың? Кулагыңа тамга салынган якташ, бу зур нәрсә. Беренче секретарь Крәшин татары иде. Фамилиясе Григорьев, исеме Вениамин. Әмма аны халык арасында берәү дә исем фамилиясе белән әйтми, беренче генә дип йөртәләр. Фамилиясе белән үзе бик горурлана иде. Җаен табып, без Григорьевлар бөек рус халкының прогрессив политикасында сынмас трәк дип мактанырга ярата иде. Хәлбуки үзенең русчасы шактый чамалы. Бер генә рус сүзен дә диярлек бузмыйча әйтә белми иде. Шуңа да карамастан уста оратор иде Григорьев. Тавышы көр, сүзләре үзеннән үзе генә агыла иде. Мәҗлестә Григорьев арак эчмәгән кешене өнәми, диде Гафур. Шуңа күрә хатынын ияртми. Ата бүрек кебек аркасы ягында кеше утырганны да җине сөйми. Әнине дә туганнарга кунарга җибәрергә туры килә. Кайсыгызның башына килде бу авантурист уй, дип ачты ишекне Григорьев. Әйдәгез узыгыз, иптәш Григорьев, дип Гафур аны иң дәрәҗәле урынга утыртты. Көне-төне алсыз, ялсыз, эшлисез дә эшлисез, кая вакыт аз гына бушану да гөнаһ булмас. Да, дөрес әйтәсең. Эштән бәхет бар анысы. Обком алдында да йөзем ак, икмәк планын инде үтәдек, тагын бер план биреп булмасмы әле? Сезнең җитәкчелектә, иптәш Григорьев, Кутып тауларында күчерергә була. Мин түгел, Гафур. Партия шундый көчкә ия, партия. Башка вакытта мондый сүзләр тешенә сылаша иде Заһитның. Бу юлы хәтта Гафурны да уздырып җибәрде. Сез, иптәш Григорьев, районыбызның бәхете инде, бәхете, диде. Ярый, егетләр, давай тотыныйк. Иштә бүреләр улый монда. Мин кайтышлый гына. Гафур өстәл өстенә бер кыш табагы ит чыгарып куйды. Җамаякларга шулпа салды, ипи кисте. Бәрәңгегә дә урын табылды. Тузың кая, диде Григорьев. Мин тоз кешесе. Григорьев ризыкларга тоз сипкән арада Гафур стаканнарга арак кагызды. Һәм кунакка туп-туры карап, әйдәгез, иптәш Григорьев, аш алдыннан берне тотыйк, аш казаны яхшырак эшләр, диде. Григорьев ризасызлыгын белдереп чыраен сытты. Я, диде ул, бераз уйланып торганнан соң. Партия работнигы любой мероприятиедән политика ясарга тиеш. Бу хакыйкатьне гомерлеккә кулакларыгызга киртләп куегыз. Ә мин бу тусны иптәш Сталинның исәнлегенә тәкъдим итәр идем. Баскан килеш аракыны өчесе тиң төбенә кадәр эчеп куйды. Тавышсыз, тынсыз гына ашарга тотындылар. Гафур яна бер йомит чыгарды. Остазларына ияреп Гафур да, Заһит та тост әйттеләр. Беренченең йөзенә тимгелләр бәреп чыкты. Ирене күмәчтәй кабарды, күзләренә ниндидер дуамал очкын иңде. Хикмәтле абзыйга охшап тора бит әле бу, дип уйлап та бетермәде Заһит. Кунак йорт хуҗасына: "Әй син, Гафур, биеп күрсәт әле. Биегәнеңне күрәсем килә", дип әмер бирде. "Титәк мин, иптәш Григорьев", дип Гафур беренченең сүзен уенга бормакчы иде дә, тегесе: "Минем титәк кешенең биегәнен күрәсем килә", дип кырт кисте. "Гармунсызмы? Менә бу тәти егет авыз гармунын сайратыр. Сайратасың бит, ә?" Григорьев кашларын җыерып Заһитка текәлде. "Сайратырмын", дип пышылдады Заһит. Гафур шатыр-шотыр итеп протезын салып ташлады, шуннан соң сыңар аягы белән генә сикергәләргә тотынды. Заһит кишыңшыды, Григорьев кул чапты. Хәлдән таеп бетте Гафур, әмма беренче җитте дип какмыйча туктамады. "Кызлар бузудан ары тәти егет, синең тагын нинди һөнәрләрең барсың", дип Григорьев чиратның Заһитка җиткәнен аңлатты. "Нишлимсең?" диде Заһит. "Җырлап җифәр", диде Григорьев. Заһит сарман киен сузды. Сарман буйларында яшел алан. "Аңлашылды", дип Григорьев аны шундук туктатты. Туктатты да йомшак күкрәк тавышы белән җырны үзе дәвам итте.
Пешеннәре җитәр бер заман. Бергә яшәүләрле күңелле иде. Аерылышулары бик яман. Егетләр җырны колакларын үрә торгызып тыңладылар. Көйнең һәр уемын, һәр борылышын гаҗәеп оста тоеп, моңга тәмам әсир төшеп, озын сулыш белән җырлый иде Григорьев. Килеш килбәте дә үзгәрде, ул киң күңелле, йомшак бер авыл агайына охшап калган иде. Сез бит иптәш Григорьев, сез бит иптәш Григорьев, кыйып куйган артист дип аның кулын кысты Гафур. Бөтен кич буе чын йөрәктән әйтелгән тәүге сүз иде бу. Шул хөрмәткә янә бер стаканны бушаттылар. Григорьев ике арада барлыкка килгән самимилекне шунда ук бетерде. Элеккечә бу җитмәс вакарлы түрәгә әверелде. Кәбәрткәгә кирегез дә, Гафур, син тавык, ә бу тәти егет әтәч булып шаярышыгыз, диде. Хуҗа кушкач тыңламыйча чара юк. Егетләрнең берсе әтәч булып кычкырды, икенчесе тавыкча кыткылдады. Кикрикук, кикрикук, кат-кат-кат-кат-кат-кат-кат-кат. Заһид шушы арада Григорьевка күз төшерде һәм дустының кабыргасына төртте. Күр янәсе, абзаң кыйшайган ләбаса. Беренченең башы күкрәгенә салынып төшкән, үзе мыш-мыш килеп йоклый иде. Егетләр туктарга ярыйдыр инде дигәндәй, бераз таптанып тордылар да тынып калдылар. Йокласын, комачауламыйк. Григорьев уянмады. Гафур аяк очларына гына басып, аракы алып килде. Чиратлашып, шиша авызыннан гына чимерделәр. Теге бәләләрдән котылдык бит, якташ, дип пышылдады Гафур. Булары гына чипуха. Хей, егетләр, ни урлашасыз анда, дип телгә килмәсенме Григорьев. Гафурның кулындагы шишәсе идәнгә төшеп китте. Хәзер нәрсә була инде дип бер-берсенә карашып алды дуслар. Әмма алар көткән давыл чыкмады. Беренче урыныннан торды да туп-туры атлап ишеккә таба юнәлде. Әйтерсең лә кич буе су чимереп утырган. Затып йөрмәгез, диде ул. Әниеңә рәхмәт әйт. Шулпаны минем хатын шикелле тәмләп пешерә икән. Мунчада өлгергән, диде Гафур Григорьевны озаткач. Нинди мунча? Бераз шерем итеп алыйк, дип каршы төште Заһид. Гафур бармагын шигәсе янында бетергәләп торды. Нәрсә? Диде Заһид. Сыйландык, сыйладык, җырладык, биедек, тиз генә чабынып чыгабыз да, син колхозыңа элдертәсең. Мин райкомга, күздә хәмер изенең бөртеге дә булмаска тиеш. Ул үзе дә таң тишегеннән эшкә килеп җитәчәк. Мине тикшергәч, синең янга китәчәк. Имтихан дәвам итә, якташ. Партиянең ышанычын аклау кызлар белән генә йоклау түгел ул. Дөрес әйткән икән Гафур. Кешеләр эшкә чыкканда Григорьев кызыл кичтә иде инде. Кирмәгән җире, тыгылмаган тишеге, сөйләшмәгән кешесе калмады. Ярты көн буе йөреп, колхозның астын өскә китерде. Киткәндә дә турысын ярып китте. Сине монда озак тотырга ярамый, фронтовик. Колхозны таратачаксың, диде. Райком тирәсендә бик яхшылап әвәләргә кирәк әле сине. Әзер бул. Шулай итеп, Гөлйөзеннең үлеме Заһидка бернинди дә зыян китермәде. Киресенчә, аңа үсү өчен мөмкинлекләр генә ачты. Урак өстендә көннәр әйбәт булды. Соңгы вакытта бигрәк тә киләнеп киткән иде. Күк йөзе зәп-зәңгәр, рәшәләр биектә аша. Башыңны чиеп карамасаң, күрә дә алмыйсың. Һәм шушындый матур көннәр әле бик озак дәвам итәр кебек иде. Ихтимал кешеләр шуңа да тынычланган булганнардыр. Хәлбуки, кояшның куянга атланган чагы күптән үткән иде инде. Кыл сыймас көннәрнең берендә Заһидны Әҗәкүлгә, ашлык саклау пунктына дәштеләр. Минзәлә районында да Кызыл көч исемле күмәк хуҗалык бар икән. Ашлык квитанцияләре буталган имеш. Районда һәр мыскал бөртек катгый исәптә. Григорьев ике план үтәү ниятеннән кайтмаган иде әле. Бөтен ашлыкны кырып-себереп дәүләткә азаттыра. Ике көннең берендә бюро атна сайын актив, кысыпмы-кыса. Григорьевны Казанга алалар икән дигән сүз дә йөри. Шуңа күрә дан шөһрәт белән китмәкче ди. Хакмы бу, юкмы, мөгаен үзе генә беләдер. Гафурны әнә югары партия мәктәбенә укырга җибәрделәр. Әлегә урыны буш тора.
Заһид шул урынга өмет баглый. Григорьев үзе ымсындырып киткәч, ул теләге тагын да кабарды. Колхоз башлыгының эше тавык чүпләсә дә бетәрлек түгел. Бер җирен ямасаң, икенче урыннан тишелеп чыга. Кешеләр байга эшләгән кебек эленке салынкы гына кыймылдыйлар. Хәер, дөресе дә шулай ич, бушка азапланалар. Җиңү көннәрендәге күтәренкелек тә сүнде, халык үзенең мең кайгылы, хәвефле, чарасыз чынбарлыгына кайтты. Җиңү килде, җиңеллек килмәде. Алай гынамы, җиңү күпләрнең ярасына тоз салды. Чөнки сугыш вакытында авырлыгы да, хәсрәте дә уртак кебек иде. Кара кагаз алучылар да күңел түрләрендә ниндидер өмет чаткылары саклыйлар иде. Исәндер, җә әсир төшкәндер, җә яраланып, хәбәр бирә алмый ятадыр дип гыманлыйлар иде. Ул ышанычлар инде сүнде. Ачы хакыйкать барысын да үз урынына утыртты. Җиңеп кайткан солдатлар үзләре дә Заһид кебек немецның мал-мөлкәтен тиеп кайта алмаганнары ачлык, ялангачлык кычагына кирделәр. Җиңүче бер сынык икмәккә тилмерә. Мәсхәрә. Заһид буларның барысын да бик яхшы аңлый. Ярдәм генә итә алмый. Рәиснең үз кул-аяклары да тышаулы атныкы кебек шул, бәйләүле. Әҗәкүлдә шактый тоткарланырга туры килде. Башта әлеге эш белән шөгыльләнүченең вакыты булмады. Аннан соң әбәткә тукталдылар. Ул әрле-бирле килгәнче сәгать 2ләр эшләр җитте. Ә юлда яңгырга юлыкты. Иң элек ачык изүеннән салкынча җил кирип, тәнен ялмап алды. Аннан соң битен сыйпап узды, чәчләрен туздырды. Башын күтәреп караса, күкнең яртысын кара булут каплап алган иде инде. 1-2 минуттан йөрмә купты. Тузан, салам-салам, корыган кура барысы бергә укмашып, һавада бөтерелергә тотынды. Җир белән күк бергә тоташты. Кайда эс, кайда ас икәнен айырырлык түгел. Менә шул тоташ стена ярылып китте дә, җиргә булутын ие белән яңгыр ишелә башлады. Заһид пинжәген ябынып, тарантас кырыена чүмәште. 10-15 минуттан соң булут сыйыкланып, аксыл төскә кирде. Бу мунча яңгыры түгел иде инде. Күзнең үз хукукларына кирүе иде. Яңгыр иртән дә тынмады, кич тә, икенче көнне дә, аннан соң да. Хәл кискенләште, басулар су эчендә калды, башаклар инде шыта башлады. Ә райком һаман ашлык таләп итә. Куркыталар, партия билетын алу белән яныйлар. Нишләргә? Ничек итеп ашлыкны коткарып калырга? Заһид үзенчә әмәлен тапты. Бер көнне халыкны җыйдыртты. Яше карты, бала чагасы һәммәсе килде. Ниндидер җитди хәбәр көтәләр иде алар башлыктан. Һәм ялгышмадылар. Иптәшләр, дип мөрәҗәгать итте ул җыелучыларга. Бүгеннән колхозда хәрби хәл игълан итәм. Басудагы чүмәләләрне тамырдагы ашлык белән бергә капка башына бүлеп бирәм. Алып кайтасыз, өегездә сугасыз, киптерәсез, амбарга тапшырасыз. Тагын стройга басабызмы? Дип шаяртмакчы булды кемдер. Киресенчә, диде Заһид, күзләреннән очкын чәчеп. Һәркем айрым эшли. Халык дәррәү эшкә тотынды. Әбратнадан рәисне прокурор чакыртып алды. Мин диккать белән күзәтеп барам, Сабитов. Сезнең һәр чарагыз Совет властен эштән җимерүгә юнәлдерелгән, диде прокурор. Үзенең иреннәрендә елмаю. Аның үз-үзен тотышы, килеш-килбәте, эләктеңме күгәрченкәем. Бу юлы ычкына алмасың дигән мәгънәне аңлата иде. Сез сугышта булдыгызмы? Дип ачуланып бакты Заһид. Юк. Ә монда аның ни катнашы бар? Диде прокурор тыныч кына. Беләсегез килсә, мин Совет властен кулыма мылтык тотып якладым. Мин мәсьәләгә барыбер рәсми хат бирәчәкмен. Без игенне саклап калдык. Тиздән дәүләткә тапшыра башлаячакбыз, диде Заһид. Бу дәлил һичшиксез прокурорны чигенергә мәҗбүр итәргә тиеш иде. Ләкин тегесе Заһидның сүзен ияк кагып кына уздырып җибәрде. Колхоз милкен таратуны башкача ничек аңлатыргасың, диде ул. Бәлки син җирне дә бүлә башларсың. Ну иптәш үлчәмәгәнсең, теркәмәгәнсең, дип бүлде Заһидны бүлмә хуҗасы. Контроль сугып карау үткәрелмәгән. Бер кесе ашлык өчен без кешеләрне 10 елга утыртабыз. Ә син арбалап таратасың. Басуда чиресенмени, икмәк чири дип, без буржуазия сыйныфының яңадан тууына юл куя алмыйбыз. Аңлыйсызмы, алмыйбыз. Мин Григорьевка кирип киңәшләшәм әле, дип Заһид үзенең терәге барлыгын белдертте. Соңгы сүзне барыбер ул әйтәчәк. Григорьевны урыныннан алдылар.
диде прокурор. Иртәгә пленум. Яңа секретарь килә. Заһитның кибәне ишелде. Ишелде генәме, янып көлгә әйләнде. Гафур укырга китте, Григорьевның башына сукканнар, прокурор төрмә белән яный. Авылга кайтуга ул туп-туры ябулы ындыр табагына юнәлде. Әйдүк иптәш Сабитов, әйдүк дип каршы алды аны амбар күселсе. Ул эчке бер сиземләү белән келәтне икегә бүлеп торган агач рәшәткәнең алгы ягына чыгып, ишек уемына басты. Чөнки Заһитның күзләре котырган этнеке шикелле иде. Кертү уңаена үлчәү герләрендә кулына алды бу. Сикертеп карый. Куллар кычыта. Нилектән икән бу, диде ул үз-үзенә сөйләнгәндәй. Нилектән дип, Заһит аңа җөмләсен төгәлләргә ирек бирмәде, тычканга ташланган мәче кебек бер талпынуда тегенең бугазыннан эләктереп алды да, келәт эченә суырып алды. Жалу язуыңны туктатасыңмы юкмы, сволочь, диде ул кайнар тыны аша. Кандала урынына сытам бит. Завхоз кызыл көрән төскә керде. Иреннәре, бит алмалары өреп тутырган кебек кабарды. Шунда ул бар булган көчен җыеп Заһитның бутырасына кадалды. Заһитның куллары йомшарды, ләкин ачуы басылмады. Дошманның капчык рәвешенә кергән гәүдәсен әле шактый типкәләде. Аннан туры идарәгә юнәлде. Тимер сандыктан бер шише алып өстәлгә утыртты. Тутырып, 2 стаканга арак агызды да хисапчыга дәште. Әйдә, менә шушыны каплап куйыйк әле, диде. Иштеләр. Тагын яртышар стакан өстәделәр. Шуннан соң Заһит шалбар кесәсеннән колхозның мөһрен чыгарып өстәлгә куйды да: "Менә мөһер абзый, яңа хуҗагызга бирерсең. Мин уеннан чыгам. Бигайбә", диде. Заһит көч-хәл белән генә төн уртасында 5 бүкәнгә килеп егылды. Өсте лышма су. Итекләре бүртте, авырайды, үзенең җеп үзәрлек хәле дә калмаган иде. Ул пристань күпереннән сулга борылып, Тартыкырык буеннан үргә күтәрелде. Монда ширәм иде. Атлавы җиңелләште. Яна сулга кайрылды да 10-15 метрлап баруга бәләкәй капкага килеп төртелде. Бу йортка аның күп тапкырлар кергәне бар. Шуңа күрә капка тәләкәсенең китек буҗрасына кадәр хәтерендә калган. Аны аз гына читкә каерга кирәк. Шунда гына кадагыннан ычкына. Капкадан җиңел генә үтсә дә, үй ишеген ачучы булмады. Дөбердәтте, шакыды, типте, әмма файдасы тимәде. Башка фатир эзләп йөрергә аның теләге дә, рәте дә юк иде. Күтәрмә башына чумашудан гайре чарасы калмады. Хуҗабикә аны иртән шушы хәлендә күрде. Аптырап китте. Чөнки бу юмарт фронтовикны башка очратырмын дип башына да китерми иде ул. Заһитның колхоз рәисе булып эшләве турында хәбәр аңа да килеп ирешкән иде. Начальник башы белән көмешкәгә килеп йөрмәс инде дип уйлады Маруся. Заһитны исемлегеннән сызып ташлады. Үзгәргәнсең, егет, дип уйлап куйды хатын. Тавышалгансың, талкыганнар сине. Заһит шушы талымсыз караштан уянып китте. Кунак бар икән, күрмидә торабыз дип гаҗәпләнгән булды Маруся. Әйе, кунак бар, дип утырган җиреннән генә киерелеп алды Заһит. Хуҗабикә генә төне буе гүләй диде. Төнге сменада идем. Кирәгем булгач, сугылырга иде. Адресны беләсең ич. Истән дә чыккан. Иске дусларны онытырга ярамый. Онытсам килмәс идем. Маруся тиз генә өстәл әзерләде. Ширек белән өстәлгә көмешкә дә чыгарып куйды. Заһит борынын җыерып, шишәне читкә этеп куйды да хатынга акча сузды. Чын бәйрәм ясыйк әле. Чистасын алып кайт, диде. Мәҗлес 3-4 көн дәвам итте. Берсендә хәтта махмырга чыдый алмыйча, көмеш капкачлы кесә сәгатен пароходта ярты литр спиртка алыштырды Заһит. Бушка килгән хәзинә. Нәрсәгә жәлләп торырга дип юатты ул үзен. Габидулла картларда аның әле 2 чемодан әйберсе бар. Сәгатьләрдә булырга тиеш. Үзен үзе шулай юатырга тырышса да, күңеленең аракы агуы томалап бетермәгән кайсыдыр бер өлеше һаман хәленең мөшкел генә түгел, бик мөшкел икәнлеген тоя иде ул. Бу тузактан ничек тә котылырга кирәк аңа. Югыйсә кешелеген җуячак. Моның өчен иң беренче чиратта Маруся белән араны өзәргә кирәк. Көннәрдән бер көнне хатын эшкә киткәч, Заһит бу өйдән чыгып тайды. Фатир тапты, эш хәстәрен күрә башлады. Аңа әлбәттә кайдадыр ераккарак китергә, таныш-белешләр күзеннән бөтенләйгә югалып торырга кирәк иде. Моның өчен документларын юллап табасы бар.
Шуңа күрә вакытлыча Бишбүкәндә калырга туры килде. Ни әйтсәң дә Бишбүкән чит республика, Башкортстанга керә. Азмы күпме тын алырга мөмкинлек бар. Заһид эшкә җиңел урнашты. Ашлык саклау пунктына хуҗалык мөдире кирәк булган икән. Ике куллап алдылар. Үзе дә эшкә дәрт белән тотынды. Марусядан котылуына да, аракыдан арынып торуына да шат иде. Ләкин хәерченең кара сакаллы кая барса да үзеннән калмый икән. Бу шатлыклары озын гомерле булмады. Парткомга чакырып, партия хәлләре турында сораштылар да эштән кудылар. Партия уставын бозган, эшен ташлап качкан кешенең кемгә кирәге булсын? Шул ук көнне милицияга чакырып та кагаз килде. Чын мәгънәсендә борчуга төште Заһид. Раз милиция тотынган икән, бу инде уен түгел. Фатирында кала алмый, анысы хак. Тик кемгә барып бәрелергә? Марусяга сугылыр иде, ул аны рәнҗитте, якты чырай күрсәтмәү ихтимал, ә башка барыр урыны юк. Куркып, шикләнеп кенә ачты ул Марусяның ишеген. Әмма хатын мондый хыянәт тәүбәләргә күнеккән иде булса кирәк. Киреләнеп маташмады, ашатты, ишертте, кычагына кертте. Бер көнне төнен авылдан Заһидның әйберләрен алып килделәр. Күп тә үтми, таныш белешләре аша Маруся аны сал агызучылар ширкәтенә яздырды. Шулай итеп, Заһид Кара Идел якларына, Таштау, Кара Урман, кыргый җанварлар иленә килеп эләкте. Документ та сораучы булмады, монда тәртип кануннар бөтенләй башка иде. Урман кисүчеләрнең дә, сал агызучыларның да күбесе төрмәдә утырып чыккан адәмнәр. Арада Заһид шикелле качаклар да бар. Заһид баштагы мәлне тайга кануннарының кыргыйлыгына каршы да чыгып караган иде. Бер чак шулай кәрт уенын күзәтеп торды. Үзе кебегрәк яшь бер егетнең күрәләтә бөтен акчасын сыдырып алдылар. Алай гынамы, күн итекләренә кадәр салдырып алдылар мискеннең. Күзгә карап хәрәмләшә кәрт таратучы. Җай гына үзенә туз, унлык кебек отышка чыга торганнарын сала. Булгатканда да ничектер аларны бармак арасында калдырып колодага кертми. Хәрәкәтләре җитез, күз дә иярми. Шуңа күрә сизелми дә. Заһид исә ялганны ничектер абайлап алды. Маташтырасың абзый кеше, диде ул уенчыга. Хәзер үк егеткә акчаларын кире кайтарып бир, итегендә. Бу нинди җүләр баш дигәндәй, гаҗәпсенеп, барсы да Заһидкә текәлде. Кәрт хуҗасы тукмак борынлы, такыр башлы башкорт. Кулдашына кадалды. Әй һин, оторга уйнадыңмы, оттырыргамы, диде. Ни инде? Нәмәләмә, хагын һөйлә. Исәп оторга икән ишне. Менә күрдеңме, нәчәлник, дип башкорт Заһид ягына борылды. Җегеткә тылмаш кирәкме икән бит. Ә һин шидә сыймас җиргә таяк тыкмасыһың, иңгәнүдән дә курыкмыйһың икән. Бәхетең, фронтта очрашмадык, диде Заһид. Һез нимеш кызларын әвәләгәндә мин штрафнойда интектем. Башкортның кысык күзләренә кан йөгерде. Һәм ул бөтенләй көтмәгәндә Заһидның касыгына китереп типте. Тегесе киселгән агач кебек җиргә ауды. Башкортның соңгы сүзләрен ишетмәде дә. Ә ул бүген бу җегет минем бишәм буласак, диде. Шул кичне Заһидның башына капчык кигезеп, акырта-акырта кичләделәр. 30 көн буена газапладылар аны. Чиратлап әтмәлләделәр. Юласы шулай ди. Аңа берничек тә каршы килеп булмый. Бу мәсхәрәдән фәкать үлем генә коткара ала. Ә үләсе килми. Дөрес, бер айдан соң тынычлыкта калдырдылар. Ләкин әлеге шөгыльгә Заһид үзе күнегеп китте. Хәтта акчага, аракыга тәнен тәкъдим итә башлады. Арт юлыннан кан китеп, бу шөгыльгә дә ярамас булгач кына тынды. Дөньяда аның бердән-бер юанышы гына калды. Ул да булса аракы. Аракы аның өчен сөйгән яр да, эшкерсез дус да, якын киңәшче дә иде. Гашыйк зат йокысыннан сөйгәненең исемен әйтеп уянса, Заһидның теле аракы дип ачыла иде. Күңелендә фәкать бер генә уй: аракы юнәтү, аракы табу. Авызына аракы кермәгән көнне ул югалган, заяга үткән дип исәпли иде. Заһид инде сала агызмый. Көч-куәте аңа җитәрлек түгел аның хәзер. Сугышта майор булганында, партия әгъзасы икәнендә, кайчандыр колхоз рәисе вазифаларын башкаруын да белүче бетте. Элекке танышлары кайсы кая таралышты, күбесе янә төрмәгә эләкте. Ул каравылчы.
Сал агачларына күз кулак булып тора. Ашау-эчүе дә, яшәүе дә шунда. Җәен дә, кышын да. Баштагы мәлне Маруся бер-ике тапкыр килеп киткән иде. Әмма туктаусыз арак эчмүрдән хәлсезләнеп, үзе хатын-кызга әверелгән бу кешенең инде аңа да хаҗәте калмаган иде. Заһитның сугыштан алып кайткан мал-мөлкәте ярап куйган үзенә. Бер елга чыга кияүгә чыгып, биш бүкәннән үк күчеп киткән дип сөйләделәр. Заһит шул рәвешле урман кешесенә әверелде. Йөзен сакал-мыек басты, кулыннан тояк төшми. Аны мондагылар бабай дип кенә йөртәләр. Үзенең дә бу кушаматка исе китми, бик озак яшәгән кебек инде. Ихтимал, бабайдыр да. Язмышы белән килешкән иде инде Заһит. Зары да юк иде, тик соңгы вакытта гына төннәрен саташа, алмашына башлады. Элек кайсы ягы белән ятса, шул ягы белән торыр иде. Хәзер ярга ташланган балыктай 40-ка бетерелә. Нинди генә төшләр керми, имеш, аны адым сайын сагалап йөриләр, дөмөктөрергә телиләр. Бу арада төшенә кылган кебек аксыл чәчле немец ефрейторы кереп йөдәтә. Син мине атып үтердең дә, үзең рәхәтләнеп шнапс чимерәсең, дип тешләрен ыржайта. Инде үзеңә дә чират җитте. Җитте. Ефрейтор Заһитның тәүге корбаны иде. Ул чакта аңа 18 генә яшь иде әле. Чебешләр кебек аларны өерләре белән фронтка ут сызыгына куып керттеләр. Чирканчыкны шулай алсыннар дигәннәрдер инде. Ыгы-зыгы, кычкырыш, тавыш, гауга, взвод командиры лейтенант Тулымбай берсендә аны окоп эченә тибеп төшерде. Силәгә явыз, кайсы якка атасың, анда үзебезнекеләр ич, дип кычкырды. Заһитның җаны булай да уч төбендә иде. Яшь баладай елап ук җибәрде. Тулымбай аңа фляшкасын сузды. 1-2 йотым ич, диде. Аракы Заһитны бераз тынычландырып җибәрде. Хәзер атакага күтәреләбез, диде командир. Минем арттан калма. Шулай диде дә, пистолетын силти-силти бар тавышына кычкырды. За родину! За Сталина! Смерть фашистким гадам! Ура! Ура! Солдатлар бер атна буе ач тоткан күселәр кебек алга ябырылдылар. Заһит кеше ни кыланса, шуны кыланды. Йөгерде дә, шуышты да, урасын да кычкырды. Ләкин бер мәртәбәдә аның мылтыгыннан ядрә очмады. Башкалар дук килеп ата, шарт та шырт, ә ул ничек кенә каты итеп тәтегә басмасын, затвор һич урыныннан кузгалмый. Һөҗүм төгәлләнгәч кенә бу коточкыч хәлнең серен ачыклады. Баксаң, саклагычын бурып куйырга оныткан икән. Әле ярый сизенмәделәр. Кеше көлкесенә кала иде мәгәр. Бу юлы Тулымбай риза калды. Чөнки бер немец ефрейторын әсир итеп талганнар иде. Аксыл чәчле, озынча йөзле, зәңгәр күзле яшь кенә бер егет иде ул. Күзлекле. Киемнәре өр-яңа. Күрәсең, фронтка Заһитлар кебек күптән түгел генә килеп төшкән иде. Әсирне шундук чишендереп, өстенә сәләмә совет шинеле элделәр. Карачкыга охшап калды Фриц. Ефрейторны штабка илтеп тапшыр, күрсеннәр, взвод невеники вяжет. Караны, качырсаң, маңгаеңа пуля гына җибәр. Әйләнеп кайтасы булма, дип кисәтте лейтенант Заһитны. Штаб ерак түгел, әмма барыр җире җайсыз, агачлык, чыкыр-чакыр. Заһит бик игътибарлы булырга тырышты. Мылтыгының саклау өчен алдан ук күчереп куеп, патронны ясына кертте. Ул бу була калса, тәтесенә генә басасы. Авызың бер пешкәч, шулай өреп кабасын икән аны. Көн инде кичкә авышкан, тиздән җир йөзенә эңгер-меңгер пәрдәсе эленәчәк. Ашыгырга кирәк. Эшне якты күздә төгәлләү хәерлерәк. Ул барган төшкә мылтык көпшәсен әсирнең калак сөягенә тигезеп ала. Янәсе, син мушкада фашист. Җә, кызурак атла, ташбака түгелсеңдер, ипи шүрлегеңә менеп төшергә дә күп сорамам. Бу сүзләрен ул куркуын басу өчен әйтте. Әсир ниндидер усал план кырадыр, менә бәйләнгән куллары шишелеп китәр дә аңа ташланыр кебек тоела иде. Заһит мылтыгын кысыбрак тотты. Тирән итеп сулыш алды, гүя бар көчен, бар куәтен бер йомгакка тини. Ләкин күкрәгендәге тынын чыгарып бетерергә өлгермәде, әсир кисәк кенә сукмактан читкә тайпылды. Башта Фриз җиргә чүмәшеп төште, аннан соң шартлау тавышы ишетелде. Ул курка-курка гына әсирнең йөзенә күз төшерде. Йөзе тыныч күренә иде. Күзләрендә ниндидер курку катыш гаҗәпләнү туңып калган.
Лейтенантка ни дип җавап бирермен? Исән-сау килеш штабка илтеп тапшырырга кушкан иде иш. Заһитның башына килгән беренче уй шушы иде. Икенче мизгелдә колак төбендә әтисенең сүзләре ишетелгәндәй булды. Җан иясенә кул күтәрү олы гынаһ улым. Аллаһы Тәгалә аларның һәрберсенә үз вазифасын юллаган. Аны бозарга ярамый, дип кисәткән иде ул аны. Нәрсә өчен дисең әле? Карга балалары өчен. Күрше малае Хайбушка ияреп, ындыр артындагы тирәклектәге карга ояларын туздырган иде. Бәпкәләргә тияләр, тынгы бирмиләр янәсе. Соңыннан Заһит олы авызлы карга балаларын ашатып ичертеп йөргән иде. Бу карга баласы гына түгел сиңа, кеше үтерде ләбаса. Әгәр әтисе күзәтеп торган булса, ни әйтер иде икән? Хупламас иде. Ләкин фашистны кешегә санап буламы? Аннан китереп ул солдат. Заһит күңелендә укмашкан шомны, икеләнүләрне басардай дәлилләр табылуына куанып куйды. Фриц үзе гаепле дип акланды. Качарга җыенганда аттым ич мин аңа. Әллә ул мине кызганып торыр идеме? Ничек кенә акланмасын, ничек кенә күңелен юатмасын, Заһит тынычлык таба алмады. Чөнки әле аның йөрәге катмаган, әле кан эчендә йөзмәгән, кешенең гомерен кисү гадәти шөгыленә әйләнмәгән иде. Булар аңа соңыннан киләчәк. Алай гынамы? Кеше үтерү аңа горурлык, шатлык, ички канәгатьләнү алып киләчәк. Әйе, булары әле алда. Хәзерге минутта аны бөтенләй башка нәрсә борчый. Ефрейтор һич тә качарга теләмәгән ич, сукмакка аркылы яткан кәснегенә әйләнеп үтмәкче булган. Толымбайга исәп-хисап тотырга туры килмәде. Немецлар атаканың үчен кайтардылар. Ярты сәгать буе тупка тоттылар. Блиндажның урыны да калмаган диделәр. Заһит бер тында стаканын бушатты. Кан тамырлары киңәеп, фикерләве җиңеләеп китте. Ни пичагыма шул Фриц турында баш ватып изаланамсың әле, дип стаканына исерткеч өстәде. Ул дөмектергән фашистлар, ул кылган гамәлләр янәшәсендә бу вакыйга чүпкенә лә баса. Һәр вакыт разведкада булды, разведка иң җаваплылардан гына түгел, иң куркынычы, иң фаҗигалесе дә санала. Чөнки нәкъ менә армия разведкасы башкаларга юл арчый, юнәлеш бирә. Аның кул астындагы егетләр Минскидан алып Берлинга кадәр сибелеп калды. Солдатлары 3-4 мәртәбә яңарды. Тик ни сәбәпледер үзенә җил яңгыр тимәде. Югыйсә качып пысып йөрмәде. Геройга тармады анысы хак, әмма дә күкрәк тулы орден медальләр белән сугыштан кайтты. Якын тирәдә аңа тиңнәр юк иде. Яу кырында яралану, һәлак булу сугышчы өчен гадәти күренеш. Фаҗиганың турдан-туры сугыш белән бәйләнмәгәннәре дә җитәрлек булды. Шикне үтеп кергәч башланды алары. Һай, ул йөгәнсез көннәр. Таякның авыр башы әлеге дә баягы хатын-кызлар җилкәсенә төште. Кайда туры килде, шунда йыктылар аларны. Көпә-көндез чиратлашып талкыдылар ыспай гәүдәле немец кызларын. Бу эт туйларында Заһит катнашмады. Офицер кешегә анысы рөхсәт ителми иде. Әмма фатирга төшкәч, күзенә туры килгәнен читкә җибәрмәде. Берәү әнә ничә еллар инде йөрәген тырный. Бу хакта аның һич кемгә сөйләгәне юк. Сөйләмәс дә. Чөнки ул Заһитныкы гына. Аңа башка кешенең бурын тыгырга хакы юк. Бер вакыт шулай кичкенәрәк бер урманда бүленеп калган СС отрядын тармар иткәннән соң Заһитның ротасына 2 тәүлек ял бирделәр. Ял да бирерлек иде шул. Немецлар үтә бер салкын канлылык белән үҗәтләнә сугыштылар. Патроннары бетте, ләкин анда да бирелмәделәр. Барысы бергә аягүрә бастылар да атакага күтәрелделәр. Язмышлары инде хәл ителгән, әсирлеккә генә төшәсе, бәлки исән калырлар иде. Юк. Соңгы сулышларына кадәр солдат антына тугырлыклы икәнлекләрен исбатладылар. Әсирлектән үлемне өстенрәк күрделәр. Кырдылар да, кырылдылар да. Ялга урман читендәге хәлле генә бер хуторда тукталдылар. Йорты зур иде фермерның. Таштан салынган 2 катлы йорт. Чәчәкләргә күмелеп утыра. Барысы да тәртиптә, йорт җирдә, мал туары да, ихата курасы да. Гитлер үз халкына яшәргә ирек биргән. Җиңелгәндә дә ул аларның мал-мөлкәтенә тимәгән, кыерсытмаган. Утарның хуҗасы озын буйлы, төз гәүдәле 60 яшьләрендәге кеше иде. Аз-маз русча да сукалый. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан, Русиядә әсирлектә булган. Бу хакта ул үзе түгел, кызы Марта сөйләде.
Анысы телгә әтисенә караганда остарак, институтта өйрәнгән. Яшерми, безне ди Бөек Германияның рус провинцияләрендә яшәү өчен әзерләделәр ди. Күренәки, җиңелү аларның уена да кереп карамаган. Гадәттә, Заһид җиңүче сыйфатында сәгате минутында кызны кочагына кертә иде. Ул аларның кычкыруларына да, шәбәләнүләренә дә игътибар итми. Хатын-кыз карышырга тиеш, тәме, ләззәте шунда аның дип өйрәттеләр аны. Ул бу гыйлемгә кырыс фронт шартларында иреште. Ә башка зыялы ысулларның монда зарурлыгы юк иде. Мартага карата ул моны эшли алмады. Шибәрлегеме, пәклеге, ачыклыгымы, ниндидер бер тылсымлы көч аңа элеккечә элеп алып, силкеп салырга ирек бирмәде. Киресенчә, кызның күзенә генә карап торды. Булай эшләсәм дөресме, тегеләй әйтсәм килешеп бетәрме? Үзе бер шибәр иде Марта. Ефәктә йомшак аксыл чәчләрен җилкәсенә таратып салган, күзләре зур, зәңгәр. Билен ичкә, шуңа күрәме гармун итәкле күлмәге аны чыртып кына йөртә кебек иде. Нәкъ тәти курчак. Гүя витринага күрсәтергә генә куйганнар. Рәхәтләнеп күзәт, әмма тотып карарга ярамый. Тупас солдат кулыннан Мартаны менә шушы илаһилыгы саклый иде булса кирәк. Югыйсә ул үзе кыенсынып та, ялып та тормый, бикләнеп та ятмый. Һәммә кешегә сүзен таба, көлдереп китә. Килеп урнашуга командирның хәлен белеп чыкты. Заһид аны күрүгә барысында хәтта үзенең җиңүче ил командиры икәнлеген дә онытты. Гади бер егет иде ул хәзер. Кызның күз очлары белән генә көлемсерәп, тып-тып басып йөрүе аның күңелен җилкендерә, ымсындыра, шул ук вакытта ниндидер бер ләззәтле кысата тота иде. Марта көне буе аның күз алдыннан китмәде. Көн исә шактый киеренке булып чыкты. Ялга туктау димәсен. Хәер, солдат өчен сугыш зилзиләсе котырган урыннан читкәрәк чыгу үзе бер зур бәхет инде ул. Көндезге 12ләр тирәсендә яңа кешеләр кабул иттеләр. Яртысы госпитальдән чыккан, азау ярган сугышчылар иде. Бусы сөендерде, чөнки моңа кадәр дары исе иснәмәгән яшь җилкенчәк белән иза чиктеләр. Күрәсең, хәзер яшьләрне фронтка якын җибәрмиләр. Дөрес эшлиләрдер мөгаен. Сугыш инде төгәлләнеп килә. Коралларны барладылар, бөтен кирәк-яракны хәстәрләп куйдылар. Җыеп кына әйткәндә, рота янә урышка әзер иде. Инде чыннан да ял итәргә була. Заһид старшинаны чакыртып, тиешле күрсәтмәләрен бирде, хәмерне дә, тәм-томны да кызганмаска кушты. Рәхәтләнеп ирек ачсыннар, диде ул. Сак кына ышанычлы булсын. Утырга чебен дә өчеп кирергә тиеш түгел. Офицерларны хуҗа кичкә ашка чакырган иде. Өстәлнең чисталыгына, андагы пичак һәм чәнечкеләрнең эреле-ваклы тәлинкәләренең күплегенә шак катты Заһид. Хуҗаларга карап җайлаштылар. Марта да ярдәмгә килде. Савытларына ашамлыклар салды, кирәкле кашык-кошыкларны да җайлап кына яннарына шудырды. Ләкин ачылып китә алмадылар. Уймак кебек кичкенә генә рюмкадан ичкән аракы кеше телгә дә йокмый иде. Ярый әле урын басары төшеп калганнардан түгел, шәһәр егете, шомарган таш. Хуҗа әфәнде, дип аягүрә басты бу. Фашизмны җиңү хөрмәтенә рус кануннары буенча тост тәкъдим итәргә рөхсәт итегез. О, хорошо, дип хуҗа өстәлгә стаканнар куйды. Урынбасар кесәсеннән фляга чыгарып, стаканнарга аракы тутырды. Җиңү өчен, диде ул зур күтәренкелек белән. Россиягә кул күтәрергә җөрьәт иткән ил бер вакытта да мантымаячак. Ура! Офицерлар стаканнарын баскан килеш каплап куйдылар. Хуҗа да каршы килергә батырчылык итмәде. Күңел ачу шуннан соң гына үз тәртәсенә керде. Җырладылар да, бийделәр дә, Заһид та батырайды, Мартаның кулларына үрелде. Кыз елмайды, ләкин үзенә кагылдырмады. Хуҗа йомшарды. Хатыны белән кызы аны бүлмәсенә кертеп яткырдылар. Инде таралырга да вакыт иде. Мартаны ычкындыра күрмә, дип пышылдады урынбасар. Заһид аракыдан битәр Мартаның якынлыгыннан, Мартаның исеннән исерде. Бу исерү тәннең, җанның назга ашкынуы иде. Аның ахыры ничек битәр, моны Заһид үзе дә белми. Марта әнә өстәлне җыештырып бетерә инде. Заһидка да булай озаклап утыру килешмидер шәт. Сылтавы бар-барын, патефон тыңлау, ләкин аның да шиге булырга тиештер. Ул урыныннан торды, Марта янә күз очлары белән генә көлемсерәп, йөрәген чиметтерде.
Инде нишлибез дигәндәй, Заһид уфылдап куйды. Кыз мәсьәләне үзе өчен күптәннән хәл итеп куйган иде булса кирәк. Гер офицер, диде ул җитди генә. Бүлмәгезгә узыгыз. Мин сезгә хәзер чиста урын җир әйберләре китерәм. Алдан вакыт булмады, гафу итегез. Заһид кызның сүзләрен ничек юрарга да белмәде. Алманнарга хас төгәллек, зыялылыкмы бу, әллә кавышу хәйләсеме? Марта озак көттермәде. Җил кебек очып, бүлмәгә килеп тә керде. Кочагында чыннан да ап-ак төргәкләр. Ул төргәкләрнең берсе ничектер идәнгә төшеп китте. Заһид та, Марта да бергә чүгәләделәр. Һәм шул ук мизгелдә иреннәре иренгә ябышты. Гәүдәләре бернинди көчтә суырып ала алмаслык хәлдә бер-берсенә беректе. Кызның назы, егетнең куәте бер бөтен йомгакка әверелде. Заһид төшкә кадәр урыныннан тормады. Марта гына керә-чыга йөрде. Ашатты, ишертте, сыйлады. Мондый кадер-хөрмәтне аның бер вакытта да күргәне юк иде әле. Ләкин сугыш дәвам итә. Иртәгә алар хәрби колоннада үз урыннарын алырга тиеш. Бу хакта әле ул Мартага әйтмәде. Әмма әйтәчәк. Чөнки ул аның кулын сораячак. Шулай хәл итте. Жуковка кадәр барып җитәчәк, әмма Мартага өйләнергә рөхсәт алачак. Егет сүзе бер булыр, тамчы да чигенмәячәк ул аннан. Кичкә таба урынбасарын чакырды. Тегесе бераз салмыш иде. Командир, тәти кызны безгә дә татып карарга бирерсең бит, диде ул. Марта турында тагын берәр начар сүз әйтсәң, буып ташлыйм, диде Заһид. Татарин ненормальный, дип уйлады урынбасар. Әмма иштәгесен чыгармады. Әйттем исә кайттым, командир. Элек шулай иде ич, диде үзе. Исеңә генә төшерүем. Марта башка чут. Без өйләнешәбез. Бут чабып көлде урынбасар. Наз, сөешү, яратышу икенче төнне дә дәвам итте. Кызның үпмәгән урынын калдырмады Заһид, ә Марта исә аннан да кыюрак, аннан да тәвәккәлрәк иде. Аерылыша алмыйча җәфаландылар. Марта, миңа китергә вакыт дип инде генә кузгалып китүгә, Заһид яңадан күтәреп аны урынга сала. Иртән Заһид ниндидер җан өзгеч тавышка уянып китте. Бу Марта тавышы иде. Ул киенеп тә тормастан йөгерә-йөгерә ишек алдына төште. Нәкъ шул вакытта сарай ишеннән Марта атылып чыкты. Чәче башы тузган, күлмәкләре умырлып төшкән, үзе яшь баладай шыңшый. Аның артыннан урынбасар күренде. Заһид нишләргә, ничара күрергә белмичә, каккан багана кебек баскан урынында катып калды. Карчыгада ишеп барып, урынбасарын үзгәләп ташлар иде, аяклары атламый. Мартын юатасы, сөю сүзләре әйтеп күңелен күтәрәсе иде. Тел күәсе качкан. Шунда кинәт иртәнге һаваны ярып мылтыктан аттылар. Заһид шул якка борылды, ә анда баскыч төбендә хуҗа. Кулында мылтык, көпшәсеннән төтен чыгып тора. Мартаның җансыз гәүдәсен ул шуннан соң гына байлады. Һәм үз-үзен белештермичә кемнеңдер автоматын йолкып алды да магазиндагы 50ләп патронны бер юлы диярлек хуҗа тарафына атты. Заһидның кулларын кайрып машинага салдылар. Аңына килгәндә рота маршта иде инде. Кемдер аңа шундук бер шешә аракы тоттырды. Ул аны тын да алмыйча авызыннан эчеп тә бетерде. Җиңү шаукымы бу хәвефле вакыйганың үзенең бетмәс-төкәнмәс мәҗлесләре, ир-яңа туташлары, үзлексез уралары белән басып китте. Дөрес, баштагы мәлне җаны өзгәләнде Заһидның. Үзен кая куярга белмәгән минутлары күп булды. Урынбасарын эзләп табып, аны шул ук көнне икенче чәскә күчерделәр, үчен дә алмакчы иде. Ирек кенә бирмәделәр. Аның уй-хисләрен берәү дә аңларга теләмәде. Җүләр дип көләләр генә иде. Өстәвенә замполит чакыртып, әйбәтләп кенә боргычлады. Тора-бара Заһид суынды. Ул инде зәңгәр күзле чибәр немец кызын күңеленнән чыгарып ташладым дип уйлый иде. Ләкин шулай тоелган гына икән. Шулай дип үзен шандырырга гына тырышкан икән. Заһидның йөрәк түрендә Мартаның беркемдә ала алмастай үз урыны булган. Хәер, ул аны үзе дә белә иде. Хәтеренә төшерергә генә базмый иде. Гөлйөземне дә ул Мартаны күз алдында тотып, аның образы аша үз иткән иде. Озын ак муен, калын иреннәр, төс, зифа буй. Әйе,
Ниндидер чалымнары охшаш иде аларның, ләкин Гөлйөзем Мартаның шәүләсе генә иде. Шуңа күрә ул аның йөрәгенә үтеп тә керә алмады. Марта үзе белән аның җанын да, рухын да гүргә алып киткән. Чөнки ул аны да, мәхәббәтен дә саклый алмады. Бик нык рәнҗигән ул Заһидка. Ихтимал, Мартаның каргышы аны шулай бәхетсез иткәндер дә. Әйе, каргышы. Һәм шул каргыш Гөлйөземне дә кара гүргә кертте. Нәфрәткә әйләнгән мәхәббәт иде бу. Заһид үткәннәр белән генә яши. Тормышка да һич нинди дәгъвасы юк. Инде күптәннән аның ихтияҗы бер кырлы стакан аракыга сыеп бетә. Бер стакан аракы. Башка бер ни дә кирәкми. Кайчандыр күңелне җилкеткән максатлар, омтылышлар беренче сикәлтәдә үк төшеп кыелдылар. Бүген менә әллә нәрсә булды аңа. Кыргаксыган күңеленә ниндидер дым типкәнен тойды. Атакага күтәрелгәндә яисә берәр җитди хәрби бурычны үтәгәндә генә кичерә иде ул мондый хисне. Ни хикмәттер, аның шушы халәте башкаларга да күчә иде. Бер көндә училищеда укып карамаган килеш майор дәрәҗәсенә шул бәрабәргә ирешкән иде. Ә сугыш беткәч, белемле кешеләр кирәк булды. Заһидны бик теләсә дә армиядә калдырмадылар. Солдат йөрәгенең талпынуы әлеге дә баягы сугышка бәйләнгән иде. Кичә шулай сал агызучыларның яңа төркеме килеп төште. Сөн буеннан икән. Якташлар диярлек. Башлыклары фронтовик. Нык таза егет күренә. Авызыгына җимерек, осколка эләккән ди. Ашык-кушык кына ямап куйганнар. Үзе ут борчасы кебек, бер алдыңа, бер артыңа төшә. Заһид та сизеп тора, егет агачны язылганнан күбрәк алырга чамалый. Мастер гадәттә мондый төшемгә аны якында җибәрми, катнаштырмый да. Бәхетенә теге сырхаулап киткән икән. Заһидның бүресе улады. Картлаш, тамагыңны чылатып алмыйсыңмы? Дип фронтовик аның янына килеп утырды. Салдылар. Тәмәкесе дә каты иде тегенең. Гәҗит кәгазе белән генә төрә. Юка, уңайлы кәгазь. Тәмәке дә бөтен бер гәҗиттә тоттырды салчы. Башка күчтәнешләрдә эләкте. Аның инде хәтсездән гәҗит укыганы юк иде. Кызыксынып киттек. Күр дип дулкынланды ул. Тагын сугыш бара икән ич. Кореяда. Берлинны алуга 7 елда үтмәде әле. Совет хөкүмәте Америкага чираттагы нотасын җибәргән. Әгәр дигән АКШ якын көннәрдә чит ил мәнфәгатьләренә тыкшынудан баш тартмаса, СССР тиешле чарасын күрәчәк диелгән. Менә шушы хәбәр чындырып җибәргән иде аны. Иртәгә үк военкоматка барам, үз иркем белән Кореяга китәм, файдам тияр дигән карарга килде ул. Солдат сифатында барырга да риза алсыннар гына. Иртәгәге көнгә кыз куенына керәсе егет кебек әзерләнде Заһид. Күлмәк штаннарын юу белде, шактый таушалган итекләрен табып юды, чистартты, табанына кадаклар какты. Сакал-мыегында кырып ташлады, ашкынулы өметләр белән йокларга ятты. Йокысы гадәттәгечә тынгысыз иде. Бастырылды да, саташты да, күз алдында әле Марта, әле Гөлйөзем пәйда булды. Имеш алар Марта белән җитәкләшеп, бик матур бер болында йөриләр. Көн искиткеч әйбәт, күктә кояш балкый. Әрәмә араларында кушлар сайраша. Марта да шушы якты көн шикелле гүзәл, чибәр. Мин сине яратам, диде Заһид. Һәр вакыт яраттым, үлгәч тә яраттым. Кыз үпкәләп башын чайкады. Шул арада күкне кара булыт каплап алды. Марта, Марта, мин куркам, син кайда дип кычкырды Заһид. Бу булыт түгел Заһид абый, минем каргышым шулай караңгы. Монысы Гөлйөзем тавышы иде. Гөлйөзем, син юк ичинде, син суга ташландың. Мин бар. Яна яктырып китте. Марта белән Гөлйөзем аны җитәкләп каядыр алып киттеләр. Анда чатыр-чатыр килеп ут яна. Ниндидер бәндәләр йөрәк өзгеч тавыш белән кычкырышалар. Безнең янга килгәч, син дә шулар кебек кисәү булачаксың, диде Гөлйөзем. Юк дип каршы төште Марта. Заһид минеке, мин аны бер кемгә дә бирмим. Каргышлы бәндә ул, янарга тиеш ул, дип кычкырды Гөлйөзем. Шул ук мизгелдә Заһидны сыңар күзле, олы мөгезле җеннәр уратып алды. Кулларында сөңге, булар мине тамукка салмакчы ич дип ачынды ул. Буҗра кысылганнан кысыла барды. Әнә инде аның борынына җеннәрнең сасы исе дә килеп бәрелде.
Заһид Мартаны чакырырга теләде, ләкин аның янында җиннәрдән гайре беркем дә юк иде. Дип ыңгырашты ул. Коткарыгыз! Заһид уянып китте. Бөтен тәне шыбыр су иде. Башы чатный, авыз эченә әйтерсең лә үләксә тутырганнар. Үзе дәрдер калтырана. Мондый хәлдән соң аракы гына коткара ала, шишәсе буш иде. Хәер, ул һәр вакыт баш төзәтергә калдырам дип үз-үзенә сүз бирә. Әмма авызына бер ләксә туктый алмый, тамчысына кадәр ялап бетерә. Теге фронтовикны кысырга кирәк дип уйлады ул. Бер-ике бүрәнә тамызмый булмас. Шул өмет белән тиз-тиз генә киенде дә урамга чыкты. Анда күрше егете басып тора иде. Бабай, сакал-мыегыңны кыргансың, кәләш алып кайтабызмы әллә дип көлде ул. Аннан соң гаҗәпләнеп өстәде. Бабай, син бабай түгел икәнсең ич. Заһид дәшмәде. Махмыры кичле иде. Кореяда онытылган иде инде.